Мөхәммәд Мәхдиев. Без 41-нче ел балалары. Укый Эмиль Талипов. Менә дигән майор. Коридорга чабата тузаны аркылы көлтә-көлтә булып кояш нурлары сузылган иде. Менә дөньяның рәхәте кайда икән. Әле кичә генә без колхоз пасуларында көлтә-көлтә бәрәңге ташы идек. Үгезне туарып тәртә арасыннан этеп чыгарганга әле тәүлек тә тулмаган. Тырнак төпләрендәге дегет, оек баштагы арпа кылчыклары, бирчәйгән уч төпләре кичәге тормышның истәлеге әнә шулар. Миләр катып калган, аларны кыймылдатмаганга 3-4 ай. Миләрдә 2-3 кенә тирән сыр бар. Аның берсе сугыш, кан кыйгыч сугыш турында. Фронтка икмәк кирәк. Без, атасыз калган тәртипсез малайлар, әнә шул икмәкне кырдан җыеп загот зернога озатырга тиешбез. Без инде һәр җәйне шулай эшлибез. Мидә икенче сыр ашау турында. Кайда, кайчан гына авызга кабарлык нәрсә булса, без аны кабарга, йотарга тиешбез. Ә йотарлык әйбер һәр җирдә бар. Көлтә ягында утырып кайтасың, бодай башуы башыйсың. Урман буенда күшә, су буенда кыр суганы җир җиләге чорый. Амбар тирәсеннән узганда кесәгә борчак тутырып китәсең. Алабута, кычыткан, чөгендер, яшь бәрәңге яфрагы булары ашка китә. Табигать бай. Үз баласын ул ничек тә саклый. Мидә 3нче сыр. 3нчесе юк. Кичә юк иде. Бүген 1 октябрь. Без аркага капчыкларыбызны асып, кемнеңдер теләге буенча укырга килдек. Үгезләрдән, дегет, камыл исеннән, күксел урманнардан, зәңгәр төтенле, көйгән бәрәңге исе килеп торган басулардан безне кем айырды? Ник айырдылар? Моны беребез дә белми иде. Җәй буе борчак, яңа бәрәңге, әвендә киптерелгән, төтен тәме сиңгән яңа арыш умачы ашап, капчык күтәреп тән ныгып беткән. Бүген әнә шул көчне кая куярга белгән юк. Кичә кичен генә мунча кергәнне сылтау итеп, бүген битен дә юмаган 15-16 яшьлек малайлар училище коридорында колхоз тузанын кагалар. Менә коридорның бу почмагында түбән кенәр малайлары. Барысы да чиста ыштырдан, яңа чабатадан. Менә зәңгәр сырма кигән кара дуган малайлары. Һәммәсе кишер ашый. Мөрәле малайлары кесәләрен әйләндереп бер төрлек тәмәке эзлиләр. Шул арада ду килеп бергәләшеп алалар. Чабыш атлары кебек барсында борын тишекләр киңәйгән. Беренче кыңгырау чылтыраса да, класска керергә уйлап та караган кеше юк. Кинәт өлкән курс малайларынан берәү «Завуч» дигән бер генә сүз кычкырды да, класска кереп юк булды. Аның артыннан коридорның яртысы бушап калды. Коридор буйлап электр тогы узгандай булды. Һәм без туңмиләребезне кыймылдатып өлгергәнче, тузан болыты эченнән ялтыравыклы күзлек пиялалары күренде. Миләр кыймылдады. Әһә, шул 2 пияла завуч икән дип уйлап алдык. 2 пияла безне гипнозлаганда итте. Аяклар класска өстерәделәр. Котышкыч тынлык урнашты. Мин класска күз төшердем. Бүреген салырга акылы җиткән мөрәлле малайларының чәч төпләренә хәтле кызарган башларыннан пар күтәрелә. Нәкъ шул секундта ишек ачылып, аннан 2 түгәрәк пияла күренде. Миләр кызу-кызу эшләделәр. Нигә алай? Нәрсә безнең кеше күргәнебез юкмы әллә? Безме? Без бит фронтка икмәк үстергән малайлар. Шапки снять! Тәрәзә пыялалары зыңгылдап китте. Кемнеңдер парта астындагы сөт салган чирек литрлы шешәсе идәнгә тәгәрәде. Завуч рус теле укытучысы икән. Тынлык урнашты. Тәрәзәдән ерактагы сары басу күренә. Аның күк белән тоташкан урынында тук кибәннәр өем-өем булып утыралар. Биектә-биектә тилгәнме, ниндидер кош тирбәлә. Күк йөзе зәп-зәңгәр. Көлтә йөге өстендә үгез көенә баруы нинди рәхәт иде. Ә монда кыймылдарга да шикләнеп утырасың.
Күзлекле кеше кесәсеннән саплы зур тарак алып, озын чәчләрен рәтләде, аннары күзлеген салып, аны аппак кулъяулык белән озаклап сөртте. Күзлеген салгач бу кеше бөтенләй хәтәр булып тоелды. Гөл йөгән белән күреп ияләнгән ат янына йөгәнен салгач барырга куркасың. Ул әллә нинди талый торган ат күк тоела. Мин сезгә рус теле укытырмын, ребятки, дип күзлекле сүз башлады. Мин бүгенгә сезнең белән татарча сөйләшәм, ләкин без акрынлап дәрестә русча сөйләшүгә күчәрбез. Хей, безнең өчен бу яңалык түгел. Без моны инде 5нче класстан бирле ишетеп киләбез. Барыбер бер нәрсә дә чыкмаячак. Бик әллә кем булып кылансаң, үзеңне сугышка да алып куярлар әле. Гәүдәң бик төз, тавышың таза күренә, менә дигән бер майор чыгар үзеңнән. Миңа 60 яшь, дип дәвам итте күзлекле калын көр тавыш белән, классның нәрсә уйлаганын сизгәндәй. Минем сезне культуралы, белемле кешеләр итеп күрәсем килә. Укып бетергәнче миндә рус теле өйрәнсәгез, үкенмәссез. Мин үзем Мәскәү татары. Поездларда йөргәндә сезнең як халкының рус сүзләрен сытып сөйләшүенә минем йөрәгем әрни. Браш, баринье белән чәй ичә, дип сөйләгәннәрен ишеткәндә, мин бөгелеп төшәм, ялумнан кая керергә белмим. Беренче дәресне без шуңа күрә бик җиңел бер эштән башларбыз. Сез миңа 2 баганага 5 сүз языгыз. Беренче баганага Б авазына, икенче баганага В авазына башланган сүзләр булсын. Мин шул сүзләрдән чыгып, кемнең кем икәнен үзем чамалармын. Борыннар тартылды, каләмнәр кыштырдый башлады. Җиңел генә дигән эш шактый авыр булып чыкты. Парта араларыннан кайнар дулкын күтәрелгәндәй булды. Кемнеңдер каләме сынды, берәүнең карасы түгелеп кемнеңдер чалбарын буяды, кайсыдыр язуын бозды. Зур газаплар белән унар сүз язылып бетте. Күзлекле парта арасында йөри башлады. Ул һәр кешенең дәфтәрен алып күз йөртеп чыга. Һәр дәфтәрнең үзенә аерым чырае. Бер төрле дәфтәрләрне алгач, дип тиз генә карап ала да, кайсы мәктәптән, укытучың кем иде дип сорый. Кайбер дәфтәрне почмагыннан чиметеп, җирәнеп кенә кулына ала, авызы кыйшаеп китә, йөзе сытыла. Үзе бер сүз дә дәшми. Теге малай да моның чытык йөзен күреп, кып-кызыл булып утыра, башын аска ие. Фамилия! Тәрәзә пыяласы тагын зыңгылдап китте. Тез башлары ямаулы, күксел шалбар кигән мөрәле малае үлем җәзасы алган кешедәй башын түбән иде. Партаны шыгырдатып басты. 10 минут элек кенә бу малай коридорда бөтенебезне чалып егып, изеп йөргән иде. Зарифуллин, диде ул иягән бишмәт якасына яшереп. Күзлекле исә башкача бер сорау да бирмәде. Ул Зарифуллинның пычранган дәфтәрен парт өстенә төшереп җибәрде. Аннары кесәсеннән 4кә бүкләнгән аппак кулъяулык алды да бармак очларын сөртте. Моны ул шулкадәр чын итеп эшләде. Бу вакытта бөтен классның күзе шунда гына булды. Әйтерсең, Зарифуллинның дәфтәр битендә микроблар өелеп яталар икән. Әйтерсең, ул микроблар күзлекленең кулына да үрмәлиләр икән. Бу микроблар керсә, кешене чирләтәчәк икән. Мәскәү татары шулай итеп бу дәрестә безне җиңде. Ормады, сукмады, хәтта бер генә тапкыр ачулы сүз дә әйтмәде. Шулай да җиңде. Без авыл мәктәбендә иркенлектән тулысынча файдаланган идек. Ир укытучылары юк, хатын-кызлар гына. Укытучылар да безнең кебек үк ачлар, утыннары юк. Бәлки безне дә сугышка алырлар әле дип җибәрергә дә күп сорамый идек. Шунлыктан күбебез тәмәке тарта, теләгән дәресенә керә, теләмәгәненнән кайтып китә иде. Әнә шундый иркенлектән соң Мәскәү татарының безнең өстән ниндидер власть урнаштыруына әлбәттә риза булмадык. Тәнәфескә чыккач, әле тел шымартып маташтык. Хей, исегез киткән икән. Мондыйларны гына бөккән бар инде. Ә бездә моннан да усал иде. Химиядан укытты берәү. Рогаткадан шалт тегенең күзлегенә бер малай. Шуннан соң майлагандай булды. Ә безнең авылда малайлар шаулаштылар, ләкин барысы да моның былай гына. Бүрәнә аша бүре куу гына икәнен беләләр иде. Моны Зарифуллин да бик яхшы аңлаган. Һәм ул сүзгә катышмыйча гына офыктагы кибәннәргә таба карап, тәрәзә янында тора иде.
сары канның кан әйләнеше. Аркаша Пермяков рус малае. Аның ширкә кушкан исеме Аркадий булгандыр инде. Ләкин туганнан бирле татар авылында яшәгәнлектән, ул Аркашага әйләнгән дә беткән. Хәер, башка яктан ул нәкъ безнең кебек русча бер авыз сүз белми, чөнки әти-әнисе дә гомер буе татар авылында яшәгәнлектән, гел татарча гына сөйләшә. Киеме дә татарча. Өстендә брезент тышлы бишмәт, аягында кызыл буяулары чыккан олтанлы манган итек. Бүтән булган аермасы фамилиясендә һәм су куйганда гына күренә. Аның әтисе авылда ветеринар булып эшли. Халыкта ветеринар дигән сүз юк, ат врачы дигән сүз генә бар. Акса биргән кәҗәңне даваласа да, бозаулый алмый яткан сыерны бозаулатса да, Пермяковның исеме гел ат врачы булып калды. 7-не бетергәч, Аркашада ат врачлыгына укырга китә икән дип сөйләгәннәр иде, ләкин укытучы булуны артыграк күргән ахрысы, безнең белән училищега килде. Наданлыгы да бер дә безнекеннән ким түгел, ләкин рус грамматикасы дәресендә кинәт кенә дәрәҗәсе күтәрелде. Икенче дәрестә без инде ия белән хәбәр табу, җөмлә турында кагыйдә итү кебек эш пошыргыч эшләр булыр дип тора идек. Бөтенләй башкача булып чыкты. Сез колхозчы крестьян малайлары дип сүзен башлады Мәскәү татары, һәм киләчәктә дә күбегез авыл балаларын укытыр. Менә без авыл халкы өчен кирәк булган кайбер сүзләр белән танышыйк әле. Исегездә тотыгыз, мин яздырачак сүзләрнең бик күбесен руслар үзләре дә белми. Бигрәк тә шәһәрдә яшәгәннәре. Я, татарда кызыл ат буламы? Безнең өчен бу сорау да түгел. Кызыл туры дип кычкырабыз. Сары ат була. Кара ат. Кара туры. Менә хәзер шуларны русча әйтегез. Без танып калдык. Мөрәле малае Әлтәфи миңа борылып пышылдап кына булай диде. Шукынды малай. Монда ат пешүчеләр әзерлиләр икән, укытучылар түгел. Ләкин мин аңа җавап бирергә өлгермәдем, укытучы безне яңа сораулар белән күмде. Атның бәкәле русча ничек булыр? Бәкәл өстендәге ялы ничек? Менә монысын руслардан да бик сирәк кеше белә. Аркаш әнә шул дәрестә танылды. Ул бер-ике сорауга дөрес җавап бирә алды. Мәскәү татарыны мактап, май шүлмәгенең тышыннан билгеле диде. Без борыннарыбызны тарта-тарта тактадан күчереп яздык һәм гаҗәпкә калдык. Баксаң, ике атның төсе бер үк төрле булып та, ялы койрыгы икенче төрле булса, рус телендә икесенә дә аерым исем бар икән. Дәрестә татарчада шактый мәгълүмат алдык. Ат төсе без уйлаганча 2-3 төрле генә булмый икән. Аның кыласы да, җирене дә, алмачуары да була икән. Каян белеп бетергән буларны Мәскәү кешесе? Әйтерсең, ат врачы булып эшләгән. Әллә югыйсә чыннан да ат врачы микән? Бу сугыш вакытында кемнәр генә кем булып йөрми. Әнә лесхоздагы почта начальнигы 65 яшьлек Иван Георгиевич безгә рәсем дәресеннән керә. Училищеның хуҗалык мөдире Исмәгыйль агай да безгә зоология укыта бит әле. Мәскәү татары чыннан да ат врачы дигән фикергә килдек. Бу фикерне бигрәк тә Әлтәфи куәтләде. Рус теле укытучысы ат врачы икән. Әйтәм җирле беренче дәрестә ул татарлар врач дип сөйләшә, шуның белән йөрәгемнәрне тәләр дип сөйләнгән иде. Үзенә кагылганга икән. Аңлашылды. Ләкин ат врачлары бик алама була иде. Менә безнең авылның Пермяковны алып кара инде. Җилкәсендә көн-төн калын күн сумка, үзеннән әллә нинди дигетле дару, авызыннан сарымсак исе килеп тора, күн фуражка гына киеп йөри. Бу Алла белсен. Рус теле дәресендә дәрәҗәсе күтәрелеп киткән Аркаша бер көн эчендә 2 фәннән харап булды. Берсе әлеге дә баягы рәсем дәресендә. Иван Георгиевич бу җирләрдә беренче земский больницалар, почта бүлекләре ачылганда ук дөньяга килгән кеше икән.
Ул беренче дәрестә үк безгә мондагы Алпавыт утарының тарихын, беренче больница, беренче почта бүлегенең ничек ачылуын сөйләде. Үзе революцияга кадәр гимназия белеме алган. Аннан ниндидер институтта укып, элемтәче булып киткән. Әтисе потомственный дворянин булган икән. Моны ишетүгә безнең колаклар торды. Әлтәфи моңа һич тә риза булмыйча, бөтен класска ишетерлек итеп татарча «Шәреп таркалган сыйныф» диде. Әркәше дә моңа кушылып, «Алайса безне Алпавыт калдыгы укыта икән» дип куйды. Әркәшенең һәр вакыт борыны тыгылган була. Һәм ул бер вакытта да борын авазларын әйтеп мәшәкатьләнми иде. Ләкин Алпавыт калдыгы безне ырмады, сукмады, кемнең нәрсәгә сәләтле икәнлеген белү өчен өстәл өстенә тумбочка утыртып куйды да шуны кәгазьгә төшерергә кушты. Я Хода, кемнәрдән нәрсәләр генә чыкмады. Ну тапты эш бу картлаш үзедә. Ирекле рәсем дисен иде ул хит. Менә ичмасам авыл мәктәбендә укытучылар безгә шулай дип кенә әйтәләр иде. Кем әтәч, кем куян, кем яфрак ясый иде. Тумбочканы әмәл-шимәл китергәч, Иван Георгиевич нәкъ безнең теләкне белгәндәй, ирекле рәсем ясарга кушты. Әркәше әнә нәкъ шул ирекле рәсем белән харап булды. Дәрес бара, һәркем кыштыр-кыштыр килеп нәрсәдер эшли, артка борыла, кемнәндер нәрсәдер сорап ала, мышкылдый. Берәүләр ясаган рәсемнәрен резинка белән выжылдатып боза, икенчеләре сугышка кадәр үк алынган буяу карандашының калдыгын тел очына тидерә-тидерә буйый. Иван Георгиевич парталар арасында йөреп тора. Аның аксыл сирәк чәчләре бер як кырыйдан юл ачып майлап таралган, аксыл мыегы нәкъ борын астында гына урталай бүленеп, борын турысында ирене ялтырап тора. Шуңа күрә сөйләшкәндә ул кишер ашап утырган куянга охшап китә. Аның киемнәре иске, ләкин бик пөхтә, һәр дәрескә муенына кара лентадан ясалган күбәләк куеп керә. Үзе бераз гына бөкре һәм аякларын өстерәбрәк йөри. Грек, Рим сәнгате турында искиткеч яратып сөйли. Шабаталы малайлар булсак та, һәр кайсыбызга сез дип кенә сөйләшә. Әлтәфи саташып, әллә ничә тапкыр үзе турында без дип җавап бирде. Без аңа ияләнгәнмени соң? Иван Георгиевич һәркемгә ниндидер бер киңәш бирә, җылы сүз әйтә. Менә сезнең яфрагыгыз сабагына караганда бик кичкенә чыккан, дип телен шартлатып куя. Һәм менә сезнең әтәчегез бик әйбәт, тик нигә аның шпорылары юк, ә? Сезнең авылда әллә әтәчләр шпорысызмы? Яхшы, бик яхшы. Сездән киләчәктә менә дигән рәсемче чыгарга мөмкин. Тик шунысы бар, куянның бер вакытта да колагы яшел булганы юк. Кинәт Иван Георгиевич иткән тавыш чыгарды. Карасак, аның кулында әркәше дәфтәре. Рәсем укытучысының куллары дерелди. Икегә бүленгән мыегының очлары берсе аска төшә, икенчесе өскә күтәрелә сыман тоелды. Сез ул кулъяулыгын чыгарып ютәлләргә кереште. Сез нәрсә эшлисез, ә? Я, басып сөйләгез әле. Бу нинди натурализм сезгә ничек ул ютәленә булды? Сезгә ничек оят түгел, сез нинди бәләкәй хулиган? Совет мәктәбе эчендә сез нәрсә эшлисез? Карт кыштыр-кыштыр атлап өстәле янына китте, калтыранган куллары белән журналда әркәшегә икеле куйды. Аннан рәсем дәфтәренең битен йыртып алды да, йомарлап мич артындагы утыннар арасына ыргытты. Натуралист әркәше кып-кызыл булып түбән карап утырды. Ахырдан гына билгеле булды. Ул айгыр рәсем ясаганда бераз шаманы югалтып җибәргән икән. Иван Георгиевич исә дәрес биткәнче ютәлләде. Бәхетең бер йомарланмасын, аннары бетте диген. Рәсем дәресендәге вакыйгадан айнып та җитмәдек, зоология дәресендә тагын әркәшене бастырып куйдылар. Укытучы керер алдыннан гына әркәше сөйләнеп утырган иде. Мин үзем бер нәрсә дә белмим, ничек сөйләрмен инде. Шулай дип әйтеп кенә бетерде. Узган дәрестә, диде юан корсаклы хуҗалык мөдире, урыныннан торып. Без ата кара тараканның кан әйләнешен өйрәндек. Ул авызын зур итеп ачып бер иснәде, ахырында бераз гына үкереп авызын япты. Пермяков, диде ул журналга карамыйча гына, узган дәрес материалын бик әйбәтләп безгә сөйләп бир, ә сез тыңлап утырыгыз.
Зоология укытучысы куйнына кереп озак кына актарынды да, чынаяк зурлыгындагы сәгатен тартып чыгарган булды. Әлтәфи артка борылып елмаеп куйды. Узган төн генә йокы алдыннан Әлтәфи сөйләнеп яткан иде. Имеш, зоология укытучысына корчаңгы йоккан. Шуңа күрә дәрес вакытында сәгатен караган булып, бер кашынып ала икән. Мәет тә мәет, Әркәш дә мәет. Ябык муйнын бөгеп, бераз шакмакка охшаган башын бик ныгыеп акрын гына басты. 7нче класстан килгән гадәт буенча ачык китабын алдагы иптәшенең аркасына сөяп куйды да сөйләмәкче булды. Ләкин җөмләнең беренчесен һич кенә дә чыга алмады. Ата кара тараканның кан әйләнеше гаять. Я, ди укытучы, сәгатен озак итеп куенына сала-сала. Я, шуннан. Әркәшенең каушаудан борыны тыгылды. Ата кара тараканның гаять. Бу гаятны. Ну, язалар да инде китап авторлары да, аш калгырлары. Кара тараканның кан әйләнеше гаять Әркәш өчен капкын булып чыкты. Күпме генә тыпырчынмасын, ул аннан ычкына алмады. Биология укытучысы авызын зур итеп ачып күңелсез генә тагын бер иснәде дә Әркәшгә икеле куйды. Сен понимаешь, оятсыз рәвештә хөкүмәтне таларга килгәнсең. Хөкүмәт сиңа көненә 500 грамм ипи бирә, ә син, понимаешь, икеле аласың. Менә мин синең ипи карточкаңны тоттырып калдыртыйм әле. Булгахтыр әйтеп. Ата кара тараканның кан әйләнешен белмәгән көе, кая бармакчы буласың син, ә? Оятсыз син, понимаешь, актык сүз шул сиңа, дип сугып талды. Әркәш киселгән арыш башагыдай партага ауды, капланып ятты. Ипи карточкасы. Ник аңа тия бу завхоза? Әркәшләрнең өйдә 8 бала, әтисе бер үзе эшли. Колагы чукрак булу аркасында сугышка алмадылар. Башкаларга тигән льготалар аларга тими. Колхоздан аванска алган икмәк үстән чыгып бара. Семьяда иң улы бала булган Әркәш авансны биология дәфтәренең соңгы битенә үзе язып бара. Менә дәфтәренең ул бите әле дә ачык. Колхоздан ашарга алынган 1943 елда дип язып та куелган. Әркәш вак яза, пөхтә яза. Хәрефләрне авыштыруны бер дә яратмый. Һәр хәрефен туры гына итеп утыртып куя. Үзе өчен язганда хәрефләрне ул тары бөртеге кадәр зурлыкта гына яза. Дәфтәр битеннән туп-туры бер багана төшеп киткән. 12 кг арш, 8 кг арш, 12 кг арш, 14 кг арш. Бу багана бик биек. Ләкин ни өчен арш дигәндә бер хәрефне төшереп калдыра ул? Әркәшне белмәссең ул. Йомык күңелле малай. Әркәшне белмәссең. Ул йомык күңелле малай. Ата кара тараканның кан әйләнеше яңадан бөтен классның тамак төбенә түйін булып утырды. Ну, бу ата кара тараканны кансыз гына яшәсә булмаганмысың аңа? Кансыз бишәкләр битәне дашурта. Иткән тавыш юк. Кабер тынлыгы. Завхоз сәгатен аларга куенына кереп бара. Чыннан да сәгатне бик узаклап ала, Әлтәфи сүзе дөрес булыр. Ләкин бу хәл ата кара тараканнан коткармаячак. Кара таракан котылгысыз. Тагын кем генә харап бу? Абай! Исмәгыйль абай! Дип урыннан торды Әлтәфи кисәк кенә. Безнең бит кичә бәрәңге җиренә чиләкләр калды. Класс өстеннән ниндидер җиңел һава дулкыны узды. Күзләр ниндидер өмет белән Әлтәфигә текәлде. Хәзер нәрсәдә булса булыр. Тик тараканнан гына котылырга иде. Я, Халимов, нәрсә әйтмәкче буласың моның белән? Соң абый, нәрсә әйтергә дип? Шул инде. Дәрес урынына әллә басуга гына барабызмы? Кайтышлы складка берәр чиләк бәрәңге күтәреп кайтырбыз. 1000 яшә Әлтәфи. Исмәгыйль агай куен кесәсенә тагын кирип китте. Әлтәфи ыргыткан кармакка шул арада хәйләкәр Мут Баязитова җим киертте. Абый имә?
Безнең класс малайлары тимер көрәкләрне кайрыбыз дип әйтәләр. Көрәкләр бит үтмәсләнгән, кичә дә уч төпләре кабарып чыкты. Зоология укытучысы шул секундта юк булды. Аның урынын хуҗалык мөдире алды. Класс җиңел сулап куйды. Бәрәңге алып кайтырга дисезме? Ашханәгә как раз бүген бәрәңге кирәк. Дәреснең ничә минуты калган соң? Кемнәр көрәк кайрый белә? Кулларыгызны күтәрегез әле. Яхшы. Бүген дәрестән соң складка килерсез. Исмәгыйль агай нәрсәдер уйлагандай күзен йомып торды. Аннан кинәт кенә яктырып, журналга тотынды. Тукта, без бит әле исемлек тикшермәгән. Ул акрын гына исемлек тикшерә башлады. Күренеп торган нәрсә беләндер вакытны уздырырга кирәк. Исемлек тикшерү менә булайрак барды. Абдуллин? Мин. Абдуллин бар. Ана бар дип куябыз. Ярый, Абдуллин булды, билгеләдек. Баязитова? Мин. Баязитова да бар. Ярар, аны да бар дип билгеләп куйдык. Инде килеп, Зарифуллин. Әллә юкмы? Биразга гына соңга калган Зарифуллин да сикереп торып басты. Бармыни? Мин әллә юкмы дип торам. Шулай бар дип билгеләйбез. Безгә нәкъ менә шушы гына кирәк иде. Беребездә дә сәгать юк, шулай да чама белән чирек сәгать дәрес калгандыр. Булай булса, эш начар түгел. Исемлек әле зур, һәр хәлдә ата-кара тараканга кабат кайтылмас. Җай гына барганда, эш әркәшегә җиткәч, тагын төртелде. Әркәше баягы удардан әле дә айнып җитмәгән иде. Һәм укытучы аның фамилиясын әйткәндә, ул әлбәттә җавап бирерлек хәлдә түгел иде. Ләкин 100 сум акчаң булганчы, 100 дустың булсын. Пермяков дигән сүз чыгуга, Әлтәфи утырган җиреннән генә нәкъ әркәшенең үзе төсле әйтергә тырышып җавап бирде. Мин! Барыбыз да шыпырт кына хихылдаштык. Әлтәфи әлбәттә тотылды. Әле генә бик эшлекле кыяфәттә бәрәңге алып кайтырга тәкъдим керткән Әлтәфи инде аяк үрә бастырылып куелган иде. Кешенең физик кимчелегеннән көләргә һич тә ярамый, Халимов, диде биолог куйнына керә башлап. Ярамый! Ул нинди шовинизм, ул, понимаешь, шовинист булырга ярамый штусы. Ләкин никадәр генә каты әйтелмәсен, дәрес бетеп класстан чыкканда Әлтәфинең йөзендә ниндидер шатлык балкый иде. Ни дигән сүз ул шовинист? Шайтан белсен. Ләкин менә шул хикмәтле сүзне Әлтәфигә ябыштырып куйдылар бит әле. Шулай горур кыяфәттә шовинист Әлтәфи коридорга чыгып китте. Класста иң арткы партада натуралист әркәше генә ятып калды. Зарифуллин калырга булды. Ике атна чамасы вакыт үтте. Дәрес бара. Бүген томанлы һава, басу түрендәге кибәннәр күренми. Хәер, аларны инде ындыр табыгына ташый башлаганнар иде. Авыл басуындагы шул кибәннәргә карасаң, ничектер җанга рәхәт булып китә иде. Инде алар да югалып бара. Ян Амос Каменский, ди кылыч борынлы педагогик укытучысы. Баланың дөрес тәрәккый итүе өчен 4 шартны нигез итеп ала. Бу турыда сез беләсез. Менә хәзер Каменскийның бөек дидактика дигән хезмәте турында кем миңа сөйләп бирер? Ягез әле, ягез. Укытучының бусы да күзлекле, тик монсының күзлеге зәңгәр һәм бик калын. Шуңа күрә ул җанга салкынлык өрә. Укытучының бармагы журналдагы исемлек буенча түбән төшә. Бармак А хәрефен узды, Абдуллинның авызы йырыла. Ул елмаеп артка карый. Баязитова шатнаган иреннәрен шатлыгыннан ялап ала. Бармак Б хәрефеннән дә узып китте. Гыйзатуллинның бите аппак киндергә әйләнә. Зәңгәр күзлекнең бармагы шул фамилия тирәсендә туктап кала. Моны безгә әйтеп бирер.
Хәзер моны безгә әйтер. Я, Хода, нигә дип шулай газаплыйсың? Әйт тизрәк, әйт фамилиясын, кем булса да булыр, тик булай газаплама гына. Моны безгә хәзер бик яхшы итеп сөйләп бирер Зарифуллин. Кинәт кына Гыйззатуллинны ышкылык тота башлады. Педагогика дәресе аның өчен ул кадәр куркыныч түгел, ләкин ул һәр вакыт педагогика сүзен әйтә алмыйча иза чигә. Педагогика расписание буенча беренче дәрес булып керә. Гомуми трактан училищега килеп җиткәнче салкында авызлар күшегеп бетә. Туңган авыз белән педагогика дип әйтүе әлбәттә уен-муен түгел. Монда теләсә кем буталырга мөмкин. Гыйззатуллин, әгәр аны педагогика дәресендә бастырып куйсалар, бер дә исе китмичә генә фидаика дип сөйли бирә. Булмастайын белгәч, ул инде бөтенләй башын ватмый. Бәхетсез Зарифуллин исә Каменскийның бөек дидактикасы турында сөйләргә дип басты. Сипкелле яңагын зәңгәр бишмәтенең сап-сары мех якасына яшерде. Өметсезлек белән күзләрен тәрәзәгә төбәде. Анда кыйклап яңгыр ява. Мондый көнне колхозда эш булмый. Каравыл өенә җыелып тәмәке төреп, күргән-белгәнне сөйләп яту никадәр рәхәт була иде. Я, Зарифуллин, аны сөйләргә кыенсынсаң, Иоганн Генрих Песталоцци карашларында туктал. Бик швейцар педагогының баланы тәрәккый иттерү турындагы карашлары нидән гыйбарәт? Үттерде, суйды. 200-300 ел элек Каменский белән Песталоцци туганчы уку бик җиңел булгандыр. Зарифуллинның күз аллары караңгылана, аның алдында ниндидер бөҗралар очып йөри башлый. Ул тузып юкәсе чыккан чабатасын бер өзлексез идәнгә ышкый. Кичә урамда эт тизәгенә басылган булырга тиеш. Юкәне харап итә инде ул. Авылга кайтканчы таралып китсә, нишлисе булыр? Туктал, нинди юкә? Песталоцци бит әле. Зәңгәр күзлек әйтерсең тырнак астына энә тыга. Яле сөйләп җибәр әле, Әллә кыенмы? Уйла яхшылап. Зарифуллин бүген үк училищедан качарга карар бирде. Аның кашлары, кирфекләре тирләде. Шул минутта ул үзенең баш миен бик сыек хәлдә итеп күз алдына китерде. Баш мие шулпаланган, тизрәк качарга кирәк. Тизрәк авылга, үҗәт, каты муенлы үгез арасына, җылы ат абзары тирәсенә. Ул барысын да күтәрер, өстерәр, ындырга төнгө сменага чыгар. Тик менә бу Каменский белән Песталоццидан гына коткарыгыз. Песталоцциның педагогик идеяларын кем дәвам иттергән? Яле, Зарифуллин. Сыйкланган ми шайпалып алды. Дистервек, диде Зарифуллин шатлыксыз гына. Аңа хәзер барыбер иде. Молодец. Менә молодец, Зарифуллин. Яхшы, бик яхшы бу. Зарифуллинга тагын кайгы төште. Бик яхшы дип торганда ничек дип училищедан качарга инде. Дистервек турында Әлтәфи сөйләде. Әлтәфи класста иң зур малай, аның кесәсендә һәр вакыт чакматаш белән филтә һәм бакчада үстергән яшел тәмәке булыр. Аның кесәсе әллә ничә җирдән янып тишелгән, ләкин ул телгә оста. Дистервек бөек педагог булган, дип күздә йоммыйча алып китте ул. Ул бик күп китаплар язган, аның китаплары бик зур әһәмияткә ия, ул анда балаларны яхшы тәрәккый иттерергә кушкан, шулай итеп Дистервек бик зур әһәмияткә ия булып тора. Әлтәфи бишле алды. Тәнәфес вакытында Зарифуллин белән Гыйззатуллин коридор башына барып нәрсәдер сөйләшеп тордылар. Йөзләрендә шатлык дигәннең әсәре дә калмаган иде. Зарифуллин ябыгып киткән, педагогика дәресе аның итен суырган кебек иде. Класс бүлмәсенә ул тәртә арасына җигелергә кергән үҗәт үгез кебек авыр керде. Аның артыннан Мәскәү татары күренде. Үтүкләнгән шалбардан, ефәк шнурлы ялтыравыклы капкара ботинкалардан, аппак күлмәктән. Шул ук хәрәкәтләр зур тарыгы белән озын чәчләрен янга сибелдереп рәтләде, күзлеген сөртте, көмеш чылбырлы куен сәгатен чыгарып өстәлгә куйды. Класста көр тавыш яңгырады. Узган дәрестә, ребятки, без сезнең белән слово о полку Игореве әсәрен өйрәнә башладык. Мин бүген тагын үзем укыйм. Сез тыңлап кына утырыгыз. Рус теленең байлыгына, әсәрнең көенә игътибар итегез. Борынгы шагыйрь менә ничек язган.
Трубы трубят в Новгороде, стоят боевые знамена в Путивле. Игорь ждет милого брата Всеволода. И сказал ему Всеволод: один брат, один свет, светлый ты, Игорь. Тигез, көчле, яңгыравыклы тавыш. Бу тавыш безнең хыялларны әллә кайларга алып китә. Без үгезләрне, кибәннәрне онытабыз. Дөньяның шиге безнең авыл басуындагы кибәннәр янында гына түгел икән. Дөньяның яратылышы да күптәннән икән. Тарих бик утырдым вагон читенә. Октябрь бәйрәменә дип 400 грамм рулет бирделәр. Бар, шундый малайлар. Атна буе юк-барны ашап яшиләр дә, шимбә көнне авылларына бер кирпеч ипи алып кайталар. Сугыш вакытындагы авылга атна саен бер кирпеч ипи кайтарып кара әле син. Дөньяда шуннан да зур байлык булырмы? Баязитова алай ук итә алмый. Көнне-көн көнгә юк итеп бара ул. Анда өйдә яшәрләр, бер бакча бәрәңге. Солдат семьясына налог юк, сыерың да булгач, ярыйсы гына яшәргә мөмкин. Әмнә өй асты тулы бәрәңге белән сыер сөтен Баязитов училищега ташый алмый. Чөнки ул училищега ерактан, Әгерҗедән килеп укый. Әгерҗеләр укыр өчен, белем алыр өчен җаннарын бирергә әзер. Алардагы үткенлек, алардагы йылдамлык эшне ялт та йолт китерәләр. Кызлары һәрберсе чибәр булыр. Үткеннәр, бер-берсе әллә ничә әркәшеңә Гыйззәтуллиныңа торыр. Әлтәфинең бу мәсьәләдә үз фикере бар. Әгерҗенең бер кызы Казан артының 5 малайына тора ди ул. Баязитова Октябрь бәйрәменә кайтканда күчтәнә итеп 400 грамм рулетны гына алды. Ерак дип, юл мәшәкате зур дип, аның авылдашлары бәйрәмгә кайтмадылар. Бәйрәмнән соң беренче дәрес бик җаваплы буласы иде. Рус теле укытучысы кисәтеп куйды. Әгерҗедән алып аңа җитешүе, ай-һай, кайткач берәр көн прогул ясарлык булсын иде ул. Ләкин Баязитованың өйдәге сеңелләренә әнә шул тәмле күчтәнәчләрне кайтарасы килде. Сугыш башланганнан бирле авызларына баллы әйберлек кенә юк. Ноябрьнең буранлы, кара балчык катыш кар сибергән көнендә сезнең 20 чакрым җәя үткәнегез бармы? Баязитова училищедан станцияга әнә шулай барды. Станцияга җиткәндә кичә генә Пшалым кешесеннән сатып алган чабата чәчәк атты. Ул арада караңгы да төште. Ноябрьнең көне карточкага алган ипи кебек. Башлыйсың, бетә. Вокзал шактый салкын иде. Карага буялган йомры тимер морҗа тирәсендә кешеләр йылышканнар. Дөньяның кеме генә юк. Кулын бәйләгән солдат бер үзлексез тәмәке тарта. Шинелен чишкән ялан башлы берәү, Алла бирмеш һәр минут узган саен күзләрен чалыштырып бер калтыранып ала. Димәк, контузия. Бу сүзнең мәгънәсен һәркем аңлый. Ә ул сүзнең туганына әле ни бары 2 ел. Кара пычрак битле майлы телогрейка кигән җитү чәчле бер яшүсмер, кара тырнаклы бармаклары белән карта булгата. Нәрсәдер мыгырданып карта сала. Кәҗә сакаллы бабай таягын кочаклап морҗага аркасын сөягән дә, тешсез аңкауларын митмелдәтеп бер туктаусыз нәрсәдер чәйни. Баязитова да шул тирәгә йылышты. Бабайның бер үзлексез чәйнәве эшне пошыра. Ләкин ни хәл итәсең? Поезд тавышы ишетелми иде. Инде төн дә җитте, тамак ачты, ә поезд юк та юк. Кара тун өстеннән каеш буган, наган аскан милиционер кереп, кара тырнаклы егетнең документын сорады, бераздан үзе белән алып чыгып китте. Бу хәл бераз гына йокыны ачты. Төнге сәгать 11-ләрдә генә станциягә гөрселдәп авыр состав килеп керде. Юл йөргән, дөнья күргән кешеләр кузгалды. Товар поездының 40 җиренә эләгеп, әллә кайларга барырга була. Баязитова да кузгалды. Әгерҗе станциясында товар поездының әле моңарчы туктамый калганы юк иде.
Товар поездына утырып йөрү катгый тыела. Шуңа күрә бу поездга эләгү өчен зур осталык кирәк. Баязитованың инде бу өлкәдә шактый тәҗрибәсе бар. Иң башта сине тотардай кешеләрне барлап чыгарга кирәк. Булар толыпка төренгән, фонарь тоткан, итек куныччыларына флажоклар тутырган ике кондуктор. Берсе составның баш өлешендәрәк, тормоз баскычында, икенчесе иң соңгы вагонның артында. Поезд туктаган арада алар төшәләр һәм баш кондуктор янына киләләр. Анысы муенына чылбыр белән сыбызгы таккан, шулай ук фонарь тоткан. Главный тегеләргә составның күпме вакыт торасын әйтә. Узаграк торасы булса, кондукторлар станциянең бер бүлмәсенә җылынырга кирип чыгалар. Тиз китәсе булса, шунда вагон кырында гына ирөнгәләп торалар. Состав кузгалыр алдыннан главный ачы итеп бер сызгырта да машинистка фонарин болгый. Шуннан паровоз кычкыртып ала. Аңладым, кузгалам дип әйтү инде аның. Әнә нәкъ шул вакытта состав уртасындагы берәр вагонның тормоз площадкасына сикереп менәргә кирәк. Поезд кузгалгач, син утырган площадкага беркем дә килә алмый. Кондукторлар моны күрәләр, ләкин ни хәл итәсең? Товар вагоннары аркылы йөреп булмый. Озын состав тирәсендә 10-15 кеше әнә шундый исәп белән сибелде. Башта шыпырт-шыпырт кына поездның артына, теге ягына чыктылар. Кем койрыктан, кем баштан, кем астан, Баязитова астан гына чыкты. Состав башындарак бер буш тормоз площадкасы сайлады. Якындагы фонарь бу площадканы яктыртып тора иде. Тормоз Матросова дип язылган. Шуны уйлап тапкан инженер фамилиясыдыр. Поезд артык озак торасы итмәде ахырсы, пышкыра-пышкыра сугына алды бугай. Состав буферларын бәреп, дөбер шатыр артка чигенеп куйды. Инде сикереп менәргә дә вакыт. Кешеләр йөгерештеләр. Баязитова да тәвәккәлләп вагон баскычына барып тотынса, аңа икенче яктан толып эченә чумган кондуктор менеп килә иде. Харап кына булдык. Баязитова нәрсә эшләгәнен уйлап тормастан алга таба йөгерде. Ул арада паровоз да кычкыртты, буферлар тагын да бер шатыр килеп алдылар. Бу тавыш акрыная барып, составның артына тәгәрәп, кара төнгә таба китте. Поезд җай гына алга шуа башлады. Баязитова бөтен кешенә йөгергән хуттан баскыч сыман бер тимергә тотынды һәм аякларын җирдән ычкындырды. Күзләрен чытырдатып йомды. Китте, китте, китте. Күзләрен ачса, паровоз артындагы тендер баскычына тотынган икән. Тимер баскычтан үрмәләп, тендер артына менеп сыенды. Як-якта стрелка утлары күренеп калды. Сөялгәне тимер, басканы тимер, тотынганы тимер иде. Әгәр җигә кадәр 200 чакрым. Һәр хәлдә кулда йон бияләй булганда түзеп булыр. Аякны алыштыргаласаң, бераз кан хәрәкәтләнә, üşемәскә була. Шуып кына станциyaдан чыккан поезд кинәт кенә пушкырып тормоз салды. Буферлар гарасат куптардылар. Авыр пушкырып паровоз туктады. Главныйның ачы итеп сызгыртканы ишетелде. Тагын буферлар чыңгырады. Тик бу юлы поезд чигенә иде. Баязитова эшнең нәрсәдә икәнен аңлап җиткермәде. Поезд стрелкаларны узып, шау итеп станцияга кире керде һәм дөнья җимертеп туктады. Нәкъ шул секундта тендердан түшәк калынлыгы су массасы шуып чыгып Баязитовны кәрендерде. Ул аңына килгәнче, яңадан сыбызгы тавышы яңгырады һәм тагын бер түшәк су аның өстенә шуып төште. Инде поезд алга таба бара икән. Шулай йөри-йөри поезд станцияга нәкъ 3 тапкыр кирип чыкты. Соңгы кузгалуларында су инде 1-2 чиләк чамасы гына шуып чыга иде. Бу көе барса, кызый эше бүләргә тиеш иде. Нәрсәдә булса уйларга, хәл итәргә кирәк иде. Ләкин ул арада поезд инде чынлап торып станциyaдан чыгып киткән һәм алга таба тизлек алган иде. Баязитова поезд туктамыйча озак барса, эшнең начар булачагын сизде. Менә бераздан ул туңа башлар. Башта кием бозланыр, аннан үзе. Бозланып каткач, ул шуп вагоннар арасына төшеп калыр да туракланыр. Җитмәсә стипендиясе беткәч, Әлтәфидән 12 сум акча алып торган иде. Октябрь бәйрәмендә әнидән алып килеп түләрмен дигән иде. Әлтәфи нәрсә уйлар?
Баязитованың 3 сеңлесе бар. Берсәле укырга да кермәгән. Алар барысы да педучилищеда укый торган апаларыннан да зур, белемле кеше юк дип ышаналар. Апаларына хәтта апа дип тә дәшмиләр. Булай да шу ничектер аның дәрәҗәсен киметер кебек тоела. Һәм шуңа күрә Баязитова сеңелләре каршында алма пай булып йөри иде. Бишаралар, апагызның капчыгындагы 400 грамм рулет әрәм була бит инде. Сезгә керәсе ризык булмагандыр шул. Менә улга хәбәр килер. Алма апай поездга кысылып үлгән. Ничек шыдарсыз ул кайгыга? Бәйрәмнән соң беренче дәрес рус теленнән диктант буласы иде. Рус теле укытучысы һич шиксез Баязитова диктанттан курыккан дип уйлашак инде. Ә бит һич тә алай түгел. Яза алыр иде Баязитова диктантны. Поезд ыжгырып чапкан көйгә кычкыртып алды. Акрыная башлады, тормозлар ысылдады, Баязитова башын чыгарып алга карады. Ерактан станция утлары җемелде иде. Һич тә көтмәгән урында, кырда поезд туктады да калды. Баязитованың мамык шәленә бияләй кадәр су килеп төште. Бу соңгысы иде. Баязитова карлы шлаг өстенә сикерде. Туңган аякларының сөякләре яңгырап алды. Ул бернигә карамый, состав буенча артка таба йөгерде. Аңа хәзер үзен тотып милицияга тапшырырга тиешле кешеләрне табырга кирәк иде. Аңа исән калырга кирәк иде. Кайда гына соң бу кондуктор дигәннәре? Урта вагоннарның берсендә ут яктысы күренде. Баязитова тыны булганчы йөгерде. Түбәсе ябык товар вагонының урта ишеге бераз гына ачылган, һәм аннан тәмәке уты күренеп тора иде. Поезд кычкыртты. Я кырда катып үләсең, я шушы утлы ишеккә ябышасың. Уйлап торга вакыт юк иде. Баязитова бозлы бияләе белән ишекнең кырыена килеп ябышты. Буферлар шаулап алды. Билгесез куәтле бер көч аны күтәрде дә вагон эченә суырды. Әллә кай төшләр бәрелде, әллә кай төштәге сөякләр җылынып китте. Аң кергәч торып караса, каршында учак күрде. Зур табаклы тимерне вагон идәненә салганнар да ут якканнар. Вагонның ике башында да фонарь иленгән. Бераздан күз яләште. Вагон идәненә беркетелгән калын шпалларны киртләп, зур-зур мичкәләр урнаштырганнар. Бер кырыйда мул итеп салам өелгән. Анда тулып кигән берәү йоклап ята. Баязитова кул биргәне дәшмәде. Һаман тәмәкесен суыра-суыра башын чыгарып карап бара иде. Билгесез станциянең утлары җимелдәп калды. Кара урман башланды. «Я, куян баласы, син нишләп төнлә йөрисең?» – диде тәмәкеле кеше, вагонның шудырмалы ишеген ябып. Баязитова курыкмады. Хәзер ул исән калачак, сеңелләренә рулетны бирәчәк, Әлтәфигә әҗәтен түләячәк, һәм диктант дәресенә дә килеп җитәчәк иде. Салам арасындагы толып та карт аюдай кыймылдап учак янына килде. Булар азәрбайҗанлылар икән. Берсе татарча шактый ук шибәр сөйләшә. Сугышка кадәр Казанның Чехов базарында җимеш саткан. Тик акчаны гына манат дип сөйләшә. Сорашып белделәр, кызы укудан 3 көнгә бәйрәмгә кайта икән. Ә үзләре: «Менә Кавказдан кузгалганга ай була», – диде татарча белгәне. «Фронтка, алгы сызыкка барабыз. Анда кыш бик суык бит. Ә без сугышчыларга Кавказ җылысын алып барабыз». Кара мыеклы, кара күзле абзый көлде. Төнге учакта аның ап-пак тешләре ялтырап күренде. «Безнең Кавказның йөзем суын авыз иткән кеше үлми. Бу тереклек суы. Тик менә тиешле эшелонга такканчы гына озак селкетеп йөрттеләр. Син утырган станциядә көне буе яттык. Менә әле тактылар да, каядыр үз эшелоныбызны эзләп барабыз». Баязитова кыюланды. Шәлен салып учак ялкынына тотты, шәлдән пар күтәрелде. «Ах, вах, син юш түгелмесең?» – дип кара мыеклы шәлне кулына алды. Баязитова хәлне сөйләп бирде. Кара мыеклы ыгы-зыгы килде. Агамали, бала харап булган, өстенә су куелган. Кырыйдагы мичкәне аш. Бала харап булган, үпкәсе шешә» дип кабаланды. «Аш мичкәне үзем җавап бирәм, кеше харап була». Әчкелтем сыйыклыкны Баязитова күзен йомып йотты. Ярты стакан чамасы кире кайтарды.
Сыйыклык тамакны, күкрәкне яндырды, аннан тәнгә җылы тарала башлады. Шәл кипте, инде телогрейкадан да пар күтәрелә иде. Тишек чабатадан, йон ыек башлардан да пар чыга. Рәхәт булып китте. Поезда инде туктап тормый, чаба да чаба. Менә ничек рәхәт ут янында. Ут янында. Ут. Баязитова кайтып күргә капчыгын шишеп, газетага төрелгән рулетны әнисенә бирде. Сеңелләре йөгерешеп килделәр, кочакладылар. Әнисе, «Эй, юләр бала, ник моны үзең ашамадың?» диде. Кечкенә сеңлесе, «Алмапай, ә конфет бирәләр монда?» дип кызыксынды. Рәхәт үзеңдә. Бик рәхәт. Син төшәсе станция түгелме бу? Баязитова сискәнеп уянып китте. Учак сүнеп бара, вагонның ишеге яртылаш ачык, ишек янындагы абзыйның башы тирәсендә тәмәке уты җемелде иде. Баязитова сикереп торды, нәкъ әгерҗенең үзе икән. Азәрбайҗанлы агай Баязитовның кулыннан тотып җиргә бастырды. Ноябрьнең алама бураны басылган, көнчыгыш ягы карашкыл-кызгылт төскә кергән иде. Юлның калган ягын, 6 чакрымны Баязитова гел йөгерде. Ул кайтып кергәндә, әнисе мичкә яккан. Сеңелләре мичтән төшкән ялкында җылынып, түшәктә аунап яталар иде. Өйдә шыр-шу китте. Әнисе, «Эй, бала, бала, үзең ашамыйча шуның кадәр җирдән нигә ач кайттың?» диде. Әң кечкенә сеңлесе, рулетның үзенә тигән өлешен ялмана-ялмана, «Алмапай, ә конфет алып кайтмадыңмы?» дип елышты. Авылдан училищега кадәр нәкъ 12 чакрым. Тулай торакка кичтән барып кунасы килми. Ял көнне анда салкын, шыксыз була. Булай ичмасам атна кыскара. 5 кич кунсаң, атна тамамлана. Ләкин дүшәмбе көн иртән торып дәрескә баруы әҗәл. Кемдер дүшәмбе авыр көн дип әйткән имеш. Ул кеше моны инде дүшәмбе көн иртән йокыдан торуны искә алып әйткәндер. Тышта әле караңгы, утлар алынмаган, буран сыбырып тора. Менә Рәдифләр тәрәзәсе. Ут юк. Рәдиф 8-нчене бетергәч, прицепчик булып эшли башлады да, менә кышкы төндә рәхәтләнеп йоклый. Алар өендә йокы аеруча тәмле. Менә киң чиста идән, анда тәгәрәшеп Рәдифнең энеләре йоклый. Аска тулып, тун җәйгәннәр, шәбәләнеп беткәннәр. Бер энесенең аягы икенче бер энесенең муенына салынган, ә иң кичкенәсе 2 яшьтәгесе мүкәләгән килеш капланып яткан. Алар да һәр төнне шулай. Эх, нигә генә укып йөрергә, нигә прицепка гына утырылмагансың? Авыл артта калды. Алда кара кушкыл урман, анда буран юк, бүрекнең колакларын ышкындырасың, тып-тын, җылы. Менә аланда пишән кибәннәре. Ул кибәннең астында бик рәхәттер. Анда берәр җәнлекнең оясы бардыр. Алар әтисе, әнисе, балалары бергә җыелышып, җир җиләгисе килеп торган пишәндә рәхәтләнеп йоклыйлардыр. Эх, нигә безнең заманда магъҗиза булмый икән? Булсын иде менә шулай. Синең каршыңа бер кеше килеп чыга. Ул сине таный, булай ди. Әнекәш, бүген уку төштән соң бит. Менә шуннан, нәкъ шушы турдан пишән кибәннәр янына кереп китәр идең дә, астына ук кереп йоклар идең. Озак итеп, рәхәтләнеп йокларга иде. Ләкин теге кеше чыкмый. Кибәннәр инде артта калдылар. Яктыра башлады, урман да бетте.
Кырда салкынча сиберә торган буран. Иртәнге сорлыкта урман кырындагы училище бинасы күренә. Бер катлы агач йорт, урман буена сыя алмыйча, кырдагы кар диңгезенә таба сузылып таралып ята. Класста жылы, морҗа исе башка тия торган зәңгәр ис. Бөтен буыннар талып кала, тар парта арасында тик утыруы шундый рәхәт. Ләкин күзгә нәрсәдер өелә, нәрсәдер укытучы өстәле яныннан очып килә, туп-туры синең күзеңне каплый, баш аска төшеп китә. Юк, бу әйбер бинокль икән. Әнә шуның ике трубасы эченә йокы тутырылган, тыгызлап. Шул бинокль кара тактадан ышкына да, салмак кына тирбәлеп синең күзеңә килеп терәлә. Менә труба эчендәге төтен сыман әйбер чыгып, синең күзләреңне каплый. Баш кисәк кенә аска сыгылып китүгә, бинокль юк була. Әллә каян укытучы тавышы ишетелә. Баш килеш буран, иялек килеш буранның, юнәлеш килеш буранга дип нәрсәдер сөйли. Шул арада бу сүзләр барысы да вак кисәкләр булып оча башлыйлар. Аларның һәрберсе бер кисәк йокы икән. Алар күзгә килеп керәләр, башына урайталар. Баш тула. Буран, буранның, буранга, буран, буранның, буранга. Өстәл янында басып торган апа да һич тә укытучы түгел. Ул теге пишән кибәннәре янында очрарга тиешле кеше икән. Ул кеше дә түгел, әллә нинди мамык сыман төтеннән уешкан бер гәүдә икән. Ул үзе йокы икән, менә ул аз-азлап йокы очырта икән. Буран, буранның, буранга, буран, буранның, буранга. Мамык сыман гәүдә бөтенләй таралып беткәч, барлык укучыларга башларын өстәлгә салып, теләгәнчә йокларга рөхсәт ителәчәк икән. Юк, алай түгел. Монда парталар юк. Бу пишән кибәне төбендә икән. Менә хуш исле пишәнне тишеп кергәннәр дә йомшак тәпиләренә башларын салып ике куян йоклап ята. Ул куяннарның берсе баш килеш, икенчесе иялек килеш икән. Ә кибәннең бу ягын өстән зур итеп казыганнар. Анда Рәдиф үзенең инләре белән йоклап ята. Кечкенә әнәсенең аяк бармагы Рәдифнең авызына ук тиеп тора. Барысы да күкрәкләрен селкетә-селкетә мышныйлар. Шунда ук кибән төбендә бер патефон әйләнеп утыра. Пластинкадан бию такмагы ишетелә. Буран, буранның, буранга. Шул көйгә кибән арасында бер олы апа бии. Үзе бии, үзенең күзләре йомык, рәхәтләнеп йоклый. Ул таныш кеше татар теле укытучысы Рабига апа икән. Куяннар да, Рәдиф тә, аның инеләре дә, Рабига апа да рәхәт чигәләр. Тик сине генә ниндидер ачы тавыш бүлдерә. Ул кыңгырау тавышы икән. Грамматика дәресе тамам. Өйгә эш, чиләк сүзен һәр ике санда төрләндереп дәфтәргә язып килергә. Рабига апа җәнлек тиресеннән теккән соры тунының җиңеннән кулларын чыгара. Аның дәресе дүшәмбедә 1-нче сәгать булганлыктан, соңга калучылар да, йоклап утыручылар да була. Йоклаган укучыларга ул ачуланмый, тик дәресеңне генә белеп кил. Сезнең каныгыз азайган ди ул. Менә сугыш бетәр, теләгәнчә шикәр, яшелчә, җиләк җимеш ашарсыз. Йоклау кан азлыктан ул. Шулай да йокы рәхәт эш. Калаямбу плантациядә эшли. Шулай да уку дигәннәре таш кисәр идек, укымас идек. Менә ташлыйм, менә качам дип йөри торгач, инде икенче чиректә үтеп бара. Иң авыры рус теле дибез.
Юк, алай түгел. Иң авыры психология. Аты кыргыры фән. Меланхолик, сангвиник, холерик, флегматик имеш. Гыйзатуллин меланхолик, Әлтәфи флегматик, Зарифуллин холерик имеш. Юк, иң авыры шулай да немец теле. Үзе булсын ул бер дигән дошманыңның теле, шуны тагын өйрәнеп ят. Шуның өстенә укытучысы, нечкә аяклы, шандыр яңаклы, шүрәле бармагыдай нәзик озын бармаклы ир уртасы бер кеше. Уң кулындагы озын урта бармагын күзеңә терәгәндәй, шуқый-шуқый белем бирә. Син ничә тел белсәң, шуның кадәр әйбәт кеше фәлән төгән дип йөрәкне боза. Син бүген бер икеле алдың, димәк син Гитлер тегермәненә бер шүмеш су салдың. Син бер бишле алдың, димәк син фашизмга удар ясадың. Һәр сүзе ярага тоз. Җитмәсә татар сүзләрендә үзенчә бозып сөйләп үзәккә үтә. Бүген дими, бүген. Соңга калдың дими, сыңа калдың. Шуңа күрә сүзе авыр, һәр җөмләсе баш миенә шүкеш белән суккан күк. Немец теле бөек тел. Немец милләте дөньяга Гётене, Шиллерны, Бетховенны бирде. Немец халкы кешелек җәмгыятенә Марксны, Энгельсны, Бебельны, Липкнихларны бирде. Эрнст Тельман немец телендә сөйләшә. Милләр кабара, баш шаулый. Немец телен Владимир Ильич бик яхшы белгән. Фридрих Энгельс 8дән артык тел белгән. Я Хода, моннан соң ничек яшәрбез? Бер генә чит тел белмибез бит. Шуны уйлагач, баш мие бөтенләй эшләүдән туктый. Ә сары күлмәкле шандыр ир тугын дәвам итә. Без бүгенге көндә сезнең белән немец милләтенә каршы көрәшмибез. Без сезнең белән кешелек җәмгыятенең иң кабахәт адәм актыклары фашистларга каршы көрәшәбез. Немец булу әле ул фашист булу дигән сүз түгел. Шандыр кул уйный да уйный. Менә хәзер ул уйнаудан туктар, хәзер ул кемне дә булса бастырыр. Бу бик коры кеше. Моның белән шаярып булмый. Бу белдергәнче укытачак. Кем генә котыртты соң безне укырга? Нинди хәерсез сәгатьтә юлга чыгылды соң? Ну, бу ипи карточкасы. Шуңа кызгып кына педучилищены сайлап алдык бит. Бүген без узган дәрестә өйрәнгән Калаямбу текстын кабатлыйбыз. Тагын газап, тагын баш өстендә рәшә, күз алдында быжыралар. Әйе, бу текст хәтердә, бик хәтердә. Гомердә дә онытырлык итмәдең узган дәрестә. Һәр сүзен хор белән әйттереп, җаныбызны каһәрләдең. Нохайнмаль дип җилегебезне суырдың. Янәсе тагын бер мәртәбә, янәсе тагын бер мәртәбә, тагын бер мәртәбә. Менә монда бер сүз бар дидең, анысы французча, плантаге дип язылган, плантаже дип укырга дидең. Кат-кат кисәттең. Ул көнне Әлтәфи хәтта авылына хат та язды. Имеш, немец телен без инде суырына эчәбез, но шуның өстенә азмас француз телендә өйрәнгәлибез. Чираттагы корбан Гыйзатуллин. Класста сыйык кына калтыравыклы тавыш ишетелә. Ижик сайын төртелеп, шигенә худ белән кисәк алдырып, Гыйзатуллин укый. Бите кып-кызыл. Ышан син аңа, минем каным аз дип йөргән була үзе. Калаямбу арбайтете, арбайтете, auf, einer, eine, planta. Харап кына булмаса ярар иде бала. Плантаже кирәк. Кеше буласың килсә, брук хәтерлә шулай укы. Юк, газап барысын да оныттырган. Ойнер, планта. Шигерде бер хәл булыр. Хәзер кызлык белән чыгып киткәндә ни булса да булыр. Auf einer Plantage in Afrika. Нәкъ шул секундта класста кемдер төшкереп җибәрде. Һәм плантаге шул тавышка күмелде. Бөтен класс бер юлы сулыш алды. Дөм бәхетсез түгел икәнсең, Гыйзатуллин.
Ләкин күрәшәкне күрми, гүргә кереп булмый диләр. Гыйззәтуллин бу төшкерү аркасында әле үзенең нәрсәдән котылганын белми иде. Сары сатинлы гәүдә алгарак сузылды, озын бармак класс өстенә таба очты. Нахайн маль! Класс яңадан тораташ булып катты. Күрше бүлмәдәге пианинода җыр укытучысы уйный ахрысы, нигәдер гел бер теленә басып, бер үк тавышны бирә. Бу тавыш класстагы авыр тынлыкта маль, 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 маль булып ишетелә. Язмыштан узмыш юк. Нахайн маль икән, нахайн маль. Шәнчелеп китсен. Бөтенләй сыйыкланган кызлар тавышы белән Гыйззәтуллин теге җөмләгә тагын кирип батты. Калаям бу, ян бу, ям бу, калаям бу, арбайтәтә ауф айнар. Карасин дуңгызы ничек шыма бара? Ауф айнар плантаге ин Африка. Классны коры яшын суккандай булды. Сары күлмәкленең зәһәр тавышы яңгырады, озын бармак Гыйззәтуллинның каш өстенә атылды. Плантагема, плантажема! Бу шул кадәр каты, шул кадәр кычкырып әйтелде ки, юк барга ышануы белән дан тоткан Әлтәфи хәтта култык асларын сыпырып алды. Гыйззәтуллин теге коры яшын чатнаган вакытта авызын ачып калган иде. Берничә секунд буенча шуны яба алмыйча катып торды. Бите аппак булды, ләкин сары күлмәкле нигездә мәрхәмәтле кеше. Ул Гыйззәтуллинның битенә кызыл таплар чыккач кына яңадан дәште. «Кабатла минем арттан!» диде. Аның тавышы һәр сүзе шырт-шырт итеп шатнап чыга иде. Физика кабинетында электр тогы ясый торган бер машина бар. Шуның аксыл тәгәрмәчен бик каты әйләндергәч, металл щеткалары шарт-шорт килә. Һавага әллә нинди җиңел төссез ис тарала. Моны имеш озон дип атыйлар. Сары күлмәк эчендәге юка гәүдәсен озын бармагын селкетеп сөйләгәндә, моңардан да шундый ток тарала. Шарт-шорт. Класска хәтта озон исе чыккандай була. «Кабатла минем арттан! Мин ялкау, игътибарсыз малай! Ну!» Беттек. Тагын бер шартнау. Гыйззәтуллин питон авызына үз ихтияры белән кирип барган гипнозланган куян шикелле берни аңламыйча аның артыннан кабатлый. Мин ялкау, игътибарсыз малай. Минем дәрескә әзерлексез килүем, бүген дошманга ярдәм итүем дигән сүз. Минем дәрескә әзерлексез килүем, дошманнан ярдәм итүем дигән сүз. Гыйззәтуллинның күп яшәсә 2-3 минутлык гомере калгандыр. Менә бу кешенең каршында ул кисәк авар. Тагын әйттермәсә генә ярар иде. Харап була бит малай. Кабатла! Мин бүген 2 алам. Мин бүген 2 алам. Шуның белән мин Гитлер тегермәненә бер чүмеч су салам. Шуның белән мин Гитлер тегермәненә чүмечләп бер чүмеч су салам. Ну, нык кеше икән бу Гыйззәтуллин. Тәки бөтенсен әйтеп бара бит. Кабатла, ләкин мин алдагы дәрескә әзерлек белән киләчәкмен. Тырышып укып, мин фашизмны җиңү көнен якынайтачакмын. Гыйззәтуллин биреште. Тавышы теткәләнде, вак-вак кисәкләргә таркалды, бер өзлексез борыныннан акты. Якынайтачакмын сүзне әйтеп бетерә алмыйча, кинәт кенә урталай сынып партага ауды. Сары күлмәкле исә безгә бүтәнчә бәйләнмәде. Бераздан йомшак кына тавыш белән булай дип сөйләп китте. Суда еракка йөзгән кешедә билгеле бер урында шикләнү туа. Ә шунда батсам дип куркып куя ул. Менә шул ноктаны узгач, ул кеше үзенең көченә ышана башлый һәм алга таба җиңелрәк бара. Сез дә хәзер менә шул ноктада, ләкин без моны узарбыз. Әйе, узарбыз. Аның тавышы тагын шартлый башлады. Партия, хөкүмәт бездән укытучы кадрлар көтә. Институт студентлары бүген кулларына корал тотып фашизмга каршы көрәшәләр.
Сезнең күбегез ихтимал 7 еллык мәктәптә чит тел укытучысы булып эшләр. Партия, хөкүмәт мине бүгенге көндә фронтка җибәрмичә, сезне укытырга куштылар. Мин үземнең сугышчан бурычымны ил алдында намус белән үтәргә тиеш. Сезнең яхшы укугызга ирешү минем изге бурычым, һәм мин моңа сезнең белән берлектә ирешәчәкмен. Шул вакыт урта бармак безнең өскә атылды һәм тавыш шартлады. Һич шиксез ирешәчәкмен. Ирешер бу. Бу ирешә торганнардан. Әнә гомердә булмаган тәртипләр кертте дәресендә. Әзерләнмичә килгәнне алдан әйтәсе. Исемлек барлауга. Ничек инде ул әйтәсе? Тегеләй ичмасам тотылмый калуың бар, ә монда үзең теләп башыңны бүкәнгә китереп куясың. Моннан һич кытылып булмый. Дәфтәр өйдә калган дигән буласың. Моның нәрсә әйтәсе билгеле. Ул синең шулай үзе каламыни? Ди. Я моңа ничек дип җавап бирәсең инде? Юк дисең. Соң шулай булгач, кем калдырган? Кала бер генә хут. Мин калдырдым дисең. Әтеңә шул гына кирәк тә. Алаймыни? Әле син коралыңны ташлап сугышка керәсеңмени? Дип җилегеңне суыра. Кай вакытта мин ул текстны укыйсы икәнен белмәдем дип карыйсың. Бу очракта ул бөтенләй сине параличлый. Ә укымаска икәнен каян белдең? Дәрес бетте. Без авыр кайгы баскан кыяфәттә урыннарыбыздан тордык. Ул немец телен ничекләр итеп өйрәнербез. Ә бу үзнекен итми калмый инде. Моның хәтле көчәнүгә баш ничек чыдасын? Әнә ул Гыйззәтуллин кеше була алырмы инде? Без малайлар класс бүлмәсендә калдык. Елмаерга тырыштык. Булмады. Тәрәзә янына җыелышып күзләребезне еракка текәдек. Беркем бер сүз дәшмәде. Шул вакыт класс ишегендә тагын сары күлмәкле күренде. Җиңенә кызыл бәйләгән. Димәк, бүген ул дежур укытучы. Безгә карамыйча гына яны белән басып булай диде. Дежур укучы форточканы ача, парта өсләрен тактаны сөртә. Калганнар барысы да коридорга чыгып, җырлы уенга керәләр. Ача, керәләр. Бу сүзләргә җиңел холыклы Зарифуллин бик гарләнде. Әллә ачмый торганнардыр, әллә керми торганнардыр, дип ишек ябылга ул бик нык үртәләнде. Кара син аны, каян килгән куәт бу кешедә? Ашыгыз дими, уенга чыгыгыз дими. Юк, үзен алай ваксытмый, хәтта безгә карамый да бит. Ашалар, керәләр имеш. Партадан башын күтәреп иң беренче булып Гыйззәтуллин чыгып китте. Бичара. Мәктәптә 7 ел укып, аның бер генә мәртәбәдә кызлар белән җырлы уен уйнаганы булмагандыр. Шулай Гыйззәтуллин теге сары күлмәкле янына үз ихтыяры белән китте. Әлтәфи исә бик батыр кыяфәттә гәзит кәгазеннән ясаган карталарын чыгарды. Безнең арада кичкенә генә ыгызыгы булып алды, сүзне Зарифуллин башлады. Нәрсә бу бигрәк тагын мыскыл итәм дигәч тә? Ие, кызлар белән түгәрәк уен уйнарга бигрәк тагын. Ничә ел колхозда эшләгән башың белән оя алмыйча. Исегез киткән икән. Уен уйнау мәҗбүри түгел. Чыкмыйм мин ифшу. Анысына билге куя алмый ул. Дөнья явыз ул беләсең килсә, белдеңме шуны? Зарифуллин шул урында бүленеп калды. Чөнки ишектә сары сатин күренде. Зарифуллин, ни өчен уенда түгел? Зарифуллин ялан баш тора иде. Ниндидер аңсыз хәрәкәт ясап, башыннан бүрек эзләде. Ләкин бүрек парта астында икән. Абый, мин... Юк, син сорауга җавап бир. Ни өчен син уенда түгел? Зарифуллин шулай итеп бер сүз дә әйтә алмады. Ул бер читкә барып басты. Эшнең бик җитдилеген аңлаган Әлтәфи карталарын җыеп, тиз генә уенга таю юлын карады. Халимов, син кая барасың? Уенга барам, абый. Юк, тукта, урыныңда кал. Абый, мин уенга кермәкче идем. Юк, син инде хәзер кермисең.
Абый керим инде. Әйтеп торам хәзер соң инде. Әлтәфи баскан урында катып калды. Ни өчен соң? Нәрсәгә соң? Ну, бу укытучыларның сөйләшүе. Каның катарлык итеп сөйләшәләр бит. Һәм гомумән нигә соң дип әйтми, ә соң дип сөйли? Үзәккә үтәрлек булсын дипме? Кара такта буена барыбыз да тезелеп бастык. Әле 2 минут элек кенә барыбыз да геройлар идек. Ә хәзер уенга керергә ялынабыз. Кертмиләр. Безнең маңгайлар каршында озын бармак уйный. Сез сугыш вакытында теләсән нинди тәртипсезлекләр эшләп өйрәнгәнсез. Бүген аңа нокта куябыз. Мин сезнең булай булсагыз, каныгызга тоз салырмын. Сез булачак педагоглар, сезгә балалар белән уен оештырырга кирәк булачак. Ә сез тәрәзә янына җыелып карта сугасыз. Сезнең каныгызга тоз салырмын мин. Ә хәзер Хәлимов карталарын күтәреп минем янга керә. Ул көнне төн бик маҗаралы булды. Гыйзатуллин төнне 2 тапкыр кычкырып уянды, әллә нәрсәләр әйтеп саташты. Зарифуллин саташып көлде. Мин йокыга китә алмыйча юка искә одеялга төренеп күзләремне йомып яттым. Тәрәзә артында буран сызгыра. Өй нигезенә терәлеп үскән тигәнәкме нәрсә буран белән селкенеп стенаны кытырдата. Караңгы һәм куркыныч. Йокламаган көе саташам. Имеш, ишек янындагы йомры мич бөтенләй мич түгел икән. Аның төсе дә ак түгел, өстендә сары сатин күлмәк икән. Әнә ул мичтән озын бармак үсеп чыга. Ул бармак күз арасына таба сузыла һәм мичтән тавыш чыга. Тоз салырмын, ди. Шулай газаплы төн узды. Иртәгесен һәркем күргән төшен сөйләде. Гыйзатуллин төшендә Гитлерны күргән икән. Бик зур тегермән басуы, ди. Шунда тегермән арыгына атланып Гитлер утыра икән. Кулында 8дән үргән камчы, ди. Гыйзатуллин бу астындагы ниндидер бер чокырдан үрмәли шүмеш белән су ташый икән. Шүмешен шул арыкка бушатуга Гитлер теге камчы белән шыжылдатып аның аркасына суга. Һәм нахайн маль дип тагын теге чокырга төртеп төшерә икән. Зарифуллин кичтән юк кына бер әйбер аркасында Әлтәфи белән бергәләшеп алган иде. Төшенә дә Әлтәфи кергән. Имеш Әлтәфинең беләген кемдер пәке белән ярган, ди. Шул ярага немец теле укытучысы бик пөхтәләп, әкренләп кенә вак тоз сибә, ди. Әлтәфи күзләрен йомып, тешләрен кысып газаплана, ди. Немец теленең алдагы дәресендә 3 малай 5ле алды. Булар Зарифуллин, Пермяков һәм Гыйзатуллин иде. Сары күлмәкле дә безгә ошый башлады. Хәер, кышка таба ул сары күлмәген салып, свитер киеп йөри иде инде. Онегин суаларга чират тора. Ялтыравыклы ак чынаяк таш белән тышланган мич. Өске ягында бизәкле ташлар, җиз капкачлы куышлар. Мичтә шарт-шорт килеп ак чыршы яна. Тәрәзәләр зәп-зәңгәр булып каткан, төнге буран үзенә бер корбан сорагандай түбәнне чытырдата. Элекке заманда бу йорт зур алпавытның дачасы булган. Шәһәрләшкән алпавыт җәйләрен шушы мәхәббәт агач йортта сирень бакчасы эчендә яшәгән. Ни бары 25 ел элек әле шулай булган. Әлбәттә, алар үзләренең нәзек бармаклы, ак чырайлы курсистка кызлары белән бу йортта гапләшеп чәй эчкәннәрдер. Асраулар патносларга салып аларга ширбәт ташыганнардыр. Ә бүген бу йортта мич каршында без утырабыз. Мәскәү татары мич яктысында тез башына минем сочинениены куйган да тикшереп утыра. Хата турында сүз озын булмый.
Ничек кирәк иде? Дип кенә сорый да, дөресен әйткәч төзәтеп куя. Ә менә дөрес язылган урыннардан баруы бик авыр. Ни өчен болай яздың? Нинди кагыйдәгә нигезләп? Ә ни өчен алай түгел? Шулай сорый да, күзлек өстеннән карап куя. Так. Шуннан ул торып өстәленә бара, анда аның төреп куйган тәмәкесе була. Шуны алып килә дә мундштугына киертә. Мичтән кыскыч белән күмер ала, тәмәкесенә ут кабыза. Тирән итеп бер суыра да, күзлек өстеннән карап, «Давай закурим» ди. Мин каушап китәм. Борын йомшый, бер сүз дә дәшмим, ә ул тәмләп бер суыра да болай ди. Мин сиңа болай, шаярып кына әйтәм. Кызык өчен генә. Син тартма әле аны. Менә актык курскача миндә русча укысаң, югалмассың. Сине тормышта зур эшләр көтә. Бер вакыт син зур хөрмәтле кеше булырсың да минем янга миңа рәхмәт әйтергә килерсең. Шул вакытта син миңа «Давай закурим» диярсең. Миңа бик яхшы сортлы папирос тәкъдим итәрсең. Ул вакытта сугыш беткән булыр. Мин дә Мәскәүдә булырмын. Ә беләсеңме, мундштук каян алынган? Мунд немец сүзе, авыз дигән сүз. Штук әйбер дигән сүз. Авызга каба торган әйбер. Галстук та шулай бит. Немецчә муен яулыгы дигән сүз. Ә син татарның классик әдәбиятын беләсеңме? Русчалыгы берни дә укымаганыңны беләм. Ләкин син бик күп нәрсә белерсең. Карл V, испан теле Алла белән, француз теле дуслар белән, немец теле дошман белән, итальян теле хатын-кыз белән сөйләшү өчен уңайлы дип әйтә торган булган. Ләкин мәшһүр Ломоносов былай дип өстәгән. Әгәр дә император җәнаплары рус теле белән дә таныш булса, ул телдә буларның һәр кайсы белән дә сөйләшү мөмкинлеген күргән булыр иде. Ә татар телендә роман язучылардан кемнәрне беләсең? Шәриф Камалны гынамы? Башка кешене ишеткәнең юкмы? Башка зур язучылар булмаганмы? Казак кызы дигән әсәрне ишеткәнең бармы? Ул мичкә утын өсти. Минем тез башларым җылына, чабатадан парлы юкә исе күтәрелә. Укытучы пиджагын сала, жилеткадан гына кала, ләкин галстугын салмый. Ул шкафыннан кара күн тышлы алтын хәрефләр белән язылган китап күтәреп килә. Менә бу 1898 елгы басма ди ул. Бик саклык белән генә китапны ачып. Икенче курста без моны узарбыз. Бу, брат, бөтен китапларга китап. Евгений Онегин. Моны яратмаган кеше рус телен белә алмый. Бу әсәр бөтен рус теленең амбары. Татьяна нинди гүзәл кыз, а? Не спится, няня, здесь так душно. Ул күзлеген сала кия, күңелдән укып китте. Ничек диләр, Евгений Онегин артык кеше дип укыталармы? Юк, алай гына түгел шул. Монда бөтен бер заманның фәлсәфәсе, теле, сулышы. Әгәр син шушы әсәрне ярата алсаң, рус әдәбиятын үзләштерә алырсың. Һәм ул Онегин турында укып китте. Тышта буран һаман улый. Сугыш кырында да шундый зәһәр буран булса, анда бүтәнне күпме кеше катып үләр. Карт укытучы җылы өеннән мине соң гына озатты. Мин киез итек чабата исе килеп торган тулай торакка кайтып йокларга яттым. Зарифуллин тешен шыгырдата, Гыйзатуллин авызын чап-чуп китереп саташып нәрсәдер ашый иде. Минем тешемә төнлә Евгений Онегин керде. Ул кап-кара ялтыравыклы цилиндрдан, ак перчаткалардан һәм бер саплы күзлектән иде. Имеш, иртәнге якта ашханәдә кайнар су алырга аның белән бергә чираттырабыз. Икебезнең дә кулда немец солдатының котелоклары, Онегинның да аягында чабата. Ул кышны сочинение язган сайын һәрберебез укытучының мич каршында әдәбияттан өстәмә дәрес алып кайттык.
Голландиядә тәмәке үсә. Бүген безнең класста яңалык. 4 дәрестән соң укуны бөтенләй ташлап Гыйззәтуллин качты. Барысы да юктан гына булды. Рус теле укытучысы аннан «Что было задано на дом?» дип сорады. Бу бик гади сорау иде, ләкин Гыйззәтуллин кыйлып төште, борнын тарта-тарта ул бер җөмлә эчендә шыккысыз булып буталды. Назание даным, наданы задым, занады заным дип озак газапланды, тирләде. Укытучы аны такта янына чыгарды да тикшерү өчен бер җөмлә яздырды. Гыйззәтуллин тактага «Карим опоздал на урок» дип язып куйды. Эш бик җиңел. Иянең астына бер сызык, хәбәрнекенә 2 сызык сызасы да, шуны русча сөйләп кенә бирәсе иде. Гыйззәтуллин әлбәттә буларны эшли ала иде. Ул ияне дә, хәбәрне дә тапты, ләкин укыганда урок сүзендәге басымны беренче җиккә күчереп харап булды. Укытучы моңа бик зур игътибар бирде. Сүзне башта ижекләп, аннан бөтене белән әйттерде. Әйбәт чыга. Ләкин шуны җөмләсе белән укыганда басым яңадан беренче җиккә күчеп утыра. Менә бәлә. Мәскәү татарының куллары калтырый, тавышы өзгәләнә. Инде без булып безнең дә Гыйззәтуллинны кыйнысыбыз килә. Укытучы урында булсак, билләһи инде изеп ташлаган булыр идек. Ләкин ул алай итми. Шушы сүзне дөрес укымыйча торып, алга таба бара алмыйбыз ди ул. Гыйззәтуллин инде күзләрен өметсезлек белән бушлыкка терәгән. Булмастайына тәмам ышанган. Аның күзләре җансыз пыяла. Син өметеңне җуйма, Гыйззәтуллин, ди аңа укытучы. Син барыбер русчаны бик әйбәтләп беләчәксең. Мин моңа ирешәчәкмен. Минем изге бурычым ул. Аңладыңмы? Кыңгырау шылтырап Гыйззәтуллинны бу тораташ хәленнән коткарды. Ләкин шул көнне үк аның училищедан качуына ачуыбыз килде. Ни өчен ачуыбыз килде? Моны без ул вакытта аңламадык. Күп еллар үткәч кенә бер нәрсә аңлашылды. Шул көннән соң без Мәскәү татарын инде ярата башлаганбыз икән. Бәлки Гыйззәтуллинның училищедан качуына рус теле дәресе төп сәбәп тә булмагандыр. Кем белә, бу көн аның өчен гомумән уңышсыз булды. Иртән дәрес башланганчы ул Әлтәфи белән бергәләшеп алды. Әлтәфи 28-нче елгы. Аның әлбәттә сугыш башланганчы ук мускуллар ныгып калган. Гыйззәтуллин аңа көч җитмәсен сизгәч бер читкә таю ягын карады. Һәм укытучы кергәнче гел бер сүзне кабатлады. Мөрәләләр белән тапмада өләшмәдә, мөрәләләр белән бәйләнсәң башын суттан чыкмас, мөрәләдә кеше төсле кеше бармыни соң анда? Икенче дәрес география укыту методикасы дәресе иде. Анда да Гыйззәтуллиннан сорадылар. Методика җиңел фән. Телгә бай булсаң, анда бирешмәскә була. Шулай да сугышып алуның хикмәте булдымы, Гыйззәтуллин беткәнче ялгыш сөйләде. Ярым шарлар картасын ул 7-8 мәртәбә шарым ярлар картасы дип атады. Аннан зоология. Иртә уңмаган кич уңмас, кич уңмаган һич уңмас диләр. Зоология дәресендә Байзитовага ярдәм итәр өчен генә бастырылган Гыйззәтуллин бөтенләй кешелектән чыкты. Ул елга хламида мандадасы дигән сүзне һич кенә дә йырып чыга алмады. Күпмедер газаплангач, елга Хамидулла анасы дигән бер җөмлә чыкты. Ләкин ул Гыйззәтуллинның көлкегә калуына гына сәбәп булды. Аннан ул беткәнче хаф сава дип сөйләде. Монысына укытучы да көлми булдыра алмады. Шулай Гыйззәтуллинның арадан китүе күңелләргә шым салды. Ул бер трагик геройга әйләнде. Ул көнне барыбызның да кәеф начар булды. Бары тик соңгы дәрес, география гына күңелле узды. Училищеда география фәненә сабыйларча гашыйк ирле-хатынлы географлар бар иде. Алар өчен дөньяда географиядан башка бер ни дә юк. Шуңа күрә бөтен училище география белән җинләнгән. Яшь сәяхәтче түгәрәге дисеңме, синоптик җәмгыяте дисеңме, барысы да бар. Безнең класска географиядан ире керә иде.
Ул сөйләгәндә бөтен дөньяңны онытасың. Ул сине Африка шүлләрендә эсселәтә, Патагониядән утлы җир утрауларына алып чыга, Һиндстан джунглиларында адаштыра. Ул сөйләгәндә дәреснең үткәнен сизми дә каласың. Бөтен класска бер генә дәреслек бар. Шуңа күрә теге бу илнең халкы экономикасы турындагы мәгълүматларны хәтердән сөйләү бик авыр. Ләкин географ безгә икелне куймый диярлек. Менә ичмасам ул кеше. Училищеда географны яраталар иде. Моның сәбәбе географ директорны яратмый дигән хәбәр йөри иде. Ә директор дөнья явызы, мамыксыз торна, синең рухи дөньяң белән бер вакытта да кызыксынмас. Имеш, укытучыларның дисциплинасын ныгыту исәбе белән директор килде-китте дәфтәре булдырган. Ягъни училищега килдең, фәлән сәгать, фәлән минут дип килгән вакытыңны күрсәт. Киттең, шулай ук. Географ имеш, шуңа ачу итеп дәфтәрне булай тутыра икән. Сәгать 7:45 минутта килдем. 7:48-дә тәмәке тартырга коридорга чыгып киттем. 7:56-да тәмәкене сүндереп учительскаяга кердем. Һәм башкалар. Ләкин Әлтәфи моңа әллә ниләр өстәп сөйли. Алай гына язмаган ди. Бер көнне имеш, географ бу дәфтәргә үзенең бер җиргә чыгып киткәнен һәм эшен бетереп кергәнен 3 минут айырма белән язып куйган ди. Директор шул көнне дәфтәрне юк иткән ди. Сугыш елларының кырыс тормышы географларның семьясын мәктәптән мәктәпкә сөреп йөрткән. Буларның бала чагада кием-салым да юк, үзләре белән бер-ике бәйләм китаплары гына бар. Алар элеккеге леспромхоз йортының бер бүлмәсен алып торалар иде. Без аларга берничә мәртәбә утын илттек. Өйләрендә шыр ялангачлык. Шкаф өстендә бер глобус, ялангач стенада ярым шарлар картасы. Марҗа агартылмаган, тәрәзәләрдә пәрдә юк, савыт-саба күренми. Коры өстәлнең уртасында аш тәлинкәсе тора. Аның эче тулы тәмәке төпчеге. Ире дә, хатыны да өзлексез тәмәке тарта. Иренең яңак сөякләре калкып тора, үзенең авызы тулы көмеш теш, сугышка кадәр чибәр шәп егет булгандыр. Аның аш казанның яртысы юк дип сөйлиләр иде. Кайчандыр яхшы булып исәпләнгән пальтосының каракүл якасы инде такрайган, кесә тирәләре беләүләнеп ялтыраган. Аның сул кесәсендә һәр вакыт янчык белән тәмәке һәм кәгазь булыр. Дәрес тәмамлануга ул бер кулына журнал тота, икенче кулы белән кесәсенең янчыкны сурып ала да кызу-кызу чыгып китә. Бу кешенең тәмәкегә мәхәббәте шулкадәр зур иде. Теләсә кайсы илнең экономикасын сөйләгән вакытта, һәр вакыт ул илдә хуш исле тәмәке үстерелә дип әйтмичә булдыра алмый иде. Көмеш тешләре бик күп булганлыктанмы, ш авазларын ул ш авазына әйләндереп сөйли. Һәм хуш исле тәмәке урынына хуш исле тәмәке килеп чыга иде. Тәмәкене телгә алганда бу кеше автомат рәвештә кесәсенә кулын тыга, кай вакытта янчыгында сөйрәп чыгара. Янчыгына ниндидер кызганулы караш ташлый, аны кире тыкканда авызына су җыелып, тагы да сакаулана, кай вакытта бөтенләй ялгыш сөйләп куя. Без аның бу гадәтләрен инде өйрәнеп беткән идек. Уҗган дәрештә без Гренландия турында укыдык, дип сүз башлады ул. Янчыклы кесәсенә кулын тыккан килеш. Кем җавап бирергә тели? Тагын шул исемлектән бармак белән кеше эзләү, тагын газаплар. Класс өстенә төшкән авырлыкны бу дәрестә Әлтәфи күтәрде. Дөресрәге укытучының бармагы аның фамилиясенә тукталды. Әлтәфи дык-дык басып, ул зур-зур эш ботинкалары киеп йөри иде, кыю рәвештә карта янына барып басты. Күрсәткеч таягын алып, аны Канадага төртте дә сөйли үк башлады. Гренландия бик зур җир кисәге, дип алып китте ул. Андый зур җир кисәге бик сирәк очрый. Анда бик суык, анда аюлар, жирафлар, кыр кәҗәләре һәм моржлар яши. Шиннәрчә, дип бүлдерде аны укытучы. Әллә күҗең чыкканмы? Гренландия менә ул. Күрсәткеч таягы белән Атлантик океанда шактый йөзгәч, Әлтәфи Гренландияны тапты. Гренландияның кajылма байлыкларын әйт, диде укытучы янчыклы кесәдә кулын уйнатып. Әлтәфи өчен бу 2 тиен бер акча. Гренландия казылма байлыкларга бик бай.
Ул яктан Гренландия бик зур әһәмияткә ия булып тора. Казылма байлыклар анда җирнең астында да, өстендә дә бик күп. Әлтәфинең озын сүзен тыңларга сабырлыгы җитмәгән географ аны тагын бүлдерде. Мәшәләгә конкретрак кил, Халимов. Гренландиядан чыгып тагын адашмас өчен күрсәткеч таягын Әлтәфи картага бик нык терәп тоткан иде. Һәм ул мәсьәләгә конкрет килде. Гренландия казылма байлыклардан түбәндәге байлыкларга бай. Тимер, күмер, корыш, шуен, бакыр, көмеш, алтын, җиз, торф. Тагын, диде географ яңагына тотынып, аның теше сызлый иде бугай. Тагын, алтын, җиз, торф, тагын. Гренландиядә хуш исле тәмәке үстерелә. Шул сүз генә чыккан иде, географ кайышланган янчыкны сул кесәсеннән өстереп тә чыгарды. Без көлешеп җибәрдек. Географ алданганын сизеп, авыз суларын җыя-җыя янчыкны кире тыкты һәм журнал янына килде. Аның бу вакытта йөзе бик нык чытылган иде. "Утыр, Халимов", диде ул иламсыраган тавыш белән. "Бер дә аштраумны булмады бу. Икеле шыңа." Гыйззәтуллина югалту кайгысы география дәресеннән соң онытылып китте. Бөтен класс Гренландиядә хуш исле тәмәке үстергән Әлтәфине мыскыл итте. Дунай елгасында Ярославны елый. Тышта чатнама сулак. Ноябрьнең рәхимсез кырыс җилләре үзәккә үтеп исә. Юл каткагында чабаталарны чыдатыр хәле юк. Училищеның озын коридорында җылы. Иртән дәрескә кадәр тәрәзә янына җыелып, тәүлек эчендә җир шарында булган хәбәрләрне эшкәртәбез. Сугыш имеш яңа елга бетәчәк ди. Сугыш беткәч, безне дә моннан урман буеннан Ташлытауга кайтарачаклар ди. Зарифуллинның әнисе хезмәт көннә пот ярым борчак алган. Әлтәфиләр авылында бер хатынның сугышта югалган ире төнлә белән кайтып кергән, хатынна мунча ягарга кушкан. Ире мунча ләүкәсенә менеп утыргач, теге хатын күз салса, тегенең маңгаенда сыңар зур күз икән. Хатын авызына килгән беренче сүз, бисмилласын әйтеп, ялантан мунчадан чыгып йөгергән. Теге бер күзле нәрсә, "Ну бәхетең бар икән, тураклап кисмәккә тутырадыр идем", дип кырылдап калган ди. Шундый салкын көннәрнең берсендә училищеда укулар булмады. Рус теле укытучысының хатыны үлгән дип хәбәр иттеләр. Ул инде шимбә көне үлгән икән. Без моны дүшәмбедә генә авылларыбыздан җыелган көнне генә белдек. Нина Яковлевна кечкенә генә гәүдәле бер хатын иде. Сары кыңгырт төлке якалы пальтосына борынын яшереп, бер кочак дәфтәр күтәреп, иртән училищега йөгереп килә иде. Ире белән һәр вакыт бер-берсенә сез дип дәшәләр иде. Моңа барыбыздан да бигрәк Әлтәфи гаҗәпләнә иде. Без бер генә мәртәбәдә аның ире янына килеп, дөнья хәле турында сөйләшкән ишетмәдек. Әйтерсең, ул ире белән түгел, бары тик укыту бүлеге мөдире белән генә сөйләшә иде. Сез миңа икенче курсларны дәрестән соң 10 минутка алып калырга рөхсәт итә алмассызмы, Хәлил Фәтхиевич? Сезгә мөрәҗәгать итәргә мөмкинме, Хәлил Фәтхиевич? Училищеда алар әнә шулай сөйләшәләр иде. Менә без үз гомеребездә беренче мәртәбә кеше күмүдә катнашабыз. Лесничествоның үзендә зират юк. Гадәт буенча христианнарны күрше рус авылына илтеп күмәсе икән. Салкын җилгә каршы гроб бара. Гробны укытучылар күтәргән. Шуларның берсе Хәлил абый. Ул шул ук ялтыравыклы ботинкадан, тик аның өстеннән галошлар гына киеп куйган.
Каракүл якалы пальтодан, өлгеләп тегелгән түбәсе төймәле соры кепкадан. Башын түбән игән, бер сүзсез атлый да атлый. Зираттан да ул шулай дәшмичә түбән карап кайтты. Аларның балалары юк идеме, әллә таралып беткәннәрме? Карт ялгыз калды. Тулай торакка кайткач, картның язмышы турында малайлар арасында бәхәс купты. Зарифуллин иртәгә дә, берсе көнгә дә рус әдәбияты дәресе булмас дигән фикерне куәтләде. Алдагы дәрескә Игорь полкы турындагы сүздән «Плач Ярославны» дигән бүлекне ятлап килергә кушылган иде. Булай булгач, синең Ярославның кайгысы калдымыни кешедә? Әлтәфи рус теле укытучысына хәсрәтен оныту өчен бик каты арак эчәргә кирәк дип фәлсәфә сатты. Имеш, шунсыз кеше булып булмый икән. Нәкъ шул көнне училищега Гыйзатуллин әйләнеп кайтты. Ул бик ябыккан, күзләре шешенгән, муеннарын йон баскан, битендә кан заты калмаган. Капчыгы да буш. Өзек-төтек аңлатуына караганда, ул әнисе янына кайтырга шүрләгәндә, Пушалым башы дигән авылда үзләренең чыбык очы кешеләрендә бер атна яшәгән. Ләкин ашау ягы бик такы-токы булганлыктан, анда озак яту мөмкин булмаган. Пушалым башыннан арткач, Гыйзатуллин сугышка китәргә уйлап, военкоматка качкан икән. Киштән килеп, военкоматтагы мич ягучы карт янында идәндә кунган. Дежурный офицер моңа игътибар бирмәгән, ләкин иртәгесен военком килер алдыннан тәртипне тикшереп йөргәндә, бу малай тагын күзенә чалынгач, документларын сораган. Ни документ, ни акча, ни бер бөртек ризык. Алар арасында мондый сөйләшү булып алган. Сугышка барасым килә, дигән Гыйзатуллин. Ничә яшьтә? 16-нчы китте. Кайсы авылдан? Училищедан, петтан. Укыйсың килмимени? Рус теле дәресенә чыдап булмый дип Гыйзатуллин әлбәттә әйтә алмаган. Әлтәфидән ишеткән шәп бер җөмләне русча ярган да салган. Ватан куркыныч астында. Офицер көлгән һәм болай дигән. Юк, брат, ватан куркыныч астында түгел инде безнең. Без хәзер фашистларны куа киттек. Хәзер фашистлар куркыныч астында, дип моны борып җибәргән. Ә син, дигән, укы, белем ал. Киләчәк тормышта белем бик кирәк булачак, дигән. Малайның чырайына текәлеп карап торган да, туктале дип ашханәгә бер талон биргән. Гыйзатуллинның инде кичә иртәдән бирле бер бөртек ризык капканы юк икән. Район ашханәсенә барып, бер савыт аш ашаган. Көндезге ашка кадәр әле 2 сәгать вакыт бар иде. Тамак ачканда файдасы бик зур дип, Әлтәфи аңа тәмәке суырттырды. Гыйзатуллин бер-ике суырып тончыкты да, мич буена барып, үрсәленеп куса башлады. Аннан иреннәре күгәргән хәлдә матрасы алынган такта караватына килеп ауды. Без юраганнар иртәгесен үк күккә очтылар. Кыңгырау шылтырауга класс ишегеннән күзлек пиалалары күренде. Без инде рус әдәбияты дәресе барбыр булмый дип, бүрекләр кигән килеш, Гыйзатуллиннан бер атна эчендә ниләр күргәнен сөйләтә идек. Тәрәзә пиалалары зыңгылдап куйды. Шапки снять! Бер секунд эчендә дөнья үз урынына урнашты. Әйтерсеңлә, рус теле укытучысының хатыны үлмәгән, әйтерсеңлә, класска Гыйзатуллин әйләнеп кайтмаган. Мин башта сезгә үзем укып күрсәтермен, ребятки, диде укытучы. Аннан сезнең ничек ятлаганыгызны тыңлармын. Укытучы күзлек аша классның артына карый. Китап тоткан кулы бераз гына дерелди. Тавышы көчле, тигез. Менә ул сугыш хәбәрләрен бирүче Мәскәү дикторының тавышы белән укып китте. На Дунае слышится голос Ярославны. Одинокой кукушкой рано утром кукует. Полечу кукушкою по Дунаю, а мочу бобровый рукав в реке Каяле. Утру князю кровавые его раны на могучем его теле. Күңелләр тагын еракларга китте. Ноябрь салкыны да, бер күзле җеннәр дә, гроплар да онытылды. Күз алдында тик бер генә нәрсә калды. Дулкыннарын бәреп утырган Дунай елгасына кояшның иртәнге нурлары баткан. Яр буенда йөзем куаклары,
Әнә, кап-кара шәл яулыгы өстеннән кыйммәтле мех бүреген кигән хатын, Ярославна. Күзләрен еракка текәгән дә, иренең исән-сау кайтуын теләп, Аллаларга дәшә. Борынын тарта-тарта Зарифуллин сөйли. «О ветер ветрила, зачем ты так сильно веешь? Зачем ты мечешь ханские стрелы на своих легких крыльях, на воинов моего мужа? Разве мало тебе веет вверх под облаками, лелея корабли на синем море?» Күзләрен чылт-чылт йомып, түшәмгә карый-карый Әлтәфи сөйли. «Светлое и пресветлое солнце, всем-то тепло и пригоже. Зачем, господин мой, простер свои лучи на воинов Влады? Поле безводным жаждою согнул им луки, тоскою замкнул колчаны». Бу дәрес ничектер безгә инде газап түгел, ә күңелле рәхәт бер эшкә әйләнеп бара. Зәңгәрсу күмер исе таралган класс бүлмәсендә Мәскәү татарының көчле бәрхет тавышы яңгырап китә. Бөтен күзләр аңа текәлгән. Ә ул классны гипнозлый бара. Яшәсен реализм. Он 15 көнлек ипи карточкасын онлата алсаң, 3 кило 400 грамм он килә. Кышкы каникулга Әлтәфи киндер капчыгының төбенә кадерләп кенә әнә шул онны салып кайтты. Урман пишмагыннан чыгуга бераз түбәндәрәк Әлтәфинең авылы күренә. Айга якын инде кайтылмаган иде. Авыл үзгәргән. Авыл кар диңгез эчендә калган. Анда-санда күккә туп-туры төтен күтәрелә. Кайдадыр ыңгырашып капка ачылганы, шана шыгырдаганы ишетелә. Кырда эт тә юк. Хәер, куян эзе, бүре эзе аркыл да торкылы кар өстен чуарлаган. Әлтәфи хәзер бүредән курыкмый. Бердән алып 9га кадәр бүре күргәне бар аның. Баштарак курыкты, ләкин хәзер Әлтәфи тәҗрибәле. Кесәсендә калайдан ясалган сыбызгы һәм бер кап шырпы. Сыбызгы тавышы йырткычларны әсәртә, ә инде 2-3 маякны йолкып алып, юлдан салам җыеп ут та ягып җибәрсәң, бүре халкы ут яктысыннан куркып элдертә генә. Соңгы елларда бүреләр арткач, алар турында әллә ниткән әкиятләр туды. Имеш, фәлән авылдан бер егетнең кичкә кырын күрше авылдан кайтканда каршына 7 бүре чыгып утырган. Егет читкә кереп әйләнеп узмакчы була. Бүреләрнең берсе каршына төшеп утыра икән. Шулай җафалангач, егет бер салам эскертенә барып өстенә менгән. Бүреләр дә эскерт әйләнесенә тезлешеп утырганнар. Егет эскертнең бер башына ут төрткән. Ләкин бүреләр тыныч кына читкәрәк китеп утырганнар һәм эскертнең янып беткәнен көтә башлаганнар. Иртәгесен кар басуында эскертнең каралып чыкрайган урынында 2 күн итек тапканнар. Эшләрендә әдәм аягы ди. Шылгаулар арасыннан бер язу чыккан. Мин дип язган ди, фәлән авылыннан фәлән, каршыма 7 бүре чыкты. Эскертнең янып беткәнен генә көтәләр. Бәхил булыгыз. Гөлниса, бәгърем, елама. Үзеңә тиңнәрне табарсың дип язган ди. Имеш, күрше авылда төн уртасына кадәр басу турыннан бер адәмнең "Агайлар, коткарыгыз" дип кычкырганы ишетелгән ди. Авыл факир генә сулый. Кемнәрдер кое сиртмәсен чыгырдатып су алып яталар. Ачлык вакытында шул су дигән нәрсәне, су китерүне Әлтәфи гомумән сөйми. Ни чуртыма ул суык су. Ашказының пух итеп тормагач, кое суы, чишмә суы нигә? Ә халык су ташый.
Сугышка кадәр суны һәр өйгә күпме ташысалар, әле дә шулай ташыйлар. Ә коеларда су кимеми, ә чишмәләр һаман шулай берни дә булмагандай агалар. 3 кило 400 грамм ун күтәргән Әлтәфи авыл урамыннан бара. Аларның капка төбе көрәлмәгән. Капка кар тау астында калган. Ат керәсе булмагач, ничек тә ярый шул. Саламнан нигез салып йортны Әлтәфи үзе җылыткан иде көзен. Тәрәзәләр зәңгәрле аклы булып каткан. Тәрәзә пиалаларында училищедагы географ сөйләгән бөтен флора, фауна бар. Әллә ниткән гигант абагалар, эвкалиптлар, әллә ниткән ихтиозаврлар, динозаврларның сурәте төшкән. Бызга катып каралган авыр ишекне ачып, Әлтәфи өйгә керде. Әнисе суга барырга җыенып йөри иде. Мич арасыннан Әлтәфинең кече энесе килеп чыкты. Төпсез ыштан кигән, ялан аякка әтисеннән калган озын кунычлы киез итекләрне киеп куйган. Аяклары итекнең төбенә төшеп җитмәгән, атлый алмый. Борын асты юеш, үзе шат. Хәер, Әлтәфиләр нәселендә тормышның теләсә нинди шартларында да борын салындыручы юк. Әлтәфи ялт итеп капчыкны салды да әнисенә тоттырды. Бу малайга хәзер үк буламык пешереп бирәни. Туйганчы бер ашасын, диде. Әнесе һаман авыз йырып торды. Әлтәфи су алырга үзе китте. Авылда ирләр затыннан бер Әлтәфи генә су китерә. Халык көлә, иптәш малайлар көлә, очраган берсе «Хатынша, яулык бер кәнәсен калган» дип теш ыржайта. Әлтәфи бу сүзләргә төкерә. Беренчедән, ул укыган кеше. Укыган кешеләр арасында йорт эшен алай катгый бүлешү юк. Икенчедән, Әлтәфинең әнисенә ярдәм итәсе килә. Әнисе сугышка кадәр дә рәхәт яшәмәде. Әлтәфинең әтисе эшкече иде. Кешеләргә, район оешмаларына, колхоз йортларына морҗа чыгарып йөрде. Акчасы мул була иде. Ләкин салды. Үзе юньле кеше иде. Салгач гел әйбәтләнә иде. Ләкин салганчы. Иртән вәгъдә бирә. Салу начар эш. Бер дә капмас идем фәлән төгән ди. Кич җитә. Әти кеше нәрсәгәдер борчыла, быжгый башлый. Балаларга бәйләнә, ишек алдын себерә башлый. Дуңгыз абзары ясадыгыз инде. Мин булмасам ничек яшәр идегез дигән була. Быжгый да себеркесен ыргытып чыгып китә. Киткәндә, тагын нервымны боздыгыз инде. Менә, авызыма да аласы түгел идем дип әйтә китә. Тиз генә әйләнеп кайта. Кайтса, фәрештә. Балаларны сөя, әниләрен мактый, киләчәккә планнар кора. Сез минем нервларны саклагыз. Әнә шуңа күрә генә салгалыйм мин, дигән була. Бишара, әйбәт кеше иде. Менә кайчаннан бирле инде хәбәре юк. Исәнме, контуженмы, әсирлеккә төшкәнме, беркем белми. Мич ягылды. Әлтәфинең тагын бер энесе белән сеңлесе мәктәптән кайтып керде. Мич каршында арыш оннан каты күмәч пешерелде. Тәрәзә бозлар эреде. Әлтәфи булачак укытучы. Энесе белән сеңлесенең дәфтәрләрен тикшерде. Сораулар бирде. Энесе 6нчы класс укучысы. Ике тәрәзә арасындагы герле сәгать астында расписаниесын элгән. Аның астына көндәлек режим. Режим булай куша. Иртәнге 6да йокыдан торырга, 6 сәгать 30 минутка кадәр шәхси гигиена, гимнастика диелгән. 6 сәгать 30 минуттан 7 сәгатькә кадәр иртәнге аш. Аннары ярты сәгать өй җыештыру, мәктәпкә әзерләнү. Сәгать 8дә дәрес башлана. Режимның соңгы яртысы бераз сәеррәк. Сәгать 2дә көндезге аш, 2дән 4кә кадәр уен, тимер аякта чаңгыда шу, 4тән 7гә кадәр дәрес әзерләү, 7дә кичке аш, 8дән 9га кадәр әниңә булышу, 9дан соң 15 минут кичке прогулка һәм башкалар.
Укытучы бу кагазның почмагына үзенең имзасын куйган. Янәсе, шулай дөрес, шулай кирәк. Әлтәфи бу режимның никадәр үтәлгәнен бик яхшы белә. Крестьян баласы синең расланган кагазыңнан башка да йокыдан сикереп тора. Һәм 6-да түгел, 5-тә. Аның шәхси гигиенасына да ярты сәгать китми. Киез итегелеп, бозлы баскычтан төшеп, лапас кырына барып йомышлап киләсе дә, почмак яктагы кымганнан битеңә 2 уч су тирәсе. Иртәнге гимнастика имеш. Ишегеңне буран күмеп киткән булса, мә сиңа гимнастика. Сыерга башак бирү, утын күртү, баскычны себерү, су алып кайту гимнастика имеш. Раз-двалап ятасы янәсе. Янәсе иртүк торуга тәнеңне юеш сөлге белән сөрт. Төне буе салкын өйдә курылып ятып тез буыннарың сызласа, буран төне буе тәрәзә карындыгына өреп, аны зыңгылдатып чыкса, ишек янындагы сулар боз булып катса, юеш сөлге белән имеш, ашуым килмәгәй. Аннан ашау. Иртәнге аш, көндезге аш, кичке аш. 3 тапкыр ашарга Андрей казасы бармыни монда? Көндез аш буламыни, наданнар? Көндез уртала ярып пешерелгән бәрәңге дә шәй. Аш булса, кич була. Бәрәңгене ваграк турыйсың, тагы да куйрак булсын өчен угыштан бераз уздырасың, менә сиңа кичке аш. Юк. Әлтәфи реализм тарафдары. Әйтсеннәр аңа турыдан-туры. Алыр Халимов дисеннәр. Но шыдарга кирәк. Режим кагазын сәгать астына ябыштырып, аның сеңелләрен, энеләрен тилмертмәсеннәр. Режимны дөнья үзе салды инде аны. Халимовларга режим 41 елның июнендә салынды. Ул режим мәктәп балаларына гына түгел, әнә теге зур киез итекләренең төбенә тәпиен җиткерә алмыйча, төпсез ыштаннан бөтен булганын күрсәтеп йөрүче ташбаш малайга да кагыла. Әтиләре сугышка чыгып киткәндә, 9 июльдә саубулашкан чакта әйтте. Улым Әлтәфи диде, сезнең төп бурычыгыз бер-берегезне карашып, терәк булып яшәү. Авыр булыр, түзегез. Тишегезне кысып түзегез. Но кайтсак, икенче төрле итеп яшәрбез. Әнигезгә ярдәм итегез, сүзен тыңлагыз. Әнигез сүзе минем сүз. Минем сүз хөкүмәт сүзе. Менә ишмасам аңлашылырлык итеп әйтте. Менә бу чын барлык иде. Әлтәфи бу сүзләрне шәхси кешенең сүзләре генә итеп түгел, чыннан да хөкүмәт сүзе итеп күңеленә беркетте. Шуның өстенә хөкүмәт тә эшнең авыр икәнен яшермәде. Безнең алдыбызга, диде Сталин, шундый мәсьәлә килеп басты. Яшәргәме, яшәмәскәме? Хөкүмәт ышаныч белдерде. Безнең эшебез, диде, хагыш. Дошман тармар ителер, җиңү безнең якта булыр. Бу сүзләр барысы да Әлтәфинең яшь миенә тирән сызык булып сызылдылар. Шуңа күрә ул бер вакытта да борынын салындырмады. Авыр икән авыр. Инде иртән торуга юеш сөлге белән тәнеңне сөртүгә калса, гафу итәсез. Әнә, Әлтәфинең кичкенә әнисе, теге ул итекләрнең төбенә аягы җитми торган малай, берәүдән дә сорап тормый. Аның үз режимы режим. Һәр Ходай бирмеш төнне кизен чылаткан була. Менә сиңа юеш сөлге. Әлтәфи әнисенең сеңлесенең китап дәфтәрләрен актарганда, әнә шуларны уйлап утырды. Әйбер төргән саргылт кәгазьдән блокнот кебек итеп эшләнгән бер дәфтәрне кулына алды. 6 класс укучысы Халимов Җәүдәтнең шефлык көндәлеге. Дәфтәрнең беренче битендә шефка алган атның исеме Асавияхим. Атның яше 7дә, төсе кола, ат абзарында урыны 15нче комнат. Хәрби хезмәткә яраклымы? РКК. Ничә аягы дагалы? 2, тешләре таза. Әлтәфине бу документ та чыгарыннан чыгарды.
Әлтәфи бу атны белә. Аны Заһри тайы дип кенә йөртәләр. 30-нчы елда колхозга берләшкәндә Заһриның үз кулы белән җитәкләп алып килеп тапшырган биясеннән туган ул. Осавиахим имеш. Моны инде мөгаен мәктәптә кушканнардыр. Дөрес, атның яше 7дә. Дөрес, аның төсе кола, алга яклары дагалы. Әмма Осавиахимга синең җәүдәтеңнең сары кәгазьле дәфтәре түгел, ә арыш онына булгаткан башак кирәк. Көненә ярты гына чиләк солы кирәк, бер генә кочак клевер яки солылы вика кирәк. Әнә шулар булса, ул кола ат мин сиңа әйтим. Бөтенләй исемсездә менә дигән итеп яшисе. Колхозда аннан да тырыш, аннан да әйбәт холыклы ат юк. Әлтәфи күрде аны бүген ат абзарлары янынан кайтканда. Янбаш сөякләре чыккан, кабыргалары санарлык, эче тартылган, нәкъ географ кебек. Йоннары озынайган. Аңасың шефлык кирәкмени? Ләкин бер карусыз авыр йөкне өстерә ул бичара. Бу сугыш кешеләрне генә түгел, бөтен тереклек дөньясын әллә нишләтте. Җигүчесен санламыйча, тегеләй-болай чыгымлаучы атлар бар иде. Хәзер андый нәрсә юк. Көтүдән сыер качу, башка авылның уҗым басуны элдертү, күбенү бар иде. Хәзер андый сыер юк. Бәрәңге уңмаган, җиләк җимеш бөтенләй булмаган еллар очрый иде. Хәзер бәрәңгене алып бетерер хәл юк. Урмандагы җиләкнең исәбе-хисабы юк. Сугышка кадәр аяк йөзеннән үскән печән үзәнлекләрдә хәзер билдән. Табигать үз баласына шулай хәлдән килгәнчә ярдәм итә. Әлтәфи сары кәгазьдән тегелгән дәфтәрне ябып куйды. Юк, ничә әйтсәң дә, Әлтәфи укый торган училищеда реализм көчлерәк. Анда ичмасам коридорга килеп керүгә бер плакат тора. Шәле башыннан төшеп торган бер апа бармагын төртеп синнән сорый. Фронт өчен син бүген нәрсә эшләдең? Яхшы билге алу ди немец теле укытучысы, фронтка ярдәм. Менә бу ичмасам мәсьәләнең конкрет куелышы. Атка кенәгә ачып шифлык итү генә түгел бу. Аннан соң коридорның икенче башында бер шигырь бар. Плакат формасында эшләнгән. Моны шулай ук немец теле укытучысы үз кулы белән язып белде. Тупла иптәш бөтен иҗатыңны, бөтен көчең, акыл, сәләтең якынайту өчен кан ишүче фашизмның үлем сәгатен. Менә шул ике плакат училищеның ишеген ачып килеп керүгә бөтенләй икенче атмосфера тудыра. Әлтәфи әнә шул конкрет кырыс атмосфера кешесе. Ул реаль дөнья кешесе. Училище студенты Халимов үзеннән кеше туганнарының да шундый булып үсүләрен тели. Ә Осавиахим ул класста кушылган матур исем генә. Император Веспасиан чәй эчә. Тулай торакның үз тормышы, үз тәртипләре, үзенең эчке дөньясы бар. Монда комедия, драма жанрлары чиратлашып килә. Кич, Морҗа инде суынган, дәресләрне әзерлисе бар. Ятып кына йоклыйсы иде. Тыелган. Сәгать 11сез ятарга рөхсәт ителми. Укытучылар тикшереп йөриләр. Зарифуллинның ризасызланып дулый торган гадәте бар. Ул җиңел холыклы. Фатирда торганнарны кем тикшереп йөри? Үз өендә торып укыганнарны кем тикшерә? Әгәр мин дәресемне яхшы беләм икән, минем ничәдә ятып йоклавымда кемнең ни ише бар? Дип дулаган була ул. Ләкин Әлтәфи немец теле укытучысының бер мәкале белән аның авызын каплый. Шибен дулап тәрәзә вата алмый.
Шуннан китә маҗаралар. Караңгырак почмактагылар тикшерүче укытучы чыгып китүгә шишенмичә генә урыннарына тәгәриләр. Мәсәлән, Әркәшегел шулай. Аның эш рәхәт. Иртән ашханәгә кайнар чәй алырга йөгергәндә, аның кеше шикелле ашык-пошык киенеп ятасы булмый. Ул беренче булып барып җитә. Бүген маҗаралар дәрестән соң ук башланды. Төшке аштан соң утыннар ярып, мичләргә ягып томалауга ашханә залына җыйдылар. Колхозларга бер бригада язучылар чыккан да, шуларның берсен училищега чакырганнар. Муйнына калын мамык шарф чорнаган, кыршылган язгы пальтолы, аксыл чәчле бер абзый язучы икән. Әлбәттә, тере язучыны барыбызның да беренче күрүе иде. Үзенең әсәреннән өзек укырга керешкәнче, язучы башта кереш сүз сөйләде. Шаккатып тыңладык. Иптәшләр дип башлады ул. Хөрмәтле дуслар, укытучылар, студентлар һәм залда утыручы башка хезмәткәрләр, рөхсәт итегез сезгә, хөрмәтле дусларга, укытучыларга, студентларга һәм бу залда утыручы башка хезмәткәрләргә бездән республиканың язучыларыннан, шагыйрьләреннән, драматургларыннан һәм барлык каләм әһелләреннән безнең кайнар сәламыбызны, ихтирамыбызны һәм сезгә, яшьләргә, яшь буынга, киләчәкне төзүчеләр буынына булган ышанычыбызны, өметебезне һәм сезнең училище студентларының иң ихтирамлы хезмәт юлын сайлап алган яшьләрнең үзләрен киләчәк буынга тәрбия бирүгә багышлаган егетләрнең, кызларның һәм бу нинди адәм соң бу? Дип Әлтәфи безгә таба борылып яман сүз әйтте. Ләкин укытучылардан берсе безнең якка борылып карады да ризасызлык белдерде. Тыңламый хәлебез юк иде. Мамак шарф тагын бер җөмләдән чыга алмый газап чигә иде. Быелгы елда кайсыдыр ки Кызыл армия гитлерче бандаларны, вәхшиләрне, кешелек дөньясының дошманнарын үз яларында кыйнау, тармар итү, бетерү өчен хәл иткеч ударлар, әһәмиятле һөҗүмнәр алып барган бер елда сездән, хөрмәтле дуслар, иптәшләр, укытучылар, студентлар, егетләр, кызлар һәм ни хикмәт, шушы урында язучы икенче тапкыр инде төртелә. Әлтәфи тешен кысып сүгенә. Егетләр кызлардан соң өченче тиңдәш кисәкне таба алмый бу, дип теге яман сүзне әйтә. Ләкин Ватан сугышы темасына багышланган бер хикәясен укыганда, язучы үзгәрде дә китте. Без гаҗәпкә калдык. Сөйли белмәсә дә, язганы искиткеч икән. Моны ахырдан безгә шул ук Әлтәфи аңлатып бирде. Бик шәп сөйли торган кеше яза башласа, ике авыз сүзне бергә бәйли алмаска мөмкин. Һәм бик матур яза алучы, кара-каршы торып, кеше белән сөйләшә белмәскә мөмкин икән. Язучы безнең каршыда Ватан сугышының бөтен кайгы-хәсрәтен, җиңү шатлыгын, сагыну хисләрен бергә туплаган зур бер шәхескә, кешелек кайгысы белән генә яшәүче акыл иясенә әйләнде дә куйды. Язу бер, сөйләү икенче нәрсә икән. Хикәя тыңлаганда, без бер-беребезнең йөрәкләре типкәнне ишетеп тордык ахырсы. Күбебезнең күзләр дымлы иде. Ахырдан уч төбе авыртканчы кул чаптык. Язучы үзен шулай җылы каршылаган өчен безгә рәхмәт әйтергә тотынган иде. Тагын теге тиңдәш кисәкләргә батты да калды. Язучы белән очрашуның кичке якта бер файдасы булды. Татар теле дәресеннән өйгә эш итеп тиңдәш кисәкләр бирелгән иде. Кабатлап торның кирәге калмады. Кичен ут алындыруга төрле уеннар, бәхәсләр, кызык сөйләүләр китте. Без малайлар 23 февраль көненә училище сәхнәсендә төнге сигнал дигән пьеса куерга җыена идек. Анда дошман кулында калган бер авылга безнең разведчик барып керә дә, төн уртасында өй эченнән отрядына сигнал бирә, морҗадан ут көлтәсе чыга. Шуны эффектлырак итеп эшләү өчен безнең инде бер атнадан бирле бәхәс, көрәш бара иде. Бүген Әлтәфи методын сынамакчы булдык. Морҗаның кыйсы туры икән. Ягъни, юшкәсен ачкач, мичкә башын тыксаң, күк йөзе күренә. Караңгы төшүгә шул сигналны биреп карарга булдык. Әлтәфи шул максат өчен авылыннан чирек литр керосин алып килгән икән. План буенча булай. Гыйзатуллин бер кагазгә ут төртә дә, мичкә тыгып тотып тора. Әлтәфи шешәдән авыз тутырып керосин ала да, мичкә бөркә. Ут көлтә булып морҗадан тышка чыга.
Моның караңгы төндә Әлтәфинең туган авылы Мөрәлигә хәтле күренүе мөмкин икән. Без тышка ыргылдык. Караңгы салкын кичтә морҗа башына карап озак тордык. Ут күренмәде. Аяклар туңа башлагач кергә дип тора иде, кинәт кенә ишек ачылды да, бөке шикелле атылып Гыйззәтуллин чыкты. Чыкты да, шундук тәгәрәп, уң кулын карга батырды. Без ниндидер хәвеф булганын сизенеп эчкә ыргылдык. Мич янында Әлтәфи уынып тора иде. Керосин дигәне бензин булып чыккан Әлтәфинең. Бу сугыш вакытында чын керосин калдымыни соң ачуым килмәгәе. Бензин Әлтәфинең авызына капкан, кашларын, кирфекләрен яндырган. Күзләрен йомган Әлтәфи без кергәч хәрәкәтсез калды. Кашсыз, кирфексез кеше бер дә матур булмый икән. Нәкъ император Веспасиан бюсты булган да куйган Халимов. Гыйззәтуллин да кулына өрә-өрә тыштан керде. Егетләр чыдадылар, берәр сәгать бу турыда бәхәсләшкәч, бүлмәдә гадәти тормыш башланды. Мин үземнең сабырсызлыгымны яхшы белгәнгә күрә, көндез үк иртәгәге көннең ипиен Зарифуллинга биргән идем. Сандыгыңа биклә дә, әллә нәрсәләр әйтеп ялынып сорасам да, иртәгә көндезсез бирмә дидем. Зарифуллин риза булды. Ачкыч аның чалбар каешына гына бәйләнгән. Кышкы кичне тамак бигрәк тә усал итеп ача. Җәен алай түгел. Кышкы кичтә тамак ачу газап. Шахмат уйныйбыз. Колак янындагы әркәше мин уйнаганны карап тора. Лыч-лыч ипи шәйни дуңгыз. Бүген 2 көнлекне бер юлы биргәннәр иде. Ипи исе минем борынга килеп керә, тамак төбен җыера, күзгә яшь китерә. Җылы, дымлы, кәрәзле ис бу. Тәмле ис бу. Мин күрә торып атны ычкындырам. Бераздан бер пешканы синең белән уйнадың ди, уйнамадың ни, дип Зарифуллин тышыржайта. Мә, Феризне биреп уйныйм. Минем борын төбендә теге ис. Аш сандыгыңны, бир ипине, дип пышылдый мин Зарифуллинга. Зарифуллин шаркылдап көлә. Та, ашмый торсын әле. Син мине әллә гел сандык ачып, сандык ябып йөрергә кылдап шитти белдеңме? Бир дим ипине, мин уйнап бетерә алмыйм. Ә үзең нәрсә дидең? Нәрсә дидем соң? Мин инде нәрсә әйткәнемне хәтерләрлек дәрәҗәдә түгел идем. Нәрсә дидем? Синең ход давай. Юк, уйный алмыйм, бир ипине. Бирмим ифшу. Күпме ялынсам да бирмәссең дип үзең кисәтеп куйдың. Мин ялынуга күчтем. Бир, үтерәсең. Күрә торып кешене үтерәсең бит. Уен тукталды. Бәхәс кызды. Зарифуллин чигенә башлады. Бәхәс инде шахмат тактасы яныннан сандык тирәсенә күчкән иде. Инде Зарифуллинның кулында сандык ачкычы. Шулай да ул әле караша. Иртәгә ашка үләсең киләмени синең, ә? Бирди. Зарифуллин ачу белән сандыгына ябыша. Ипине алып, атып бәрмәкче була. Ләкин ризыкка хөрмәт миңа карата булган нәфрәтне җиңә. Синең кеше түгел икәнеңне күптән белә идем, дип мине сүгә. Синең белән тапмада, өләшмәдә. Шулай да без партияны дәвам итәбез. Зарифуллин ачу килгәнлектән начар уйный. Һәм мин аны там. Алда кружка белән су, кулда ипи кисәге. Без тагын бер партия уйныйбыз. Сәгать 11 икән, йоклар вакыт җиткән. Әркәше шишенмәгән көйгенә тәгәрәгән. Димәк, иртә белән беренчеләрдән булып чәй алып кайтасы. Шунда минем башка бер план килә. Иртәнге якта да тышта шушындый ук караңгы була бит. Шундый ук буран. Сәгать 1-дә дә юк, радио юк. Иртән торып чәйгә йөгергәндә ут та кабызылмый. Шулай булгач, нигә бер әкәмәт ясамаска? Зарифуллин планны тиз аңлады. Һәм шул минутта ук сценарийында төзеп ташладык. Утны сүндереп яттык. Шуннан калганы нәкъ план буенча барды. Егетләр, сәгать 6. Шау итеп урыннарыбыздан торабыз. Мич янында өелгән киез итекләр, чабаталар тирәсендә котышкыч ыгы-зыгы ясап алабыз.
Миңа да ал чират, минем котелоктан да алып бар дип кычкырынабыз. Егетләр, соңга калганбыз. Әркәше пружинадан ышкынгандай сикереп тора да мендәр астыннан бүреген суырып ала, карават астыннан котелогын эләктерә дә чыгып китә. Тәрәзәдән без карап калабыз. Болыт арасыннан төшкән ай яктысында буранга каршы йомылып әркәше йөгерә. Салкын буранданың җыйнак гәүдәсе алга яткан, бүрек колакчыннары самолет канатыдай җәелгән, әйтерсең аны инде дөньядагы иң көчле тормозларда туктатырлык түгел. Без ашыгыч кына чишенеп йокыга ятабыз. Хәзер иң кызыгы. Ашхана бездән 300 метрлар чамасы. Әркәш хәзер анда барып җитте. Әлбәттә, бозлы ишеккә аркылы салган тимердә ат башы кадәр йозак күрде, күңелсезләнде, аннан шикләнеп кайтырга чыкты. Һәм кайтканда барысын да аңлады. Шәфкатьсезләр булар. Үзләре укытучы булырга йөриләр, чебен иманы югаларда. Шушы салкында кешене мыскыл итәм дигәч тә, бүлмә тып-тын. Мич алдында чи усак утына гына ялтырап ята. Ясалма рәвештә гырлыйбыз. Әркәше акырын гына чишенә, мыркылдап сүгенә. Аның иң каты әйтә торган сүгене сүзе бар, әҗәткана. Шуны мыгырдый. Чыдый алмыйча пырхылдап көлеп җибәрәбез. Бүген көн әйбәт, күңелле узды. Иртәгесен без Зарифуллин белән леспромхоз конторасына китәбез. Сәгать 6-да анда инде каравылчы мичкә яккан була. Нәкъ 6-да телефон трубкасын рычагыннан алып өстәлгә куябыз. Аннан сызгырган тавыш ишетелә. Әллә кайдагы бураннар арасыннан ысылдый-ысылдый мең газап белән Мәскәү дикторының тавышы ишетелә. Район элемтә бүлегеннән диктор тавышын бүлдертә сызгырталар. Сторож карт әйтә, ишетелсен өчен тог өстиләр ди. Зарифуллин белән без көн аралаш диярлек шулай радио тыңлыйбыз. Сугыш бетсә, хәбәрсез югалган абыйсы һич шиксез табылыр дип ышана Зарифуллин. Мичтә шартлый-шартлый коры утын яна. Сторож карт мич каршында тәмәке суыра. Тыштагы салкын буранда өй түбәләре чытырдап ала. Мәскәүдән җанга якын тавыш ишетелә. Икенче һәм өченче Украина фронты гаскәрләре январь аенда дошманның куәтле контрударларын кире кагып, аның элек чолгап алынган эре группировкасын тулысынча юк иттеләр. Һәм 13 февральдә Совинформбюро хәбәрен ишеткәч, кышкы салкында тиздән бетәр кебек тоела. Без Гыйззәтуллин алып кайткан чәйне бергәләп эчәргә тулай торакка китәбез. Кайнар чәйгә император Веспасиан да килеп утыра. Сугыш турында хикәяләр. Складта бәрәңге әрчегән төнне күңелле була. Беренчедән, ул төнне буе ашыйсың, кәбестә, кишер, суган, нәрсә бар барсында. Икенчедән, ул төннән соң дәрескә бармаска рөхсәт ителә. Иртән сәгать 3-ләрдә кайтып йокыга таласың. Минем иртәгә дәрескә барасы юк бит әле дип йокыга яту үзе бер ләззәт. Иртән кычкырышып сикереп торалар, чәйгә йөгерәләр, бераздан бүлмәне җыештыралар. Син буларның барсын да сизеп йоклыйсың. Аның сайын йокыга тәм керә бара. Менә сине караватың нең белән күтәреп күчерәләр, менә кемдер мыш-мыш килеп синең карават астында идән юа, җафалана, ә синең эш йоклау. Рәхәт бу дөнья. Менә сине яңадан үз урыныңа күчерәләр. Ашыгып дәрескә чыгып йөгерәләр. Бүтән төкләрең белән сизеп йоклыйсың.
Менә педагогика укытучысы класска керде. Менә берәүне бастырды. Теге малай әлбәттә газап чигә. Ә син киерелеп йоклыйсың. Сиңа бу вакытта берни дә кирәк түгел. Мәктәпкәчә яшьтәге балаларга физик тәрбия бирү мәсьәләсе дә, гөберле баканың аш казаны системасы да, хәтта Елизавета патшаның ничә күлмәге булуы мәсьәләсе дә сине кызыксындырмый. Ләкин складта уздырган төннең тагын бер күңелле ягы бар әле. Склад мөдире һәм шундагы бөтен складларның төнге каравылчысы Сабир абзый хикәяче. Искиткеч ипле, җайлы кеше. Педучилищеның каравылчысы да педагогикны белә торган кеше була икән. Ул төннәр буе утырып сөйләргә ярата. Сабир абзый мичтән күмер алып тәмәкесен көйрәтә, тирән сулап куя. Бүреген салып яртылаш агарган чәчләрен сыйпап ала. Миңа ничә яшь дип уйлыйсыз? Без кишер, кәбестә тутырган авызларыбызны ярым ачып аптырап калабыз. 50? 60? Юк, ди Сабир абзый. Миңа нибары 48, бергез дә белмәдегез. Ә бу чәч нидән агарган дип уйлыйсыз? Без тагын җавап биргә омтылып карыйбыз. Җафа күрүдән, кайгы хәсрәт күп күрелгәннән. Әлтәфи мәсьәләне биологик юл белән чишмәкче була. Организмда тиешле витамин җитмәгәнлектән янәсе. Юк, диде Сабир абзый борыннан акрын төтенереп. Беренче тапкыр фашистлар белән очрашканда шулай агардым. Ярты сәгать эчендә. Сезнең кеше асканны күргәнегез бармы? Юк. Күргә язмасын. 41-нче елны Смоленск өлкәсендә беренче тапкыр разведкага бардым. Мин разведкада идем яралганча. Үзебезнең старший лейтенант, мин и тагын бер латыш малае. Таза, әллә ничә фашистыңнан кәтлит ясарлык. Минем дә куәтле вакыт. Төн уртасында шушып кереп, авыл кырыендагы бер ташландык мунчаның очырмасына урнаштык. Задание авылда нинди часть тора, штаб йорты кайда, таш юлдан нинди техника килә, һәммәсен дә хәтергә алырга. Атарга тавыш чыгарга ярамый. Бездән мәгълүмат алып кайту гына сорала. Яктырды. Ширек түбә ярагыннан карап ятабыз. Кая эләккәнбез дип уйлыйсыз? Авыл советы йорты янына. Авыл читендә 2 катлы йорт. Бездән нибары 50-60 метр читтә. Урам тулы мотоцикллар, иртән хәрәкәт башланды. Тын да алмый ятабыз. Безгә төшкермичә, ютәлләмичә көн уздырасы гына калды. Безнең позиция шәп. Күзәтәбез. Немец малайлары шат күңелле халык булып чыкты. Штаб малайлары булды ахрысы. Урамга чыгып котелоктан су салып юындылар, бер-берсенә су сибештеләр, шау да шу иттеләр, берсе артист шикелле кыланып әллә ни әкәмәтләр ясап күрсәтте. Җырлады, бийде, мин сиңа әйтим. Үзләренчә кычкырышалар, ихахайлап көләләр. Белми бит адам баласы үзләренең уч төбендә кебек күзәтү астында икәнен белми. Одним словом, бу егетләр ошады миңа. Неужели шушындай шат чырайлы таза егетләр безнең җирдә кеше талап бала-чага карт кырына атып йөриләр, мин әйтәм. Сабир абзый авыр сулап тынала. Аның тәмәкесе инде болай гына төтенли, ул аны суырмый да. Күзләрен билгесез бушлыкка тери, күз алмаларында мичнең кызгылт ялкыннары чагылып ала. Шуннан нәрсә булды дип уйлыйсыз? Сәгать нәкъ 10-да ябык машина килеп туктады. Уен көлке бетте, урам буйлап фашистлар йөгереште. Шау-шу китереп халык җыйдылар. Картлар да бала-чага. Фашист солдатлары автоматларын таккан килеш стройга тезелделәр. Площадь тынды. Минем нервлар ышкынды бугай, дерелдим икән. Иске мунча селкенә башлады. Старший лейтенант шыпырт кына әйтә, ир кеше бул Гарипов, ди. Хәзер ди булар җәза оештырачаклар, әнә ди күр. Шиткәрәк карасам, исләрем, акылларым китте. Баулар, кылгалар асылган физкультура станы була бит әле. Шуның бер бауына элмәк ясап яталар. Минем күзне әллә ниткән пәрдә каплады. Кыймылдарга ярамый, әтәгеләр тыныч. Иптәшләрне әйтәм.
Алар инде әллә нишәнче тапкырын. Миңа нәрсә, мин үз гомеремдә тавык суймаган кеше. Тәбегә койрыгыннан гына эләккән тычканнарны кызганып, ычкындырып йөри идем мин. Шулай ятабыз. Зур ләшәнникләре чыкты. Янында йөгерешеп офицерлар йөри. Ябык машинаны ачтылар. Кем чыкты дип уйлыйсыз? Куллары артка бәйләнгән күлмәксез бер ир. Кыйналган, бөтен тәне бите кан, шеш, кара янган. Старший лейтенант биноклен сузды. Карыйм, таза гына бер ир. Кара чалбардан, күн итектән, бер күзе агып чыккан бичараның. Төрткәләп элмәк астына алып килделәр. Элмәк астына бер полуторка кереп туктады. Баскыч китереп сөйәделәр. Муйнына элмәкне кирттеләр. Площадь тып-тын. Бираздан полуторкага 3-4 офицер менеп басты. Ялт иткән папкалар бар. Шунда берсе папкасын ачып, фашист телендә нәрсәдер укый башлады. Безгә начар ишетелә. Игътибар беләнрәк тыңласак, янында берсе русчага әйләндереп тора икән. Аңладык, кичә генә авылга партизан һөҗүме булган икән. Бу партизан күрәсең эләккән. Предатель табылгандыр инде. Бөтенесен белеп сөйләгәндә әйтте. Коммунист ди, сугышка хәтле шушы зур авылда мәктәп директоры булган ди, партоешма секретаре булган ди. Күрдегезме? Мәктәп директоры. Шул кешене площадьта балалар алдында. Мин бинокльне латыш егетенә суздым. Шуннан нәрсә булды дисез? Бик ачы тавыш белән үзләренчә нәрсәдер кычкырдылар да ыгы-зыгы килеп алдылар. Карыйм, машина кабинасына бер фашист кирип тә китте. Мин һаман өмет итәм әле. Бу дим куркыту гынадыр. Халыкны өркүтү генәдер дим. Сабир абзыйның куллары калтырый башлады. Ул яңадан тәмәке төргә азаплана иде. Шуннан машинаны кабыздык бу. Газ бирде, кузгалмакчы була. Кабинадан башын чыгарып кузовка карый. Теге директор тора бичара, бер хәрәкәтсез. Менә бер заман машина кузгалды. Теге бичара чайкалып китте. Мин күзләремне йомдым. Тишем тишкә бәрелгәнен хәтерлим. Шунда сизәм, пилоткам баштан чыгып маташа. Бу нәрсә булыр дим. Без тында аларга куркып тыңлыйбыз. Сезнең шәш урап торды дигәнне ишеткәнегез бармы? Менә шул. Шәшләр кирпе нәсе кебек үрә торган. Пилотка күтәрелгән. Үземне кемдер селкеткәнгә айнып киттем. Старший лейтенантның беләгенә чытырдатып ябышканмын икән. Карадым, гәүдә чайкалып бөтерелеп тора. Площадьта коточкыч елау тавышы. Әбиләр берүзлексез шукыналар, китте тавыш. Мылтык аскан егетләр аларны төрткәләп тарата, куа башладылар. Берсенең кулында противогаз горловинасы. Аны ишеткән бар иде, имеш шуның очына ташмы, тимерме тыгып калдыралар икән дип. Халыкны куа-куа без яткан җирдән 20 метр арадан узды бу. Таныдым. Теге иртән штаб янында бөтен немецны көлдереп артист булып кыланганы икән. Зверь дип белерсең, карт кырыны кыйный. Сабир абзый тынсыз тора. Ул кисәкләп сөйли, барсын да рәттән түгел. Менә үз кешеңне фашистлар үтерәгәне шулай карап тора әле син. Ә бит бездә корал, граната, ярдәм итәргә ярамый. Безнең задание аерым. Дөрес, без байып кайттык. Без алып кайткан сведенияларга бик кыйммәткә төште. Ну, теге момент әнә минем дә чәчләрен нишләткән. Хәзер менә каты әйбер ашый алмыйм. Шул моментта тешне каты кысып, мускулларын имгәткәнмен. Да, фашист кабахәт халык ул. Аларның җир йөзендә эзләрен калдырмаска кирәк. Мин, ди Сабир абзый, 41-нче елның көзендә Белый янында контузия алдым. Смоленск юнәлешендә.
Аннан госпитальдан чыккач, Сталинградка эләктем. Ишеткәнегез бармы? Тота. Мин актык камчы таңга хәтле көрәштем. Шушы җөмләдә ул һәр вакыт шулай авазларны бутый. Ни хикмәт? Татар халкының йөзенә тап төшермәдем. Кәбестә күшәне кимерә-кимерә тыңлыйбыз. Ул мичтәге утлы күмерне кисәү таягы белән әвәләп китерә дә тәмәкесенә ут ала. Бәрәңгәр чилеп беткән, бакларга тутырылган, иртәгесен ашхана кешеләре аны килеп алып китәчәкләр. Бәрәңге кабыгын училищеның атына дип конюх алып китәчәк. Кем белә? Атка гынамы ул? Смоленск янында бер карт белән карчыкта кунарга туры килде. Сөйләшә киттек. Син ди карт кем? Казакмы, монголмы? Мин әйтәм татар. Кайсы татар? Казанскиймы, Сибирскиймы? Казанский мин әйтәм. Карт та, карчык та шунда бер нәрсә сөйләделәр. Аларның өендә фрицларның штабы булган. Кара төнне буларның өенә солдатлар бер партизанка тотып китергәннәр. Өстендә телогрейка, 2 толым чәче асланып тора ди. Кара кашлы, кыңгырт битле, кара күзле 18-19 яшьлек бер әйбәт сылу кыз ди. Кыйнаганнар теге дуңгызлар. Ләммим бер сүздә дәшмәгән бичара. Таң атканча ләммим. Таң атканда үзләре алгы өйгә кереп йокыга яткач, карчык бу бичараның янына килгән. Кайнар чәй биргән, эчкән теге дәшмәгән. Карчык сораган: "Кызым, булар сине харап итә бит. Атаң-анаң бармы? Син кем? Миннән тел яшермә" дигән. Шунда теге кызның авызыннан бердән бер сүз чыккан. Мин дигән татарка. Менә бүтән сүзе шул булган. Мин татарка. Иртән аны алып чыгып киткәннәр. Кая, нәрсәгә? Сабир абзый авыр сулый. Фашистларның билгеле инде. Мәсхәрә әйтәләр дә тотып аталар. Менә балалар, фашист кем ул? Менә балалар, фашист кем ул? Без тып-тын калып тыңлыйбыз. Училищеның күп укытучылары дәрестә мондый тынлыкка ирешү турында хыялланалар гына. Госпитальдән кайткач, Александровкада көтү көттем. Колхоз көтүен. Күрше колхозның шапкан люцерна басуына кергәнмен. Председателе килеп чыкты. Күзләре ут уйный, карарга куркырсың. Син ди, шундый майди, границаның кайда икәнен беләсеңме ди? Беләм, мин әйтәм, как же? Кайда белсәң әйт. Безнең граница, мин әйтәм, Берлинның центральный урамында. Телсез калды. Әле син монда нишләп йөрисең, мин әйтәм? Әле синең тазалык белән монда йөрисе түгел, тегендә дим. Тфу, дип тикереп китте. Сабир абзый янына кич утырга военрук Родионов та килгәли. Родионов майорның чынысы. Авызында 2 алтын теше бар, госпитальдә 2 кабыргасын алганнар. Семьясын югалткан, үзе көнчыгышта хезмәт иткән икән. Хатыны 41 елның июнендә бала белән Киевка әтиләренә кунакка киткән булган. Шуннан сугыш. Родионов Киев хәрабәләрен күргән, Киевны азат иткән, әмма семьясын тапмаган. Ләкин гомере буе көнчыгышта хезмәт иткәнлектән, ул бөек ватан сугышын түгел, һәр вакыт Япония чигендәге хәлләрне генә сөйли. Ул Хәсән күле вакыйгаларында катнашкан, Монголиядә булган, Камчаткада яшәгән. Сахалинда японнардан 100 метр арада заставада торган. Класста дәрес алып барганда арткы парталардагы студентларга ул: "Эй, на Камчатке!" дип кычкыра. "Камчатка шумит!" дип тавышны туктата. Складта тимер мич янында тәмәке тартканда ул безне күрми дә, белми дә. Сабир абзый белән генә сөйләшә. Сабир абзый фрицлар турында, тегесе гел самурайлар турында сөйлиләр. Родионов сүз туктаган арада кисәү таягы белән мичне актара-актара җырлый. Гел бер җырны.
На дальней границе посты станицы. Көйін білмәсә дә, бу җырга Сабир абзый да шыңшып кушыла. Дөнья күргән, сугыш күргән бу ике ир безнең өчен ул минутта җир шарының иң бөек, иң даһи кешеләренә әйләнәләр. Родионовның җырлаган вакытта күзләре дымлана. Враги убежали от красной границы. Пляшите, снежинки, играй, ветерок. Прощай, Забайкалье, прощайте, станицы. Бойцы отстояли советский Восток. Родионов шинелен чишә. Аның гимнастеркасының күкрәгендә сары кызыл тасмалар. Бу фәлән тапкыр яраланган, фәлән тапкыр контузия алган дигән сүз. Складтан без теләмичә генә таралышабыз. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. Укытучы хатын күгәргән бармаклары белән пианино клавишларына баса да шулай җырлый. Класста борын туңарлык салкын. Тышта бүген дә рәхимсез буран. Аякларда чабата, өзлеп ашыйсы килә. Һәркем сәгать 2-не көтә. Сәгать 2-дә ашханәдә берәр савыт өшегән кәбестә шулпасы бирелә. Аның өстендә тәңкәләр йөзеп йөри. Ашхана мөдире әйтә, һәр бала башына 5 грамм көнбагыш мае салына ди. Күз алдында әнә шулар. Ләкин күгәргән бармаклы апа шыгырдап каткан ботинкалары белән пианиноның педальләренә баскан да балаларны җырлата. До, си, ля, соль, фа, ми, ре, до. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. Әле кашан гына бәрәңге басуларыннан, урамдагы питомник кешеләреннән, ындыр табакларыннан аерылып килгән чабатылы малайлар, тула оеклы кызлар, до белән реның тыштагы буранга ни катышы барлыгын аңлый алмыйча гаҗәпләнеп тавыш бирәләр. До, ре, ми. Педагогия училищесына быел бик күп балалар алдылар. Дөрес, кайберләре ипи карточкасына кызыгып килде. Сугыш һәркемне тамак мәсьәләсенә аек карарга өйрәтте. Әнә шуңа күрә пианино янында утырган бу күгәргән иренле чандыр латыш хатыныннан берәү дә көлми. Ул бер латыш коммунистының хатыны. Аның иреннән 3нче ел инде хат килми. 41нче елда бу хатын эвакуация белән монда кайткан һәм юка пальто, юка кара ботинка белән кыш уздыра. Ә программа бер нәрсә белән дә исәпләшми. Бүген җыр дәресе 2 сәгать. Тәнәфестә кул сугыш уйнап бераз җылындылар. Кызлар җылы эзләп агартылмаган мичкә аркалары белән сырыштылар. Звонок булды. Салкыннан күгәреп туңган укытучы тагын пианино клавишларына басты. Программа буенча без сезнең белән бүген «Ой ты, зимушка, зима» дигән җырны өйрәнергә тиешбез, диде ул. Ә тышта рәхимсез буран улый. Ашхана ачылырга нәкъ 1 сәгать бар әле. Салкын класста төрле партада төрлечә сыйык тавышлар, долар, рылар, миләр күтәрелеп,
бер гомуми хор тәшкил иттеләр. Ах ты, зимушка, зима белоснежная пришла, эй, ай да люли, белоснежная пришла. Бу җыр күңелләрне тагы да шытты. Юк, моны элекке заманда толып яки шикмән киеп чана башына утырган почта станциясында кайнар борщ ашап чыккан кызыл битле кучер җырлагандыр. Яки тук карынлы, каны уйнап торган яшь күсар кибит кешендә барганда дәртләнеп җырлагандыр. Эх, бу рәхимсез программаны. Бер генә дә бу салкын класста моны җырлыйсы килми бит. Моны җырлагач, тыштагы буран тагын да кытырыбрак китә кебек. Ләкин җырларга кирәк шул. Белоснежная пришла, все дорожки замела, эй, ай да люли, все дорожки замела. Ашханадагы тетя Поля инде озын саплы чүмече белән кәбестә шулпасы бушатадыр. Ашхана түшәменнән инде тамчы тамадыр. Өстендә балык күзедәй 3-4 май тәңкәсе йөзгән шулпа никадәр тәмле. Все дорожки и пути, и не встать, и не пройти. Эй, ай да люли, и не встать, и не пройти. Башлангыч классларның программасында менә бу җыр бар, ди укытучы хатын, ботинкаларын педальдан алып. Ягез әле, тагын бер тапкыр кабатлыйк. Ах ты, зимушка, зима. Бәлки, туңган аякларын, күшеккән кулларын. Ачлыкны онытып, ул да бу җырны булай гына, программада булган гына җырлап утырадыр. Бәлки, күңеле белән ул үзенең туган җире Латвиянең сагыз исе килеп торган нарат урманы эчендә йөридер. Хыялы белән бәлки ул юка ботинка эчендә каткан аякларын Балтик диңгезе буендагы сары җылы эре кумда бастырып торадыр. Ярмалы карны шәфкатьсез рәвештә биткә бара торган тыштагы буран, бәлки аңа июль аендагы диңгезнең ак дулкыннар валын салмак кына Рига пляжына тәгәрәтүен хәтерләтәдер. Бәлки чыннан да шулайдыр. Программа менә дәрес ахырында кабатларга, материалны ныгытырга куша. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. Кайда да матурдыр. Җәйге каникулга кайткач, Гыйззәтуллинның бер көне авыл белән танышып үтте. Аларның авылында зур су юк. Әвәл-әвәл төннән суны көрәкләр белән кәс кисеп буып куялар да, бала-чага, каз-үрдәк шунда ята. Эссе көнне ул су бик җылы була. Кояшны аз гына болыт капласа, суына. Бала-чага бик күп җыелса, су булганчыклана, судан чыкканда борын асларына, ияккә, күкрәк чокырларына ләм утырган була. Җәй бик коры килгәндә ул суда кибә. Эссе көннәрдә каз-үрдәк авызын ачып, әлсерәп, тавышлары бетеп тилмереп йөри. Аппак казлар каралып, кирләнеп бетәләр, хуҗаларына мөлдерәтеп карап, каңгырашып, капка күләгәсендә торалар. Авылда су кибү зур эш. Моны бөтен тереклек иясе авыр кичерә. Дөрес, эчәргә су бар. Авылның 3-4 җиреннән менә дигән чишмә чыга. Һәр чишмәнең үз исеме бар. Чишмә суы кимеми,
әмма инеш суы кипкәч, казлар каралгач, Гыйззәтуллинның сынаганы бар, халыкның табигате бозыла, кеше үзеннән үзе холыксызлана. Холыксызланган кеше моның сәбәбен белми, аңламый, әмма Гыйззәтуллин моны бик яхшы аңлый. Сусызлык хикмәте бу. Училищеда укый башлагач, Гыйззәтуллин үзенең бу күзәтүләрен тагы да тирәнәйтте. Бигрәк тә психология фән өйрәнгәннән соң. Аның инде үзе нык ышанган билгеле бер карашлар системасы бар. Бөтенләй сусыз авыллар була, анда күйе белән генә көн күрәләр. Ярым йорты сул авыллар була, алар уртасыннан инеш ага, шишмәләр ага, кичерәк кенә буалар була. Зур сул авыллар бар. Авыл читендә көзгедә ялтырап болын суы җәелеп ята. Җилле көннәрдә ул су ярларына шап-шуп бәрелеп утыра. Су үсләрендә төнбоек, яр кырыйларында серле куркыныч камышлыклар. Бакча башларында әллә ниткән басмалар, таллыклар, тугайлар. Халыкның мораль сыйфатлары Гыйззәтуллин фикеренчә әнә шуңа бәйле. Ул хәзер белә, зур сулы авылның халкы әйбәтрәк холыклы була. Вакшыл булмый, киң күңелле, шәхси байлык туплау өчен артык көчәнми, әмма хөр тормышны ярата. Эшне җиңелдән эшлиләр. Сусыз авыл халкы киресенчә, вак холыклы, гайбәтчән, көнче була. Ирләрендә ирлек сыйфаты җитми, хатын-кызны каһәрләүчән булалар. Саранлык, байырга омтылучанлык белән аерылып торалар. Аларны да гаепләп булмый. Менә син мин кибәрлек өстендә йон ыек баш киеп арпа сугуда эшләп кара, ыек башыңа ничә миллион арпа кылчыгы җыелыр икән. Шуның белән көне буе йөр. Колак тишегеңә, борыныңа тузан, күлмәк эченә кылчык кибәк тулсын. Шул көе көне буе эшләп кара да, иртәгесен тагын шул киемне ки. Зур сулы авылың нәрсә аның? Эштән кайталар да, шишенеп ташлап суга чумалар. Колач салып, куш аяклап тибеп бер йөзәләр. Анадан яңадан туган кебек буласың. Ул арада шул ук суда кер чайкап алалар, ул арада эссе кояш астында кер кибеп тә өлгерә. Зур сулы авылда тузан да булмый. Шишмәле, инешле авылның да эш ярыйсы. Булар колхоз эшендә бик актив. Буларның колхоз һәр вакыт алда, каралты кура таза, холык-фигыль уртача. Шишмәле авылның тагын бер ягы бар. Шишмә тавышын ишетеп үскән бала моңлы була. Мәсәлән, Гыйззәтуллин үзе. Гыйззәтуллин җырлый белми, әмма аның күңеле тулы моң. Аның йөрәгендә һәр вакыт бер җыр яши. Гыйззәтуллинның күңеле гел шуны җырлый. Моңлы балага җитә ул, күгәрчен гөрләседе, дип кабатлый. Дөрес, моңлылыкның сәбәбен Гыйззәтуллин әле тагын бер нәрсәдән күрә. Аларның авылы урманга терәлеп кенә урнашкан. Авылның кайсы гына капкасыннан чыгып китмә, 2 чакрым юл үтсәң, урман. Шишмә буенда уйнап, аякларын чибиләтеп, 2-3 ел уздырган адәм баласының шуннан алдагы яшьлеге урман белән бәйле. Гыйззәтуллин әллә кайчан ук сугыш дигән нәрсәле төшкә дә кермәгән заманда ук беренче тапкыр урманга барган иде. Әтисе белән. Сезнең пешән салган тимер хотлы арбада җәйге матур көнне ат белән урманда йөргәнегез бармы? Әтисе атны туарып бер чыршы астына кертеп бәйләде. Көн үзәгендә кигәвеннән шулай гына котыла аласың. Үзе пешән чапты. Гыйззәтуллин, ул вакытта аның фамилиясе юк, ул нибары Нурулла исемле бер малай иде. Шунда бик абагалар арасында йөрде. Урмандагы тавыш. Әнә карт юкә башыннан торып күке кычкыра. Әнә куйлыктан көр дигән тавыш ишетелә. Әнә ана тилгәнне эзләп бала тилгән елый. Пилдерек. Тагын әллә ниткән тавышлар. Улым, сак бул, иске төп башында йылан ята торган була диде әтисе. Гыйззәтуллинның саф миенә бу сүз мәңгелек булып уйлап калды. Ширек төп башында кояшлы көннәрне йылан җылынып ята икән. Урман үзенең серле йырткычлары, җәнлекләре, кошлары белән бөтен бер дөнья иде. Кемдер пешән җыйганда имеш, кочагы белән пешән алган икән. Беләгенә кагылып йылан төшеп киткән. Бер авылның бер кыз җиләктән кайтышлый агач төбенә утырган икән. Утыра торгач изелеп йокыга киткән. Төшендә бик
күп итеп су эчкәнен күргән. Эчә икән, бер дә сусаганы бетми икән. Өйенә кайткач билгеле булган, эченә йылан кергән ди. Бер генә доктор да чыгара алмагач, фәлән авылның фәлән карчыкка алып барганнар. Карчык теге кызга учлап тоз йоттырган, эссе мунчага алып кирип бик каты тирләткән, эчәренә бирмәгән, янына табак белән сөт куйган. Бираздан теге кызның бик нык эче бара башлаган, һәм сусызлыкка чыдый алмыйча теге йылан сөтле табакка чыгып шумган. Фәлән абзый бер йыланның балалаганын карап торган. Ана йылан агачның бер ботагына чолганы басылынган ди. Үзе булгана чайкала, чайкалган сайын бер бала эченнән чыгып җиргә төшә ди. Һәм шунда ук шушып китеп тә бара икән. Бер абзыйны атлы арбада барганда йылан куган. Түп-түгәрәк тәгәрмәч булып ясалган да коточкыч тизлек белән алга таба тәгәрәп куа ди. Урман белән ике арада бер сазлык бар. Анда шишмәле елга ага, таллар, камышлар үсә. Кара болыт белән давыл килгән вакытларда шул камышлык арасыннан әллә ниткән ыңгырашкан тавыш ишетелә ди. Монысы аҗдаһа имеш. Урманда йылан гына түгел, бурсык дигән йырткыч та бик хәтәр нәрсә икән. Әллә кайсы авылның бер кыз адашып урманда кунган икән. Иртәгесен табып алганнар. Бер җиренә дә тимәгәннәр, бары тик бурсык ике күзен генә алган да беткәнче канын эчкән ди. Анысы кура җиләге күп булган урыннарда яши икән. Бүре. Гыйзатуллинның анысын үзе дә күргәне бар. Урман аланында атлар көткәндә бер тайның ал санын тешләп тиресен умырып киткән иде. Шуннан соң атлар көне буе тынычлана алмадылар. Гел пошкырдылар, аз гына бер чит тавыш ишетелсә, хәзер түгәрәк ясап тайларны уратып ала торган булдылар. Ул ат саклаулар. Ат саклаган төндәге урманнар, ул төнге урмандагы тавышлар. Бар шундый бер урман кошы. Караңгы төн урталарында шомлы итеп кычкырып ала. Ху-ху-ху! Дип йөрәкләрне тетрәтә. Бер вакыт төн уртасында бүре улаган тавышка уяндылар. Олы малайлар бер-берсенә дәшеп урыннарыннан тордылар. Гыйзатуллин шалашның түрендә җиргә сеңде. Нәрсә булыр? Куркак, нәрсә булыр? Куркак булып та каласы килми иде. Алыракларга ияреп ул да чыкты. Күк йөзен болыт каплаган, күзгә төртсәң күренмәслек. Яңгыр исе килә. Атлар пышкыра-пышкыра йөренәләр, ләкин куркынмаганнар, үлән мекердәтәләр. Ләкин теге тавыш. Ул тавыш җанны ишетә. Егетләр сүнеп барган учактан бер-ике кисәү алалар да куйлыкка кирип китәләр. Гыйзатуллин ут янында кала. Бер вакыт куйлыкта көлгән тавыш. Урманчы гәрә икән. Якында гына пишәнчеләр кунып ята иде. Алар арасында Хәят та бар. Гәрәй белән алар бик дус дип сөйлиләр иде. Гәрәй кайбер төнне Хәят белән күрешергә дип килә дә, алдан сөйләшенгән буенча бүре төсле улый. Атлар шуңа күрә үлән мекердәткәннәр икән. Бүрегә кагылышлы әллә никадәр хәвефле хәлләр ишетеп үсте Гыйзатуллин. Бер авылның имеш ике малай яз көне бүре оясының эзенә төшкәннәр. Капчык алып урманга киткәннәр. Ана бүренең ауга чыгып киткәнен саклап торганнар да, олырагы энесен сакта калдырып, уяга кирип киткән. Тыныч кына бүре балаларын капчыгына тутырып ята икән бу. Ана бүре кайтып җиткән. Кечкенә энесе кычкырырга курыккан, бүре гадәт буенча арты белән шушып уясына кирип киткән. Бүре койрыгы аркасына кагылгач, теге малай үзенең артыннан энесе кергән дип белеп, «Кермә дип әйттем ич мин сиңа!» дип кычкырып җибәргән. Бүре имеш куркуыннан уяның авызын җимереп чыгып чапкан. Гыйзатуллин яшь чакта урманда аюуда булган. Һәр хәлдә алар урамындагы бер колаклы Әхмәтша карт дигән кеше шулай сөйли. Имеш, бер вакыт урманда Әхмәтша карт ауган агач өстендә ике аю баласының уйнап йөрүен күреп, иссез акылсыз булып торган. Үзләре түгәрәк, үзләре сөйкемле, үзләре аңгыра сыман ди, мер-мер килеп берсен-берсе төртеп төшереп уйныйлар икән.
Авызын ачып торган Әхмәтша картның шул вакытта уң ягына шундый иттереп китереп салганнар, ул сөрлегә 6-7 метр йөгереп барып җиргә сеңгән. Нәрсә булган аңламыйча сикереп торса, каршында арт аякларына баскан дәү аю тора ди. Аны-моны уйлап бетергәнче, аю Әхмәтша агайның ягына тагын берне шундый итеп биргән. Бичара карт бөтенләй әллә кая очып китеп барып төшкән. Аңына килә алмыйча яткан. Аңына килеп урыннан торса, бер колак юк, яңак сөяге үзенең урыныннан чыккан, бер күзе күрмәс булган ди. Аны аю үз балаларын карап торганны әнә шулай ишатмаган. Урман шундый хәлләргә бик бай иде. Кичен кояш баткач, бала-чага капка төбенә чыгып утыра иде. Шунда иртәгә кайсы тирәгә җиләккә барасы, кай тирәдә карлыган бик күп, шулар турында сөйләшенә һәм иртәге көнгә планнар корыла иде. Ара-тирә урмандагы төрле хәлләр турында да сөйләп алалар. Шул вакытта Гыйззатуллин урман ягына карап ала. Җәйге кыска төннең урман ягында инде аклыгы беленә. Шул сыек аклык фонында дәһшәтле калын кара стена булып урман күренә. Ах, андагы серле куркыныч дөнья. Элек шулай иде. Сугыш башлануга буларның берсе дә калмады. Ирләр бетте, атлар сирәгәйде, бөтен кеше кул арбасы ясатып алды. Урманнан утын ташу кытышкыч бер газапка әйләнде. Тәртә эченә керәсең дә, түбән карап, ат урынына тартасың да тартасың. Яңгыр ява, юл сөрелә, таулар очрый, һаман тартасың. Тәртә эчендә мәктәп баласы, буй җиткән сылу кыз, бер аягы гүрдә тора торган карт карчык. Бигрәк тә җиткән кызлар моның белән каһәрләнә. Арбаларын юл өстенә ташлап, алар утырып елыйлар. Урмансыз җиргә кияүгә чыгарга гына насыйп булсын иде, анда да кеше яши бит диләр. Бу сүзләргә Гыйззатуллин баштарак юләрлек дип караган иде. Ә менә хәзер ил җир күргәч уйлый башлады. Чыннан да, бөтенләй урмансыз җирләрдә дә адәм баласы яши бит. Алар хәтта кул арбасының нәрсә икәнен дә белмиләр. Ничек алай була ул? Урман сугыш башлангач рухи яктан корыды. Ни аю, ни бүре, ни бурсык. Каяндыр җиләк талаучы явыз малайлар килеп чыкты. Буларны башта лесничий Милюшин малайлары дип белделәр. Имеш госпитальләр өчен җиләк киптерү заданиесе җиткерелгән икән диделәр. Моның белән Әхмәтша карт кына килешмәде. Миләүшиннең малайлары бик тәртипле егетләр. Алар студентлар начар эш эшләп йөрмәсләр диде. Гыйззатуллин 41 елның җәендә бу талаучыларны үз күзе белән күрде. Башта куйлыкта шырыйлап кычкырган, елаган тавышлар ишетелде. Урман әллә нинди тавышлар белән тулды. Гыйззатуллин куралар арасында бер үзе йөри. Кычкырмакчы булды, тавышы чыкмады, шуңа күрә үзе дә аңламастан кичкенә кастрюлен муйныннан алып кулына тотты да туп-туры юлга чыкты. Чыкса, 50-60 адым ераклыкта җиткән чәчле таза гына бер егет басып тора икән. Егет сызгырып та җибәрде, Гыйззатуллинга таба лап-луп атлап йөгерә дә башлады. Гыйззатуллин кай якка чапкан аңышмастан юл буйлап элдертте. Аның күзен кан басты. Әхмәтша агай сөйли торган иде. Бүре куа башласа, куянның ике күзен кан баса да, бүредән качасы урынга гел бүрегә таба чаба дип. Бу кушу күпмегә кадәр дәвам иткән булыр иде, әмма урман юлы бик хәтәр бит ул. Юл аркылы узган бер агач тамырына Гыйззатуллинның чабата башы эләкте дә ул сөрлектә. Бөтен хутына алга таба ыргылып барган гәүдә кинәт ритмнан чыгуга, Гыйззатуллин иң беренче эш итеп кулындагы кастрюлен алга таба очыртты. Кастрюль 10 метрлар чамасы һавада очып баргач, ширәм баскан юлга төшеп тәгәрәп китте. Гыйззатуллин үзе исә әле ул урында гына туктый алмыйча, алга таба тагы да узып гөрселдәп барып төште. Кастрюль һавага очканны күргәч, теге егет тә йөгерүдән туктады. Бераздан Гыйззатуллин куак төбендә шыкаеп утырган күрше карчыгы Миңлебикә тине күреп алды. Аның дәү чиләге тулы иде.
Гыйззәтуллин елый-елый аңа әле генә булган хәлне сөйләде һәм шуның белән әбине харап итә язды. Тагын лоп-лоп атлап йөгергән тавыш ишетелде. Һәм кураларны сытып, иләмсез зур ботинкалы, кояшта янган битле, җиткән чәчле, сипкелле бер егет булар янына килеп басты. Егетнең кулында буш су чиләге иде. Миңлебикәтти утырган җиреннән торды да, алъяпкыч итәге белән авызын каплабрак, еламсырап егеткә дәште. «Урыс, җаным, пожалуйста!» дип ялынды. Караса, күрше авылдагы бер туган сеңлесе Гаделнисаның ФЗОдан качкан малае Габделфәрд икән. «Менә сиңа Миләүшин малае!» Егет тәтелсез калды. Нәрсә әйтергә дә белмәде. Килгәне бушка китмәсен дип, Гыйззәтуллинның яңагына ут күренерлек иттереп берне бирде дә торып чапты. Шуннан бирле авыл халкы җиләк талаучыдан курыкмый башлады. Сугыш шулай итеп урманның бөтен серен, бөтен романтикасын бетерде. Ул хәзер гади бер йорт җылытучы, тамак туйдыручыга әйләнде. Ләкин бу яхшылыкларны ул бик зур газаплар аркылы гына җиткерде. Училищеда белем алып кайткан Гыйззәтуллин урманның әнә шул романтик сыйфатлары югалуын бик авыр кичерде. Урман аңа бик кызганыч булып тоелды. Әмма авыл үзгәрмәгән диярлек. Читтә йөрү, белем алу уен эш түгел. Гыйззәтуллин барысына да фәнни-фәлсәфи күзлектән карый хәзер. Менә тарих укытучысы күп сөйләде. Киләчәктә авыл белән шәһәр арасында аерма бетәчәк диде. Гыйззәтуллинны бу нәрсә борчуга салды. Кайчан бетәчәк ул аерма? Тарих укытучысы әйтә, сугыш тамамлангач, бу процесс тизләнәчәк ди. Ничек инде шушы чишмәләрне бетерәсең? Гыйззәтуллиннарның бакча башындагы ак мунчаны нигә бетерергә? Дөрес, Гыйззәтуллин мунчага бик яратып йөрүчеләрдән түгел. Элек-электәннән бик сирәк керә иде ул аңа. Әмма керә. Мунча үзләренеке. Мунчадан чыгып мәктәпкә килгән көнне Гыйззәтуллинны бөтен мәктәп мыскыл итә иде. Мыскыл итәргә сәбәбе дә бар. Кап-кара колаклы, колак тишекләрендә сабанга чыгарлык, шибиләгән кара куллы Гыйззәтуллин көннәрнең берендә кинәт кенә алсу яңаклы, матур кызгылт колаклы, чип-чиста бер мөлаем малай булып класска килеп керде. Керә. Һәм шуның белән дәрес өзелә. Класс шау итә. Апа, апа, Гыйззәтуллин мунча кергән. Апа, Гыйззәтуллинга яңа колак куйганнар. Дәрес беткәч, тәнәфес вакытында да бу тема сүндерелми. Өлкән класс малайлары чиста Гыйззәтуллинны карарга киләләр. Ә шулай да авыл мунчасы шәп нәрсә инде. Сезнең җәйге эссе көндә авыл мунчасына кергәнегез бармы? Юынып чыгасың, аның алгы бүлмәсендә акрын гына киенәсең. Дөньяны кояшта җылынган, кычыткан, алабута, мәче борчагы исе баскан. Алар мунчаның нигезендә тыгыз булып үскәннәр, тәрәзәсенең яртысын каплаганнар. Кайтышлый кычыткан баскан киртә буеннан барасың. Анда сиңа таныш исләр, сиңа таныш бүҗәкләр. Бөтен нәрсә яшәмәктә, үрчемәктә. Ә мунчадан кайткач салкын әйрән суы, әҗәйнең матур көнендә озын арба җигеп колхоз фермасына юкә миллеге ташу. Көндезгә кайтасың, шишмәгә ат сугарырга төшәсең. Атны эчерә белергә кирәк. Аның өчен сызгыра белергә кирәк. Көйләп кенә акрын гына сызгырасың. Ә ат эчә дә бераз эчкәч авызлык тимерләреннән су тамызып сиңа карап тора. Аннан тагын эчә башлый. Ә ат абзарларындагы 40-50 атның бер юлы клевер мекердәтүе. Керәсең, коридордан барасың, син җигә торган ат әллә каян сиңа дәшеп тора. Шулар бетәргә тиешмени шәһәр белән авыл арасында аерма биткәндә. Ә ындыр артыннан бозау күчерергә барган, чиләк белән апара аскан, балта тоткан Әхмәтша агайны кая куясың? Авылның бер кисәге бит ул, пускай бер колагы булмасын. Аннан соң урман тирәсендә яшәгән кешене нигә шәһәрләштерергә? Алар бөтенләй икенче төрле халык бит. Гыйззәтуллинның мәсәлән, авылдашлары берәүгә дә охшамаган. Алар үзенчә, бөтенсе кара янган, бөтенсенең кулы бирчәйгән, һәрберсеннән чыршы сагызы исе бәрелеп тора. Аз сүзлеләр, аларга эш булсын. Алар кайгыны да үзләренчә кичерәләр, дәшмичә генә.
Сугышка халыкны озатканда авылда им өчен бер кычкырып елаучы булмады. Ә башка авылларда хәлләр булган, училищеның тулай торагында кыш буена бу турда күп сөйләнде. Булар кайгыга нык кешеләр. Нигә аларны шәһәрләштерергә? Каникулга кайткан Гыйзатуллин әнә шулай авыл язмышы өчен борчылып йөрде. Авыл тирән итеп авыр гына сулый. Гыйзатуллин икенче көнне үк колхоз эшенә чыкты. Ат юк, үгез юк. Барысына да беркетелгән малайлар бар. Кала хатын-кыз белән төрле эшкә йөрергә. Июньнең 25-ләре иде. Авыл урамына 7-8 йөк машинасы килеп туктады. Гыйзатуллин моның нәрсә икән тиз аңлады. Аларның авыл клубы көздән глубинка ителгән иде. Глубинка яңа сүз, сугыш вакыты сүзе. Икмәк, бәрәңге кебек дәүләт заданиеләрен Загатзерно крахмал заводларына гына түгел, ә эшкәреге пунктларга да тупладылар. Моның әһәмияте Гыйзатуллин уйлавынча бик зур булырга тиеш иде. Дошман һөҗүме вакытында азык-төлек складлары юк ителә калса, тылда әллә никадәр яшерен складлар сакланачак иде. Бөтен халыкны бәрәңге тутырырга чакырдылар. Фронтның үзеннән үк кайткан хәрби машиналар икән. Сугышка кадәр күргәннәр бар иде. МТСта полуторка дигән бер кичкенә машина бар иде. Ягъни тонна ярым йөк тарта торган. Ә монда тимер кузовлы трехтонкалар. Шоферлары кара янган, бер-икесе мыеклы, русчалары да хикмәт. Г авазы бөтенләй юк, бөтенесе һә белән сөйләшә. Халык шул машиналарга бәрәңге тутырды. Клуб яны бензин, резинасы белән тулды. Бәрәңгенең крахмалланып чирегәнен шүпләүчеләргә өйләренә бирә тордылар. Морҗалардан төтен күтәрелде. Тамак туйды китте. Шерек бәрәңге күмәчен табадагы каймакка шыжылдатып пешерсәң, дөньядагы бөтен ризыкларың бер якта торсын. Халыкның 1-2 көнлек тормышы хәл ителде. Кич җиткәндә генә машиналарның соңгысын тутырдылар. Бәрәңгенең менә шушыннан ук турыдан-туры Украинага, сугыш барган җирләргә китәчәге күңелгә әллә ничек тәэсир итте. Кузовтагы бәрәңге инде бәрәңге булып кына түгел, әллә нинди кыйммәтле йөк булып күренде. Юлга чыгар алдыннан машиналарның берсендә колонна начальнигы бер җитешсезлек тапты. Аны рәтләгәнче авыл читенә чыгып тезелгән хәрби машиналар янында солдатлар бәләкәй генә ут яктылар. Көле төшкәч бәрәңге салдылар. Гыйзатуллин шофер солдатлар белән сөйләшеп рәхәтләнде. Һәр хәлдә Хәлил Фәтхиевич тыңлап торса, Гыйзатуллинның кыюлыгына һәм тоташ сибелгән хаталарына гаҗәпкә калыр иде. Июнь төне бер яктан караңгыланып килсә, икенче яктан яктыра башлады. Китәр вакыт җитеп килә иде. Солдатлар чиле-пешле бәрәңгене актарып алып көлә-көлә ашадылар. Берсе Симферополь кешесе икән, татарча белә иде. Ничего, Нәкәш, пешмәсә дә ашыйбыз дип, бер-ике бәрәңгене Гыйзатуллинга да алып бирде. Кызарып таң атканда гына иң алдагы машина кабынды. Аннан башкалары. Җиңү көненә кадәр Нәкәш дип берничә солдат кабинадан кул булгадылар. Сүнеп барган учак янында Гыйзатуллин бер үзе басып калды. Солдатлар белән 1-2 сәгать утыру аның рухи дөньясына иксез-чиксез байлык бирде. Менә көзен тулай торакка җыелгач сөйләргә булыр. Аларның авылында таң урман пычмагыннан ата башлый. Кызгылт нурларының иң беренчесе мәктәпкә әйләндерелгән 2 катлы мәчетнең очырма тәрәзәсенә төшә. Аннан авыл башындагы карт нарат алтын сыман төскә керә. Кайдадыр шыгырдап капка ачыла, казурдәк тавышланып ала. Кемнеңдер мунчасыннан куе төтен күтәрелә, эшкә киткәнче тымалап мунча чабынмакчылар. Ачлы-туклы авыл үзенең морҗаларыннан сыек кына төтен бөркей. Зур өметләр, матур хыяллар белән сугыш елның тагын бер көне туып килә. Кырын кычыткан баскан киртәләрдән,
су буендагы ямшәйгән мунчалардан, авыл кырыендагы ат абзарларыннан, янгын сарайының каланчасыннан, бөтен авылдан дөньяга моң тарала. Ул моң төнлә төшкән чык белән бергә күккә аша. Авыл сулый. Үзенең 60-ка якын ирен сугыш кырына озаткан авыл моң катыш җай гына сулый. Ындыр арты урамнан балта, ышланган казык күтәргән, аркан белән бозау җитәкләгән Әхмәтша карт атлый. Ат караучының ат абзары ишеген авыр шыгырдатып ачканы ишетелә. Халык озын җәйге хезмәт көнен каршылый. Шул халыкнымы җиңәр фашист? Шул чишмәләргәме, шул киртәләргә, шул бәрәңге басуларынамы фашист хуҗа булыр? Гыйззәтуллинның бер вакытта да авылда мондый таңны күргәне юк иде. Күрәсең, училищеда уку аны үстергән, тормышны, табигатьне нечкәләбрәк аңларга өйрәткән. Юк, мондый табигате булган, мондый чыдамлыгы булган халык бер кашанда бер кемгә дә кол булмас. Мондый таңы, мондый һавасы булган халык иң зур бәхеткә, ирекле, тук, тыныч тормышка лаек. Ләкин бит таңнар Германиядә дә матурдыр. Анда да шундый мөлаем авыллар бар микән? Германиядә дә кычыткан үсә микән? Гыйззәтуллин яшендәгеләр анда ничек көн күрә икән? Без инде җиребез азат булганчы дип өмет белән яшибез, шатлык көтәбез. Аларның балалары нәрсә уйлый икән? Әйтик, ниндидер Альфред яки Вилли үзләренең әтиләре Днепр буенда сугышта йөрүне нәрсә дип аңлыйлар икән? Немец икәнсең, яшәү өчен Германияң бар бит. Кояш сезгә дә төшә, яңгыр сезгә дә ява бит. Нигә безнең җиргә кирдегез? Нигә барыгыз да бер булып сөйләшеп, кире борылып кайтып китмисез? Нигә шундый матур таңнарда окопларда ятасыз? Гыйззәтуллин бу сорауларга әле җавап таба алмый. Чөнки ул әле укуны тамамламаган. Училищены исән-сау тамамлап булса, алга таба укырга кирәк. Һәм һич шиксез сайланган юлны үзгәртергә кирәк булыр. Сугыштан халык ярты-йорты гына кайтыр, авыр булыр. Я агрономлыкка, я председательлеккә укырга кирәк. Зират астыннан суны зур буа белән буарга, бөтен су буенда иңләп буйлап йөзәрлек зур буа булсын. Кычыткан җыеп, алабута җыеп, балаларына аш әзерләп йөргән хатын-кызларны авыр хезмәттән азат итәргә, ватан өчен канын кыеп кайткан агайларның кадерен белеп кенә яшәргә. Үлеп калганнарны онытмаска. Үзеңнең бөтен гомереңне әнә шул максатларга багышларга. Аргы як урамда көтү куа башладылар. Гыйззәтуллин учак яныннан торды, өенә таба атлады. Каникул әле башланып кына килә иде. Поп Василина Зөлхәбирә белән. Бер җәй эчендә әллә никадәр үзгәрешләр булган. Иң кызыгы, әтисе Әркәшене шәһәргә алып барган да кулак докторына күрсәткән. Доктор Әркәшегә кулак машинасы җайлаган. Моны класстагы бөтен кеше колагына киртеп тикшереп чыкты. Чыннан да, тавышны көчәйтә икән. Күкрәккә асылган бу аппаратны практик тормышның башка якларына да файдалану мөмкинлеге табылды. Хәер, моны Әлтәфи өйрәтте. Әйтик, география дәресендә моны бик иркенләп файдаланып була икән.
Чөнки географ, әгәр карта янындагы кеше шаулатып сөйләп бирмәсә, кәефе китеп тәрәзә янына килеп баса да, янчыклы кесәсендә кулын уйнатып, басуга карап тик тора. Әркәше шаулатып сөйләүчеләрдән түгел. Ул үзендә булган техник чараларны әнә шул моментта эшкә җыеп карады. Лаперуза бугасы. Лаперуза бугасы, дип пышылдады Баязитова. Әркәше ярдәмне Зарифуллиннан көтә иде. Шуңа күрә Зарифуллин утырган якка турылабрак бер-ике тапкыр элемтәгә чыгып карады. Зарифуллин исә теге бугазның исемен белү түгел, аның кайда икәнлеге турында әнә өче кадәр дә мәгълүматы юклыгын сизгәч, эфирга бөтенләй чыкмады. Резидентның озак вакыт элемтәгә чыкмавы Әркәшенең хәлен шактый авырайтты. Аппаратта әллә ниткән помехалар бар иде. Шуларның берсендә бугазы дигән сүз дә ишетелгәч, Әркәше тисә тиенгә, тимәсә ботакка дигәндәй, Аллага тапшырып беренче тотылган шифрограмманы ачты. Папиросы бугазы, диде. Географик терминны ялгыш әйтү географ каршында иң зур җинаят. Алай әйткәнче, лучше син географны хатынсыз калдыр. Әнә Әлтәфинең сөйләвенә караганда, пленда булган кеше син дип, имеш хатыны урынны аерым җәя, юньләп аш пешерми ди. Әйе, географик термин моның өчен культ. Син теләсәң ничек мәскәрә ит бу кешене. Әмма исемнәрне хәтерлә. Дөресен әйтә алмасаң, географ кушкан икенче исеме белән әйт. Һәм изге тема, тәмәке темасына кагылма. Шуларны истә тотканда, бу кеше гомумән бик ипле, юньле кеше. Клашны калдыр, Пермяков, диде географ йөзен чытып. Әйе, клашны калдыр. Алдагы дәрештә дә кертерменме, юкмы әле? Әркәше моңсуын атлап коридорга чыгып китте. Аның ут булып кызарган битләреннән, ахактай янган кулак яфракларыннан класска кайнар җил өрелгәндәй булып калды. Нигә шулай катыкланды соң әле бу географ? Югыйсә, кәефе шәп вакытларда ул үзе дә терминологияны шактый юмор белән халыкча телгә ала бит. Менә мәсәлән, Италияны ул итек дип, андагы Санта-Мария борынын итек үкчәсе дип, Сахалин утравын кролик түшкәсе дип, Скандинавияны яткан арыслан дип кенә сөйли бит. Кызык та, хәтердә дә кала. Мондый рәхимсез җәзаның сәбәбен тәнәфестә Әлтәфи ачыклады. Географның кичәдән бирле тәмәкесе юк икән. Менә сиңа папироза бугазы. Быел укытучы юклыктан узган елда укытылмаган тарих фәне керә башлады. Тарихчы күркә. Андагы горур кыяфәт, андагы каш җыерулар, бугаз уйнатып төрле тавышлар чыгарулар, ирелек. Янына килергә куркырсың дип әйтер идең, буе кечкенә. Сүзәм дигән сыерга Ходай мөгез бирмәгән ди. Андагы шәп җөмләләр. Әввәл заманда Россия халкы фәкыйрьлектә яшәгән дип сөйләсә дә, без аңлыйсы инде югыйсә. Юк, ул алай сөйли алмый. Алай гына әйткәндә, ул кашларын җыерып, күзләрен йома алмый. Шуңа күрә бераз гына тәпи эшенә басыбрак, шул ук фикерне ул менә булайрак әйтә. Үткәндәге тарихыбызның битләрен актарганда, мин анда фақир, аш, ихтимал бөтенләй ялангыч мужикларны күрәм. Фразер. Ә тормышка оста бәйли үзе. Бу кеше беренче атнада ук Әлтәфине үзенә һөҗүм объекты итеп алды. Чөнки бер дәрес алдыннан Әлтәфи укытучы өстәл янына басып, үкчәсен күтәрә-күтәрә шул булып сөйли иде. Үткәндәге тарихыбызның битләрен актарганда, буларны әйткәндә тарихчы инде кергән һәм Әлтәфи янына килеп баскан. Аптыраудан кул яулыгын чыгарып, үзенең ялтыравыклы пеләшен сөрткәләп тора иде. Спектакль тагын берничә секунд дәвам итте. Чөнки тарихчы рәвешенә керәм дип, Әлтәфи бөтенләй күзләрен йомган, кашларын җимергән иде. Күзен ачкач, ул битендә шытлы каны калмаган килеш авызын ыргагыннан ычкындырып, катып калды.
Тарихчы Әл-Тәфине борынгы Перикл заманындагыча жазалады. Башта астракизм турында укып келергә өйеше бирде дә, шуны сөйләтеп, астракизм законы буенча Әл-Тәфине Афинадан класстан сүрде. Ике дәрес шулай кертмәде. Аннан Әл-Тәфигә урта гасырлар тарихыннан эш бирде. Генрих IV-нең папаны санламыйча йөрүен һәм ахырдан Каноссага баруын бик шәпләп сөйләгән Әл-Тәфи инде реабилитацияләндем дип авызын йырып тора иде, тарихчаны дәрестән соңга учительскайга чакыртты. Тарихчы дәрестән чыгып ниндидер бер класста җыелыш уздырганчы, бер түгәрәк утырышын үткәргәнче, Әл-Тәфи ишек төбендә басып торды. Ахырдан ул сөйләп йөрде. Каноссага баруның нәрсә икәнен үз җилкәмдә татыдым диде. Шуннан соң Әл-Тәфи тарих дәресендә бер тапкырда 5-дән түбән билге алмады. Тарихчы белән алар арасында башкача бәрелеш булмады. Тик кайбер темаларны узганда гына Әл-Тәфи тарихчыга түгел, тарихның үзенә рәнҗеп утыра иде. Бу хәл бигрәк тә сәүдә-экономик мөнәсәбәтләргә кагылышлы була иде. Әл-Тәфи яшькә бездән зуррак малай. Ашау мәсьәләсенә ул бик зур игътибар бирә. Һәр хәлдә ашау мәсьәләсенә шактый битараф булган Әркәш Гыйззатуллиннар белән аны чагыштырып булмый. Тарих дәресендә исә еш кына булай сөйләнә. Европа, Көньяк һәм Төньяк диңгез юлларыннан чит илгә сүз, агач, икмәк, ит, май, бал, балавыз узата. Азия һәм Якын Көнчыгыш базарларыннан Европа бизәнү әйберләре, тукымалар, аш тәмләү әйберләре кертә. Әл-Тәфи әнә шуларны сөйләгәндә чын йөрәктән рәнҗи. Я инде, акыл булганмы бу европалларда, Икмәк, бал, майны, итне каядыр чыгарып сатыймыш. Нигә? Икмәк, бал, май. Әл-Тәфинең ашказаннан ургылып сок килә башлый. Һәм шундый әһәмиятле әйберләргә аш тәмләү, канафер, бадьян, борыч, дарчин һәм бизәнү әйберләре алка, йөзек, иннек, кершән кебек гадәттән тыш мәгънәсез нәрсәләр җибәреп яткан көнчыгышның уртасымы, якынымы, барыбер йөзенә карап бер сүгенәсе килә. Мәгънәсезләр. Ләкин бу хисләрен ул тарихчыга белдерми, чөнки яңадан Каноссага барудан курка. Һәм мондый хәлнең бер тарих дәресендә генә түгел, әдәбиятта да, йорт эшләре дәресендә дә барганын белә. Татар әдәбияты укытучысы Рабига апаны ничек кенә ярата Әл-Тәфи. Әмма Мәҗит Гафуриның бер әсәрен укыганда бик рәнҗеде ул аңа. Имеш, Мәҗит Гафуриның яшь вакытта кайдадыр укыган чагында бер атнага алып киткән ризыгы нибары 1,2 ипи һәм 1 кадак шикәр булган. Имеш, ашау тaqы-тықы булган. Белә бит инде Әл-Тәфи, Рабига апаның да хәлен белә. Туйганчы ипиләкми бит инде, бөтен булганы карточка нормасы. Шулай да чын күңелдән сөйләгән була. Бирсеннәр иде Әл-Тәфигә атнасына 1 ипи, авыл мишендә пешкән, тегермән ташыдай 1 ипи һәм 1 кадак шикәр. Әл-Тәфи профессорлыкка имтихан тотар иде. Ну бу укытучыларны. Йорт эшләре дәресендә нәрсә тагын? Имеш былай. Пәрәмәчнең башта бөргән ягын аска салып кыздыралар. Маяның яртысын гына күмәрлек булсын. Былай эшләгәндә өске өлеше матур булып кызара. Моны язып утырганда, мәсәлән, Әл-Тәфинең кичә иртәдән бирле тагын ризык капканы юк. Укытучы рәхимсез. Ул һаман яздыра. Сарык итен билдәмәсе яки арт саналына, югач бик әрейтмичә генә турыйлар. Савытка салып өстенә тигән борыч, ваклап тураган суган, серкә яки 1 бал кашыгы лимон суы сибеп, барысын да бергә катнаштыралар. Әл-Тәфи өчен бу дәрес экзекуция. Стройдан сыйк шпицрутиннар белән уздыру бу. Укытучы хатын битараф чырай белән яздыра да яздыра. Иманың юк синең. Михербансыз син. Син юньле булсаң, аз гына уйлап карар идең. Син михербанлы булсаң, аз гына аңлар идең.
Тукта, бу Халимовның бәлки кичә иртәдән бирле бер бөртек ризык капканы юктыр дияр идең дә, дәресне туктатып торыр идең. Сарык итенә лимон суы сибәләр имеш, ачуым килмәгәе. Бир син Әлтәфигә сарык итен айрым. Бир син аңа лимонын айрым. Бир син аңа. Хәер, Әлтәфинең аш казаны ниләр кичергәнне бу дөньяда кем аңласын соң? Андый кеше юк. Әнә шулай газапланып чыга да, дәрестән гомуми торакка кайткач, үзенә күрә бер садистка әйләнә Әлтәфи. Тып-тын. Өй эшен эшлиләр. Өй эшен җиңелдән генә әшер-эшер китереп ташлаган Әлтәфи караватына ята да, кеше канына тоз сала башлый. Әй, егетләр, свежий бал яккан ак күмәч тәмле була икән, дип сүз башлый. Әлбәттә, мондый хәбәргә беренче чиратта бер катлы әркәше белән Юаш Гыйззәтуллин әсәренәләр. Китаннан ак күмәч дисеңме? Әйе, ак күмәч дим. Яңа сурткан бал беләнме? Әйе, хуш исле сыйык бал белән. Кайда ашадың? Кем бирде? Юк, бер көн Ташлытау базарында берәүнең ашаганын күрдем. Хикәянең иң эффектлы моменты әнә шул. Әлтәфи канәгать. Ашау темасы гомумән аның иң яраткан темасы. Ашхана, склад тирәләрендә Әлтәфинең активлыгы аеруча көчәя. Күзләре йылтырый, борын тишекләре киңәя. Аның бу сыйфатын яхшы белгән алгебра укытучысы дәрестә Әлтәфинең аппетитын күргәзмә материал урынына тота. Алабыз бер бөтен ипи, дип башлый ул тактага түгәрәк сызып Әлтәфигә карап елмаеп, ул ипинең яртысын мин Халимовка бирәм. Миндә калды ничәдән бер өлеше? Класста авыр сулыш. 2дән 1. Шулай, 2дән 1. Хәзер мин Халимовтагы ярты ипине алам да, Әлтәфинең күзен кан баса. Нинди әйбәт чибәр кыз бу алгебра укытучысы. Ә бит экзекутор. Бирми ул ярты ипине Әлтәфи. Бирми. Асыгыз, кисегез, училищедан куыгыз. Бирә алмый ул аны кире. Аңлыйсыңмы син мәгънәсез таш чәчәк? Аннан китә яшырак укытучыларга үчегү. Шушы йорт эшләре алгебрларның үчен алу. Хәзер Әлтәфи рәхимсез. Рус теле методикасын бер рус кызы укыта. Ул кыз имеш лесхоздагы объездчик Егор белән очраша икән. Әлтәфи дәрес саен, язган укыган саен тегенең үзәгенә үтә. Его сүзенә р өсти. Теге кызый кызарына, ачудан иренен тешли, ләкин чыдый. Хәтта тарихчыга да чыбыркы өчен шартлата Әлтәфи. Бер-ике атна укуга, класста башкалардан яшькә олырак булган Гадилә исемле кызга тарихчының тыныч карамаганлыгы мәгълүм булды. Әлтәфигә нәрсә? Мондый мәсьәләнең укытучы өчен бик хәтәр икәнлеген ул белми түгел. Моны сизгәнне белдерергә дә ярый. Аның өчен астракизм законын куллана алмый ул карт буйдак. Менә 2-3 тапкыр инде Әлтәфи тарих дәресендәге я теге, я бу фактны аңламамышка салыша да, кул күтәреп укытучыга сорау бирә. Галиф абый, менә бу Англия буржуаз революциясендәге индепендентлар программасы турында гадиләштереп аңлатыгыз әле, дигән була. Тарихчы шатлана. Чөнки укучының сорау бирүе гомумән синең фәнең белән кызыксыналар дигән сүз. Ул җанланып сөйли башлый. Ләкин юкка гына. Алдагы дәрестә Әлтәфи тагын кул күтәрә. Менә бу жирандистлар белән якобинецларны гадиләштереп яңадан бер сөйләгез әле. Класс 2дә михи килгәч, бишара тарихчы кызарынып шиккә кала. Нәрсә тели, нәрсә кирәк бу Халимовка? Тукта, гадиләштереп, гадилә... Ну, дошман! Тарихчы кып-кызыл була. Шулай да бераздан тарихчаннан үч алды. Каноссага җибәреп түгел, астракизм белән дә түгел, яңаша. Англия товарларына бойкот дигән төшенчәне дәрестә аңлатты да, шул минуттан бойкотны Әлтәфигә карата куллана башлады.
Кул күтәрә, дәшми. Үзе сорамый, коридорда Әлтәфине күрми һәм башкалар. Шуның өстенә бу бойкотка Гадилә дә кушылды. Гомумән, тарих фәне чын мәгънәсендә тормыш белән бәйләнештә укытыла башлады. Тарихчы көчле иде. Практик тормыш өчен Әлтәфи яннан әллә нинди тәгълиматлар үзләштереп бетерде. Бер көнне ул дәресен булай башлады. Карл Маркс үзенең дөнья күләм әһәмиятле ачышлары арасында кешеләргә бик гади, ләкин гаять дәрәҗәдә мөһим бер закончалыкны аңлатты. Кешенең, диде ул, политика, белем, сәнгать белән шөгыльләнү өчен 3 төрле шарты булырга тиеш. Тору урыны, киеме, ашау өчен ризыгы. Бу төнне Әлтәфи йокламады. Тәк, Маркс нәкъ Әлтәфи өчен әйткән моны. Әлтәфинең соңгы атнада өлгереш түбәнәйде. Ник? 3 шарттан чыгып тикшергә кирәк. Торыр урыны бар. Киеме, инде бик үк шәп булмаса да, әйтик, сәнгать белән үк шөгыльләнерлек булмаса да, белем алырлык бар. Ашау зеррә начар бит. Соңгы 15 көнлекне онлата бирделәр. Пикәрне эшләми. 3,5 кило кибәкле арыш оны. Әлтәфи көн пешерде арыш буламагын, төн пешерде, кәеф шәп булды. Ләкин бетте улын хәзер. 3 көндә бетте. Нишләргә? Менә ул халык мәкале. Бар чагында бүре күк, юк чагында шүре күк. Класс җитәкчесе географ янына Әлтәфи фәнни яктан коралланып килде. Географ телсез калды, чөнки Әлтәфи Маркс тәгълиматы белән сукты. Күрше авылга эшкә барып кайтырга бер атна сорады. Географ юньле бәндә, кызганды, чөнки ачлыкны үзе дә бер дә яратмый иде. Әлтәфиләрнең авылында бөтен кеше һөнәрче. Морҗачылар, шуннан, итекчеләр үй сайын, хәтта сәгатьчеләр дә бар. Училищега якын гына урнашкан бер татар авылына Әлтәфи морҗачы һәм сәгатьче буларак килеп төште. Хәбәр тиз таралды. Беренче көнне үк эш булды. Бер карчыкның кыркылдап суга торган 2 гырлы сәгатен Әлтәфи җиңел кулдан гына сүтеп ташлады. Сәгать эчендәге таракан канатларын, мыекларын, күкәйләрен җыештырып, булган частьләрен керосин белән майлау артык авыр булмады. Эш уңышлы башкарылса, карчык ярты чиләк бәрәңге бирәсе иде. Ләкин майланган частьләрне җыя башлагач, Әлтәфи бераз аптырап калды. Тегеләй итеп тә, булай итеп тә карады, әмма дәү сәгатьнең нәкъ бер кушу шестернялары артып кала иде. Әлтәфинең чәч аралары тирләде, борыны йомшады, ләкин тормыш ул кадәр үк шәфкатьсез түгел. Һәр хәлдә карчык сукмаса сукмас, йөрсен генә дип ризалыгын белдерде. Шулай итеп бер кушу шестерня янына артып калган бер гердә өстәлде. Бәрәңгене китешли киреп алырга булып Әлтәфи киенде. Морҗа чыгарырга дип бер солдатка көтеп тора иде. Морҗаны солдатка белән бергәләп Әлтәфи нәкъ бер атна чыгарды. Географ борчыла башлады. Күрше авылга разведкага да җибәрмәкче булды. Әмма Әлтәфине бер нинди разведкада алып кайтырлык түгел иде. Чөнки морҗа чыгару теге сәгать төзәтү ише генә булмады. Мишнең морҗасы әллә нәрсәгә генә үчәтләнеп матчага туры килде. Сүтеп яңадан менеп карады Әлтәфи. Юк, үз киресенә бетте морҗа. Һаман матчага туры килде. Шормадан үй бурасына өстәмә өрлек куеп, матчаны кисеп, шул өрлеккә 2 җирдән тимер белән тарттырырга туры килде. Моңа 2 көн китте. Инде көйләнде генә дип җырлый-җырлый өскә таба кирпеч өеп менеп барганда, Әлтәфи аяз көндә яшен суккандай телсез калды. Морҗа туп-туры бәпкә киштәсенә туры килә иде. Бу юлы Әлтәфи сүтеп маташмады. Чөнки географтан алган срок инде беткән иде. Солдаткага сиздермичә генә бәпкә киштәсенә 2 терәү куйды да, киштәне дә өзде. Ниһаять түбәне тишеп кояшны күрде. Түбәгә чыгып утырды. Бу минутта ул бик бәхетле иде.
Көзге саргылт кояшның җылысы Әлтәфинең кырын баскан борын тишекләрен кытыклады. Кызыл балчыкка каткан атна буе су күрмәгән битләрен иркәләде. Рәхәт бу. Тукта. Фу, шорт. Түбәнең итәгенә тишеп чыгылган бит. Бер секундта баш әйләнеп китте. Морҗа бит түбәнең сыртыннан түбәнрәк кенә чыгарга тиеш. Ну соң бу башны. Так. Чигенергә урын юк. Тарихчы Галиев нәрсә ди? Күперләрне яндырып барырга диме? Аңа ансат ул. Аның морҗа чыгарганы бар дисеңме син? Морҗаның калган өлешен Әлтәфи түбәгә яткырып, сыртка таба менеп китте. Сыртка җиткәч турайтты. Түбәнең бу ягын күрше күләннән карт усак каплый иде. Кичен Әлтәфи хуҗа хатын белән тирли-тирли туйганчы бәрәңге күзикмәгә ашады. Тиешле акчасын алып, ярты капчык бәрәңге асып, караңгы төшкәндә генә училищега кайтты. Ул бераз тазарган, сөйләшүе дә эрләнгән, кыяфәт җитдиләнгән иде. Бүлмәдәге малайларны ул туйганчы мич бәрәңгесе белән сыйлады. Әлтәфи ир-егет булган да кайткан. Кая ул элеккечә шашка уйнап бәхәсләшү, кая ул культуралы уен шахмат белән матаваклану. Теге авылда ул кич йөргән. Әллә ничә тапкыр аулак өйдә булган. Кесәдә акча булгач нәрсә? Ул герман карталарда сатып алган. Училищеда тәмәке тарту, карта уйнау, кызлар белән очрашу бик нык тыелган иде. Хәер, иң каты тыелганы кызлар белән очрашу. Директор 1нче елның 1нче уку көнендә үк әйтеп куйды. Кызлар белән арагыз 1 метрдан да кимемәсен диде. Әгәр шул араны киметүчеләр булса, мин ул кешеләрнең язмышына кызыкмыйм. Араны киметүче әлегә күренми иде. Тәмәке буенча да директор 1нче елда ук бер тапкыр катылык күрсәтте. Төн иде, 2нче курстанмы бер малай тулай торак баскычында тәмәке тартып утыра икән. Директор килеп чыккан. Малай атлыгып килеп тәкерде, юрган астына шумды да. Караңгы бүлмәгә кереп, директор утызлаган малай арасыннан тегене эзләде. Телдән генә. Әле генә тәмәке тарткан малайның мин кем икәнен белдем, диде. Үзе торып, хәзер минем янга килсен. Бүлмә шып булды. Суларга да курыктык. Бу тынлык күпме дәвам иткәндер, директор шул ук җөмләне тагын 2 тапкыр кабатлады. Дәшүче булмады. Иртәгә сәгать 8дә приказлар тактасы янына килергә онытмагыз, дип директор чыгып китте. Сәгать 8дә без директорның үз сүзендә торучы кеше икәнлегенә ышандык. Исключить дигән сүзнең мәгънәсенә дә шул көнне төшендек. Карта уйнау буенча моңарчалы бернинди дә җәза кулланылганы юк иде. Моңарчы ярады. Әлтәфинең герман карталарын күргәч, күзләр дүрт булды. Шуның өстенә Әлтәфи теге авылда әллә кемнәр белән аралашкан, утырып кайткан бер егет булса кирәк. Чөнки уйнаганда ул инде карталарны Буби, Крести, Черви дип түгел, әллә ниткән исемнәр белән атый. Легендасында сөйләп алды. Имеш, әвәл заманда Мустафа исемле мулла карта уйнап үзенең бу җиткән кызы Зөлхабирәне Поп Василийга оттырган. Моның имеш бәйте дә бар. Һәм менә хәзер Буби короле Мустафа муллага, Крест короле Поп Василийга, Буби дамасы Зөлхабирәгә әйләнгән дә куйган. Укытучылардан да гел көтелмәгән хәлгә очраучылар була. Рус теле укытучысы мәсәлән алай түгел. Директор, алгебра укытучысы алай түгел. Завхоз Исмагыйль агай да, немец теле укытучысы да андый түгел. Ни күрсә географ күрә, ни очраса тарихчы Галиевкә очрый. Бүген бәхетсезлекнең чираты Галиевтә икән. График буенча тулай торакны бүген кич ул йөреп чыгарга тиеш икән. Галиев кызлар бүлмәсенә кереп, әле генә көлке хәлгә калып чыкты. Җитмәсә Гадилә барында каһәр. Бүлмәдә сукыр лампа, кызлар аның шакып кергәнен ишетмәделәр дә, күрмәделәр дә.
Ишек төбендә басып тамак та кырып карады Галиев. Ләкин ниндидер авыл яшьләре уены белән мәш килгән кызлар ярым караңгы бүлмәнең ишек төбендә басып торган кечкенә буйлы кешене күрмәделәр. Котырынып уйнадылар. Бигрәк тә Баязитова. Ул хәтта караваттан караватка сикереп йөри иде. Шыр, шу! Галиев аптырады. Нишләргә, чыгып китәргәме? Күреп калсалар? Ләкин авыр мәсьәләне вакыйгаларның барышы үзе хәл итте. Сикереп йөргән уңайдан Баязитова ишек янына очып килеп төште, һәм кулына кепкасын тотып, пләшен ялтыратып, үрелебрәк басып торган Галиевны күреп алды. Ширек секундка Баязитова югалып калды. Сукыр утның яктысы бик фәкыйрь иде шул. Ләкин уен белән күзе тонган кыз моның чын булуына ышана алмады, һәм бөтен кызлар ишетерлек итеп ярып салды. Үләм, шукынчы Галиев дип торам. Кызганычка каршы, теге шәүлә чыннан да Галиев иде. Тагын ширек секунд узыга, Баязитова да, иптәшләре дә, Галиев та уңайсыз хәлнең соңгы чигенә җиткәннәрен аңладылар. Бердән бер юл чыгып китү иде. Галиевны ишек коткарды. Инде малайлар бүлмәсе. Монысына Галиев шакымыйча керде, ачу белән. Дөрес, моңа үкенде ул үкенүен. Бүлмәдә якынча менә мондый картина хөкем сөрә иде. Әлбәттә, Галиев монысында да ишек янында басып торды. 4 малай, Әлтәфи, Гыйзатуллин, Зарифуллин һәм Әркәше Пашумзрә карта сугалар. Уенны Әлтәфи алып бара, гүр килә. Яле, син нәрсә Зөлхәбирә белән Поп Василина басасың? Уен тузын оныттыңмы ни? Шалиш агайны, мин сине хәзер Мустафа мулла белән бәрәм. Зөлхәбирәне күтәр! Тарихчы тынсыз калды. Карт өләшү башланды. Әлтәфи кәефе килүдән җырлый иде. Кара син аны училище студенты дип кем әйтер? Чистый жулик бит. Цыганка молодая умела ворожить. Разложила карты, боится говорить. Галиевның аптырауына шик-шама булмады. Бу Халимов белән Зарифуллинның шундыйрак малайлар икәнлегенә аның шиге юк иде югын. Әмма тегеләре Пермяковка кадәр, Гыйзатуллинга кадәр нәрсә дип җырлаган булалар бит. Туспики могила цыганка говорит. Укыт син аларга тарих. Ләкин эш моның белән генә бетмәде. Шалт-шолт итеп карта ыргыткан Әлтәфи кызып китеп укыту системасы турында сүз башлады. Әлтәфинең бу турда сүз алып барырлыгы бар иде. Чөнки һөнәрдән кайтканнан соң 2 көн эчендә ул 4 тапкыр икеле алды. Ашарга бар, фән юк, гыйлем юк. Тарихчы нәрсәгәдер каныгып 2 көн рәттән Әлтәфидән сораган. Үзе юнлап аңламаган нәрсәләрне Әлтәфидән сөйләтмәкче булган. Шаярма абыең белән. Менә без былай әйтәбез. Эй, син Зөлхәбирәне нәрсә белән басасың? Егетләр, түлке дөресен генә әйтим, тарихчы Галиев да белми. Галиев шыдый алмыйча ыңгырашып куйды. Әлтәфинең Мустафа мулланы күтәргән кулы һавада асылынып калды. Юк, Галиев ничә әйтсәң дә егет кеше. Иртәгесен ул булган хәлне директорга сөйләп тормады. Вакланмый ул. Бөтен хикмәт шунда. Кызлар белән дуслашырга ни хакың бар? Тормышның бөтен ыгы-зыгысы өлкән курсларда икән. Беренче курста нәрсә ул сиңа? Нәрсә әйтсәләр, шуңа ышанып йөрелгән шунда. Быел ичмаса
Пет практика. Үзлегеңнән дәрес бирәсең. Әлтәфи бишләрне кыра. Дәрес сайын бишле ала. Тумыштан укытучы. Зарифуллин ни тырыша, ләкин һәр дәрестә көтелмәгән бер хикмәт чыга. Суның суынуы һәм җылынуы турында дәрес бирде Зарифуллин. Ни әзерләнде ул аңа. Әмма биялә эченә тыгып куйган стакандагы су җылырак, ачык хәлдә торганы салкынрак дип әйтелергә тиеш булса да, баллар үзәгенә үттеләр Зарифуллинның. Биялә эчендәгесе суыграк диделәр. Ягез әле, ягез дип үтәләнде Зарифуллин. Юньләбрәк уйлап карагыз, яхшырак уйлагыз. Яле син, Мөнир, кайсы стакан җылырак? Мөнир дә коткара алмады. Аннан соңгы дәрестә дә янды Зарифуллин. Анысы үзеннән булды. Рәсемнәрен күрсәтеп, сыер, бозау, үгез турында сүз куертты. Әңгәмә булай җанлы гына барды. Хуҗалыкта сыер нәрсә өчен кирәк, укучылар? Сөт бирә, сөт өчен кирәк. Дөрес, үгез нәрсә өчен кирәк? Я Алла, шул сорауны бирмәсә, ни бәхетле буласы иде Зарифуллин. Әлеге дә баягы Мөнир харап итте. Ул үгезнең төп һөнәре турында 3 сүзлек җөмлә белән тулы аңлатма бирде. Зарифуллин уйлаганча һич тә җигәр өчен димәде. Зарифуллин дип тә, дип тә әйтә алмады. Звонок булуга класстан чыгып китте дә, учительскийның миче артына кереп, рәхәтләнеп бер елады. Бу дәресенә икеле куюлары ихтимал иде. Әмма алай ук эшләмәделәр методистлар. Чөнки сорау бик үк урынлы булмаса да, җавап гадәттән тыш математик төгәллек белән бирелгән иде. Зарифуллин соңгы бер ел эчендә күпне күрде. Узган уку елында кышкы каникул вакытында аның карт әтисе үлде. Өй суык, тәрәзәдән кар керә иде. Яңа бураны күтәртеп, яңа өйгә чыгабыз дигәндә генә сугыш башланып харап итте. Сугышка кадәр үк әле карт, тол, малайлар әнисез калган иде. Картның олы улы Гаффан сугышта хәбәрсез югалды. Зарифуллин ял сайын өйгә кайтты, йорт-җирне карады, авыру әтисенең керләрен юды. Кышкы каникул көннәрендә картның хәле бөтенләй начарланды. Ул мич башына менде, озак ятудан янбаш сөякләре тишелде. Бәрәңге буламыгы ашап, яфрак чәй эчеп яшәде. Соңгы көннәрдә карт саташкалады. Малай шактый кыен хәлләрдә калды. Бер көнне төн уртасында карт кинәт кенә җырлый башлады. Зарифуллин казан өстендәге сукыр утны алып әтисе янына килде. Картның күзләре йомык, кулларын йомарлаган да гармун уйнаган төсле хәрәкәтләндерә. Үзе Сәйдәшевнең маршын көйли. Бык-бык, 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 бык-бык дип җырлый. Малай әтисенең кулыннан тотып уятты. Авыр сулыш алгач, карт телгә килде. Улым Гаффан белән ямь-яшел чирәмле су буенда йөрибез икән. Мин тальян уйныйм, ул бии. Картның күзләренә яшь тыгылды. Бу аның соңгы сөйләшүе булды. Зарифуллин кышкы каникулдан өй тәрәзәләренә такта сугып килде. Шулай итеп ул училище улы булды да калды. Аның хәлен укытучылар да белделәр һәм аңа карата игътибарлырак булырга тырыштылар. Укытучы булу өчен Зарифуллинда бөтен сыйфатлар да бар иде. Тик бер генә нәрсә кымаучау итте. Адәм рәтле кеше танырлык язарга өйрәнмәде ул. Язын ул беренче класстан ук бөтенләй яратмады. Мәктәпкә йөри башлагач, беренче атнада ук борыны салынып, кәефсезләнеп кайтты. Анда язасы да була икән, уку дип сөйләгәч, мин анда укыйсы гына булыр дип уйлаган идем, диде. Дәфтәргә күнегүләр эшләүне дә бер дә яратмады Зарифуллин. Ул аның мәгънәсен тапмады. 7 класс буена ул нинди генә биремне эшләргә туры килсә дә, шул биремнең үзен язып, күнегүләренә кагылмыйча килде. Зарифуллинның грамматика дәфтәрен карасаң, исең китәрлек.
Дәфтәрнең башыннан ахырына кадәр анда түбәндәге җөмләләрне күчереп языгыз, я белән хәбәрне билгеләгез, яки түбәндәге сүзләрне ике төркемгә бүлеп күчереп языгыз. Беренче төркемгә кергәннәрнең ижек санын, икенче төркемгә кергәннәрнең беткәнче шулай. Эшләнергә тиешле күнегүләр үзләре юк. Менә быел педпрактика башланды да, хәзер Зарифуллин үзе күнегүләр эшләтә. Шулай да авыр бу укытучылык эше. Дип зарланырга йөргәндә генә училище буенча приказ укылды. Икенче һәм өченче курс студентларын иртәдән колхозга эшкә. Бу приказ тулай торакны җанландырып җибәрде. Яшәсен эш, яшәсен колхоз эше. Менә инде анда күрсәтәчәк Зарифуллин үзенең кем икәнен. Дөрес җитәкче булып Исмәгыйль абзый бара икән дип хәбәр чыккач, малайларның бераз кәефе китте. Физик хезмәтнең ләззәтен бетерә торган кеше бу зоология укытучысы. Капкорсаклы, дәү авызлы бу алама кеше ничектер яшел болын, сары камыл, яшькелт күксел бәрәңге басуның ямен алырдай тоелды. Әмма борчылу юкка гына булып чыкты. Исмәгыйль агайга 60 яшь тула икән. Һәм шул уңай белән имеш аңар ниндидер бер грамота биреләсе ди. Әлтәфи класс журналының зоология битендә онытылып калган кагазьләр арасында аның үз кулы белән язган автобиографиясын күргән. 1934 елның апрелендә БГТО, 1937 елның декабрендә ГСО мопыр значоклары алдым дип язган икән. Аның эше бик күп, анкеталар тутырасы бар ди. Бәхеткә каршы Зарифуллиннар классын бер рус классы белән берләштерделәр дә, җитәкче итеп тарихчыны җибәрделәр. Галиев белән килешергә була. Төш вакытына җәяүләп бер рус авылына килеп җиттеләр. Квартираларга урнаштылар. Әлтәфи авылга разведка ясап та өлгерде. Мөрҗә чыгартучы, сәгать төзәттерүче табылмады. Шулай да узышлы гына бер әбинең тавыгын суеп бирде. Суеп бирде дип, алай бик үк ансат булмады булуын. Тавык муенының яртысын кискәч, ул пәкесенең бик тә үтмәс икәнлеген белде. Һәм квартирага кайрак эзләп кайтты. Ул пәкене кайраганчы теге бишара тавык аяклары бәйләнгән, яртылаш суелган килеш әбинең ишек алдында ян белән ятып очып йөрде. Баскычларны, лапас стеналарын кып-кызыл итте. Иртәгесен бәрәңге җирендә эш башланды. Әлтәфи ат эләктерде, Зарифуллинга үгез генә булды. Әркәше белән Гыйзатуллин казуга эләктеләр. Монда ичмасам, нишләсәң дә ярый. Казыйсың, көрәгеңне беткәнче җиргә тыгасың да кайрып атасың. Күкрәкләргә көч, мигә рәхәт уйлар тула. Тиисең, капчыкны ялт кына әйләндереп тез башына саласың да, ул арада биленнән эләктереп кочакка да аласың. Капчык күз ачып йомганчы арбада була. Аякка егәр, беләккә куәт тула. Якында гына ут якканнар. Аннан кийгән бәрәңге исе катыш сыек төтен тарала. Басуларны изге мәрхәмәтле җиребезне ялый. Син табигать баласы. Нәрсәгә сиңа биремнәр, ия хәбәрләр, нәрсәгә сиңа педпрактика конспектлары. Син бөек. Син үзеңә хуҗа. Син иректә. Шулай икенче төрле хөр сәгъдәтле тормыш башланды. Малайлар квартира хуҗаларыннан да уңдылар. Кайтсаң, мичтә сөткә изеп шүлмәк белән пешерелгән кызгылт хәлгә килгән бәрәңге. Көненә 400 грамм ипи, кеше башына ярты литр сөт. Мәңге калырга монда. Галиев студентлар кеше белән концерт оештырырга булды. Рус авылы булганлыктан, күбрәк рус классындагылар концертка тартылды. Шул уңай белән гомумән кич чыгыла башлады. Галиев кич чыкканга бер сүз дә әйтмәде. Моны Әлтәфи үзенчә аңлатты. Гадилә белән очрашу өчен үзенә уңай ул диде. Әлтәфи авызына кергән хәбәр бер вакытта да нигезсез булмый. Бу очракта да ул шулай иде. Ләкин моны әле хәзергә ике кеше, Галиев белән Гадилә генә белә иде. Эштән кайтып, киемнәрне алмаштырып, клубка репетициягә җыенып яталар иде кызлар. Шунда Баязитова урамнан йөгереп кайтты, А классының старостасын, ягъни Гадиләне Галиев чакырткан. Гадилә класс исемлеген, кемнең кайсы көнне күп эшләгәнен исәпләгән кагазьләрне алды да Галиев квартирасына китте. Ул кергәндә Галиев зур өйнең буяулы идәнендә ишекле-түрле йөренеп тора иде.
Гадилә уялып кына исәнләште. Галиев абый, нәрсәгә чакырттыгыз? Диде. Галиев исә өй түрендәге өстәл янына килде, җавап бирергә ашыкмады. Өстәлнең нәкъ уртасы турысына басты, кулларын чалбар кесәсенә тыкты, гадәттәгечә үкчәләрен күтәрде, бераз биегәйде. Гадилә каушап калды. Тегесе һаман ашыкмады, күзләрен йомып, кашларын җыерды һәм башын артка ташлады. Хазбеева, диде ул театраль тавыш белән, мин сезне сөям. Гадилә әлбәттә берни дә аңламады. Нәрсә дисез, Галиев абый? Мин сезне сөям, диде артка ташланган баш. Әйе, мин сезне. Бу хәлгә шатланасымы, кайгырасымы икәнен Гадилә әлбәттә белмәде. Иң беренче шитеп ул елап җибәрде. Үлем, Галиев абый, нәрсәгә мыскыл итәсез, дип әйтеп бетерә алмады, чыгып йөгерде. Гадилә акыллы кыз. Иптәшләре янына кайткач, ул гомерендә беренче мәртәбә ялган сөйләде. Исемлекне тикшереп чыктык, диде. Иртәгесендә Галиевкә ул берни дә сиздермәде. Гомумән, кыр эшләре, бәрәңге басуы кешеләрне әллә нишләтте. Мәсәлән, Әлтәфине. Үскән бит каһәр егет булган бит. Аз дигәндә егетлек юлына кирип бара бит. Бер көн кич, ут сүндереп яткач, Зарифуллинга актык сирен сөйләде Әлтәфи. Үземнең, диде, йөрәгем җитми. Ну син әйтә аласың. Рус группасындагы Нина Комиссарова белән очрашып сөйләшәсем килә минем. Зарифуллин аптырап калды. Директор нәрсә әйткәнен оныттыңмы ни? Директор дип инде. Авылда ярый инде ул. Мин нәрсә әйтим соң аңа? Шулай диген, икенче адан Халимовның сиңа әйтер сүзе бар диген. Әгәр риза булса, клубтан кайтышлый берәр көнне иптәшләреннән айрылсын. Толып астында шыпырт кына тыңлап яткан Гыйзатуллин бу сүзләргә һич тә төшенә алмады. Нәрсә сүзе бар икән бу Әлтәфинең Нинага? Нәрсә икән ул? Әнигә аны бүген үзе әйтмәде икән? Әнигә аны иптәшләреннән айырып әйтәсе икән? Гыйзатуллин шуларны уйлап эт булды. Аптырагач әйләнеп ятты да йокыга ук китте. Клубка күршедәге кечкенә авылдан татарлар да йөри икән. Алар өчен татарча спектакль әзерләнде. Украина авылларындагы фрицларның баш-баштаклыгы һәм аларның ахырдан безнең сугышчылар тарафыннан тотылуы, җәзага тартылуы турындагы бер-ике күренешле әсәр иде. Спектакльгә Гыйзатуллиннан башкалары бар да катнаштылар. Ул билет сатарга тиеш иде. Галиев җыелган акча оккупациядән азат ителгән халыклар файдасына булыр диде. Кайбер мәшәкатьләрен исәпкә алмаганда, кичә җанлы узды. Гыйзатуллин спектакльдә ник катнашмаганына үкенеп бетә алмады. Чөнки күптән концерт фәлән күрмәгәнлектән, халык бик күп җыелды. Ишек янында билет алырга калын гына чират ясалды. Гыйзатуллинның андый вакытларда башы әйләнеп китә дә гел киресен эшли. Акчаны төгәл генә бирүчеләр белән эш көйле булды. Әмма кайтарып бирүгә килгәндә, монда инде харап. Гыйзатуллинның борыны йомшады, шигә тамырлары типте. Бер вакыт ул билетка өстәп, гел акча бирә башлады. Аннан билет бирәсен бөтенләй онытып, кергән бер кешегә 5-10 сум акча гына бирә башлады. Бик күп кеше елмаеп кына аның акчаларын кайтарып бирде. Яшьрәк малай шалайлар Гыйзатуллинны тагы да бутаудан куркып булса кирәк, алай мәшәкатьләнмәделәр. Буталуның актык шутына җиткән Гыйзатуллин бер вакыт аңсыз рәвештә клубның ишеген төбенә хәтле ачты да саф һава сулады. Ишек артындагы бала-чага шабардашып клубка ыргылды. Кассир өчен хәзер инде барыбер иде. Шуңа күрә ул аларга акча өләшеп тормады. Сәхнә артының үз мәшәкате бар иде. Безнең сугышчы ролендәге Әлтәфи залга күз салып, алгы рәтләрдә утырган 2-3 чын сугышчыны күргәч, башы күккә тиде. Чыннан да, эскәмияләрнең берсендә танкист бүрге кигән калын җилкәле бер сержант, якорьле ленталарын алга салындырган мыеклы таза битле бер диңгезче утыра иде. Чын сугышчылар алдында Әлтәфи сугышчы ролен башкара. Шуның өстенә иң алдагы рәттә Әлтәфи таныш күзләр күрде. Нина Комиссарова. Ул шушы авыл кызы, авылдашлары арасында утыра. Менә шулардан соң ничек инде шәп итеп уйнамыйсың. Әлтәфи бу рольне башкарганда бөтен осталыкны 2 моментка тупламакчы булды.
Украин өендә исереп җырлап утырган Фрицка кисәк ташланып, баш артына берне тондырып аңгырайтырга да, авызына чүпрәк тутырып өстерәп алып чыгып китәргә кирәк иде. Моны Әлтәфи шәп чыгарды. Тик гадәттәгечә бераз арттырып җибәрде. Фриц ролендәге бичара әркәшене сәхнә артына алып чыккач, кеше итә алмыйча азапландылар. Муен тамырына каты сугудан ул чынлап торып аңын җуйган иде. Аннан соң чүпрәкне дә бик дыңгычлап тутырган икән Әлтәфи. Ярты метрлы шадра хөкүмәт сөлгесен әркәшенең артык зур булмаган авызыннан чак-чак казып алдылар. Зарифуллин җиңел холыкланып Әлтәфине сүгеп ташлады. Завхоз Исмәгыйль абый авызы дип белдеңме аны? Шулай да Әлтәфи шат иде. Икенче моментны режиссурага ул үзе өстәде. Әсәрдә булмаса да, иң ахырдан сәхнәгә бер үзе йөгереп кирип, йорт тәрәзәсеннән шарт итеп бер атмакчы булды ул. Нине күрсен әле бер. Мондый истәмәгә ул спектакльне алып баручы Гадиләне дә күндерде. Ниһаять, әсәрнең финалы җитте. Гимнастерка якаларын шишкән яланбаш Әлтәфи күзләрен тондырып шын ау-мылтыгы белән сәхнәгә атылып кирде һәм өй стенасына тәрәзә итеп ясалган бер урынга мылтыгын тыгып шартлатыйм дисә, режиссурадагы бу үзгәреш турында хәбәре булмаган Баязитова әллә качан инде пәрдәне япкан икән. Әлтәфи кыйлыплар төште. Дип иңрәгән кызганыч тавыш чыгарды да, мылтыгын кочаклап сәхнәгә тезләнде. Аста пәрдә артында шаугыр иткән тавыш, кызлар инде частушка сибәләр, бала-чага бүрек сугыш уйный иде. Алар өчен әллә Әлтәфи бар бу дөньяда, әллә юк. Сәнгатьне аңламаган кешеләр арасында яшәү никадәр авыр. Иллә дә бу дөньяның рәхимсезлеге. Концерт әйбәт барды. Зарифуллин белән Баязитова парлап җизнәкәйне җырладылар. Русларның кул чабып исләре китте. Әлтәфи тавышын калынайтып, күзләрен йома-йома гадәттән тыш горурлык белән «Три танкистаны» җырлады. Аның һәр сүзе арылдап тора иде. На границе тучи ходят хмуро, край суровый тишиной объят. Шәп җырлый дуңгыз малай. Бераздан халык Нина Комиссарованы сәхнәгә сорый башлады. Үзебезнең Нина җырласын әле. Комиссарова кайда? Давай аны сәхнәгә. Нина җырчы икән. Ялындырмады, менеп басты. Әлтәфи инде аста, халык арасында утыра иде. Бу рус кызлары үзләренә бер аерым матур булалар, шайтан алгыры. Нина чәч юлын кыл уртадан ачкан, оппак кофта, кара юбка кигән, менә дигән укытучы. Янында двухрядка белән бер сары чәчле егет тә чыгып утырды. Залга тыйнак кына моң таралды. Не брони меня, родная, что я так люблю его. Тышта кыйклап кына вак яңгыр сибә. Зарифуллин клуб ишегенең яңагына сөялде. Тәрәзәдән төшкән тонык нурлар аркылы яңгыр тамчылары тоташ зәңгәр чыбык булып күренә. Иртәгә бәрәңгегә чыгып булырмы? Училищега кайтып укыйсы да килә башлады буга инде. Нина матур кыз икән. Училищеда бер тапкыр да җырлаганы булмады. Әлтәфи йомышын бүген әйтергә кирәк. Нәрсә инде бу Халимов, Икенче курска җиткәч очасы килә микәнни бу башсызның? Ачык ишектән тыштагы зәңгәр яңгырга моң кушылды. Мне не нужны уж наряды, ленты, жемчуг и парчи. Зарифуллинга нәрсә? Клубтан таралганда, караңгы урамга кергәнче үк кызларны куып җитеп, ул бөтен кеше барында шарран ярды. Эй, Нина, сиңа Әлтәфинең бер сүз әйтәсе бар. Иптәшләреңнән аерылып кал әле. Кызлар гөр итеп көлештеләр. Әлтәфи читән буеннан пысып кына кайтып бара иде, Зарифуллинның мокытлыгына каны катты. Ну, белмәсә белми адәм баласы эшнең рәтен. Соңны алай кычкырып әйтерлек булгач, кеше аркылы тапшыртамыни Әлтәфи? Һәм гомумән алай итәрлек булгач, аңа караңгы төн нәрсәгә? Гомумән Зарифуллинның ни пычагыма кирәк? Бүтән эшне бозды надан. Әлтәфи өметен җуеп өйгә сыпыртты. Кайткач, Зарифуллинны эт итеп бер сүгәрмен дип уйлады ул. Ә Зарифуллин тиз кайтмады. Әлтәфи әйләнгәләп озак ятты. Капчык күтәрә-күтәрә, сыгылгалап алҗыган сөякләр бушап калды. Бераздан Әлтәфине ниндидер ак болытлар түшәлгән тау аралыгына алып киттеләр. Бары тик баш мие генә моның белән килешә алмыйча газапланды. Әлтәфи билгесез бушлыкка очты. Ак болытлар арасында аңа әле чәч юлын тигез итеп ачкан Нина Комиссарова, әле саргылт сипкелле, иягенә саргылт төкләр чыккан надан Зарифуллин очрады. Әлтәфи очты.
Бу вакытта исә Зарифуллин читән буеннан Нина Комиссарова белән сөйләшеп кайта иде. Нина иптәшләреннән тиз аерылды. Кыю кыз икән. Юк, бу инде җиткән кыз икән. Чөнки Зарифуллинның борынына әллә ниткән иннек кершән исе килеп бәрелде. Сүз менә булайрак башланды. Сезнең авылда сине яраталар икән. Тегесе текә алдырды. Ник, мин яратмаслыкмыни? Зарифуллинның көймәсе кымга терәлде. Алга таба сүз әйтергә грамм фикер юк. Педагогика укытучысы әйтә, башта кешенең миендә фикер туа. Әлбәттә, тышкы бер предмет яки күренеш нәтиҗәсендә ди. Аннан ул фикер сүзгә әйләнә ди. Зарифуллинның башында сүзгә әйләндерерлек чытлы бер фикер юк. Нишләргә? Шөкер, төп миссия үтәлде. Ул арада Ниналарның капкасына килеп тә җителгән. Нина елмайды, Зарифуллин моны караңгыда сизде. Син инде шулай кеше йомышын үтәп йөрүче малай ролендәмени? Фу, чёрт. Монысына нәрсә дип җавап бирәсе соң? Ну, тапты бу Халимов бер мәшәкать. Үзе әле ни буш тегендәрәк кенә качып торадыр. Алай түгел дә, ну инде дуслары бит. Шул моментта бер хәл булды. Әллә кешелек дөньясы ялгышты, әллә планетага гаять зур бер комета бәрелде, мәсәлән, Икар. Әллә юк. Зарифуллинның бармак очларын, ярый әле концертка барыр алдыннан кулларын юган иде, Нина үз үчен алды. Пышылдап кына әйтте: "Син үзең кемнән кимсең?" Зарифуллинның баш миендә булган бөтен каны уптым илаһи табан астына төшеп китте. Ул капка баганасына сөялде. Нина тагын шул ук сүзләрне кабатлады. Син үзең кемнән кимсең? Әйе, Зарифуллин кемнән ким? Мин кемнән ким, ишетәсезме? Әй син, Халимов, әй сез Галиев абый, мин кемнән ким? Нинага 17 яшь икән. Аның белән сөйләшкәндә Зарифуллинның борыны чытирләде, бер үзлексез тотлыкты. Электә аңа авазын бик үк яратып бетермәгән тамак, борын куышлыгы кебек фонетик органнары тәмам буталып бетте. Нәрсә сөйләгәнен белмәде. Мин Әлтәфинең әйткәнен генә әйтәм, белдеңме шуны? Аңладыңмы? Аннары нәрсә сөйләгәнен Зарифуллин бөтенләй белмәде. Ахрысы сүз методика, педагогика фәннәренә таба кирип китте. Толстойның педагогик карашлары, диде Зарифуллин. Төптән тикшереп карасан, Константин Дмитриевич Ушинский тәгълиматына барып тоташа. Толстой шуны дәвам иткән һәм язучы буларак шул юнәлештә хикәяләр язган. Зарифуллин Ушинский һәм Толстой турында тагы да әллә ниләр сөйлисе иде, ләкин Комиссарова һаман да аның бармакларын ышкындырмаган икән. Мондый халәт аны тагы да бутады, тагы да ныграк тирләтте. Ул үзен егет буларак кыз кеше алдында нәрсәдер сөйләргә, акыллы сүзләр генә сөйләргә тиеш дип белде. Һәм сөйләде. Педагогия, диде Зарифуллин, бала турындагы реакцион ялган буржуаз теория ул. Ул теориягә шансан, аның буенча янәсе бер төрле балалар акыл ягыннан сәләтле, икенче төрлеләр сәләтсезрәк булалар. 36 елның 4 июль карары. Минемчә бик дөрес тәнкыйть итә аны. Нина каршы килмәде. Биткәнче аны тыңлады. Шулай Әлтәфи һәм аның йомышы онытылды. Каһәр суккыры. Зарифуллин хыянәтче буламыни булай булгач. Аның уенча, дөньяда иң каты җәза кулланылырга тиешле җинаят хыянәт. Ярамый бит булай. Әлтәфинең әйткәнен әйтәсе идем мин. Ярый, аңлашылды. Мондый методик, психологик, педагогик сөйләшүләр 3 кич дәвам итте. Әлтәфи карасына катты. Бер-береңә дәшүләр бетте. Зарифуллин исә ике төрле хис арасында калып кешелектән чыкты. Бер яктан Нина белән очрашу сәгатьләрен ул көтеп ала иде. Тормыш бөтенләй күңелләнеп китте хәзер аның өчен. Икенче яктан, шактый ышанычлы дуслар булып йөреп тә, дустына хыянәт итү аны бик нык борчый иде. Моның бер очы чыгарга тиеш иде. Һәм ул чыкты да. Иртән ат җиккән арада. Тавыш чыгару өчен күпме кирәк? Сәбәбе генә булсын. Әлтәфинең арба майлап яткан вакыты иде. Күчәр башларының берсе майланмаган икән әле. Тарантас мае салынган савытны Зарифуллин алган да үз арбасын майлый башлаган. Әлтәфи як-ягына каранды, май савыты юк. Ул аның әлбәттә кайда икәнен белә иде.
тегенең алып киткәнен күреп торды. Ләкин эзләде, озак эзләде. Тәртәгә сөртенде, юл өстендә туры килгән дуганы тибеп җибәрде, сүгенгәләде. Һәм шул вакытта кәеф кенә шыңшып арба майлап яткан Зарифуллинны күреп алды. Күзләрен кысып, яңакларына төйрләр чыгарды да Зарифуллин янына килеп басты. Тегесе дә бу кыяфәтнең юнәллектән түгел икәнлеген тәмам аңлап, аяк үрә басты. Шул рәвешчә берничә секунд кара-каршы басып тордылар. Моны тәртә арасындагы үгез дә сизенде ахрысы. Һәр хәлдә җигелгәнчә әле шактый вакыт буласы икән дигән фикер башына килгәндәй, ул тәртә янындагы камытлар ыңгырчак фәләннәрне таптап, ширәм чимшенергә дип лапас буена китеп барды. Әлтәфи юмарланган йодрыгын йомшартты. Кулны пычратасы килми инде. Жәллим мин сине, падлы, диде дә китеп барды. Әлтәфи ул көнне көн буе ачулы йөрде. Тик кичкә табагына ул ачуын чыгарырга, бушатынырга әмәл тапты. Тарихчы Галиев бригадирның атын алып училищега кайтырга чыккан икән. Мунча кереп, киемнәрен алмаштырып, шифртланып киләседер купшы шайтан. Юлда алар Әлтәфи белән кара-каршы очраштылар. Әлтәфи бәрәңге капчыклар өстендә килә иде. Исәнмесез? Галиев абый, диде Әлтәфи бөтенләй олы кешеләр тавышы белән. Исәнме, Халимов? Кая барыш, Галиев абый? Менә училищега кайтып килергә кирәк, сезгә хатлар да алып килермен. Шул вакытта Әлтәфинең күзе Галиевның атына төште. Галиев камытны кире ягы, агачлы ягы белән кирткән иде. Галиев абый, туктагыз әле. Булай җикмиләр атны. Әлтәфи йөк өстеннән төште, Галиевның атын туара башлады. Тегесе каршы килмәде. Арбадан төшеп, тар чалбар балакларын каккалады. 37-нче размерлы ялтырауклы лак ботинкаларын тузанга буяудан курыккан сыман, аяк очына гына басып, ат башына килде. Бригадирның аты чырсыз икән. Камыт салдырып кирткәндә баш бирмичә алҗытты. Әлтәфи шул вакытта үзенең училище студенты, ә янындагы кешенең югары белемле укытучы, үзенең остазы икәнен онытты. Әллә юри кыландымы ул, атның муенын боза язгансың, диде ул Галиевка кинәт кенә сингә күчеп. Ярый әле бәхетеңнән мин чырадым. Харап итәсе икәнсең. Ат белән сөйләшкәндә дә Әлтәфи шулай ирекле тотты үзен. Ат тыпырчынды, башын селкәләде. Тыр димем, аның курчак чудем. Нишләдең инде, бирән булганмы әллә, кепканы тешлисең? Бераздан шактый җилле сүзләр дә ышкына башлады Әлтәфидән. Ул тамам шыгырдан чыкты. Галиев исә әйбер әйтә алмады. Ат каршында гаебе, кешеләр каршында ояты зур иде. Халимов дуңгыз шуны бик яхшы аңлады булса кирәк. Атны җигеп бетергәч, егетләрчә әйтеп тыш арасыннан гына шертләтеп бер төкерде дә Галиевка кулын ук бирде. Кызлы яр тавыннан төшкәндә түшлеген ныгытырга онытма, смотри, диде. Бу бик чыгымчы ат. Бер алып биреп китсә, иманыңны шкырыр бу. Училищега барысы да үзгәреп, дәресләрне сагынып кайттылар. Күрәсең, гыйлем дигән нәрсәнең тәме үтеп керә башлаган. Ипи карточкасы да янга калган. Тамак тук, күңел көр иде. Кайтып 2-3 көн торуга, кыр эшләренең нәтиҗәсе буенча бер кичне училищеның гомуми җыелышы булды. Рәхмәтләр белдерелде, ялкаулар телгә алынды. Ахырдан төрле курс студентларының концерты булды. Буларның күбесе инде тыңланган җырлар, ишетелгән шигырьләр иде. Концерт программасында барлы 2 номерның өр-яңа икәнлеге күзгә ташланды. Булар Нина Комиссарованың авыл сәхнәсендә җырлаган җырын кабатлавы һәм Зарифуллинның рус телендә шигырь сөйләве иде. Соңгысы залда ыгы-зыгы тууга сәбәп булды. Укытучылар пышылдашып сөйләштеләр, завул мыгырдап директор колагына нәрсәдер сөйләде, Галиев тә әсәренде. Зарифуллин фет шигырен сөйли иде. На заре ты ее не буди, на заре она сладко так спит. Утро дышит у ней на груди, ярко пышет на ямках ланит. Директор ризасызланып тамагын кырды. Бары тик рус теле укытучысы гына күзлек пыялаларын туп-туры Зарифуллинның сипкелле борын очына юнәлткән килеш тыныч утыра иде. Зарифуллин исә рус сүзләрен шактый чиста чыгарып, борынын тарта-тарта сибә иде. А вчера у окна в вечеру долго-долго сидела она и следила по тучам игру, что скользя затевала луна. И чем ярче играла луна, и чем громче свистал соловей, все бледней становилась она, сердце билось больней и больней. Ник мондый шигырь сайлап алган Зарифуллин?
Ник сөйли ул моны? Ах, әгәр бу сорауларга җавап бирә алса иде Зарифуллин. Белми ул аны, аңламый. Ләкин колхоздан кайтканнан соң бары тик шушы шигырьне генә сөйли ала ул. Анысы төп-төгәл шулай. Оттого-то на юной груди на ланитах так утро горит. Не будишь ты ее, не буди. На заре она сладко так спит. Концерт беткәндә Зарифуллин үзен бик бәхетле кеше итеп сизә иде. Моның сәбәбен ул белмәде. Шуның өстенә сәхнә артына гомердә булмаган рус теле укытучысы Хәлил Фәтхиевич керде. Зарифуллинны эзләп тапты да, бөтен студентлар барында аның кулын кысты. Фетны яраткан кешедән бик һәйбәт рус әдәбияты укытучысы чыгачагына мин шикләнмим, диде. Әйе, Фет, Тютчев, Блок бар әле рус поэзиясында, ләкин Фет кыйммәткә төште Зарифуллинга. Зоолог Исмәгыйль абзый иртәгесен директор янына кирип тавыш чыгарган имеш. Без кемнәрне тәрбиялибез дип бәйләнгән имеш. Мәхәббәт турында шигырь сөйләргә аның ни хакы бар? Рус әдәбияты укытучысы нәрсә карый? Зоолог бу уңай белән Нина Комиссарова җырлаган җырында телгә алган. Шуннан китте тавыш, китте тикшеренү. Кемдер бер хәбәр тараткан. Имеш, колхозда вакытта Зарифуллин кичләрен Комиссарованы озаткалаган. Фет шигыре шуның нәтиҗәсе икән. Ашыгыч рәвештә өлкән курсларның җыелышы җыелды. Директор кирпе чәчле, кичкенә башлы, озын төз гәүдәле, коры кеше. Зарифуллинны алга чыгарып бастырды. Бер-бер артлы сораулар бирде. Колхозда вакытта син рус группасындагы Комиссаров белән кич очраштыңмы? Кич клубтан бергә кайттык. Барлыгы ничә тапкыр? Зарифуллин моны күңелдән белә. 3 тапкыр. Нәрсәләр турында сөйләштегез? Зарифуллин монысын да күңелдән белә. Ушинскийның дидактикасы турында, педагогия турында, 4-нче класста географиядан экскурсия уздыру методикасы турында. Директорның кичкенә башы югарыдан торып нәгърә орды. Ялганлама, Зарифуллин. География методикасы турында сөйләшү өчен кичен кызлар белән очрашмыйлар. Зарифуллин бер мәлгә аптырап калды. Ә башка максат белән очрашу ничек була икән? Бу фикер Гыйззатуллинга да, Әркәшәгә дә аңлашылмады. Ә директор кызды. Кызлар белән очрашырга ни хакың бар синең, а? Зарифуллин тагы да аптырады. Шуннан да. Ни хакы бар иде аның Комиссаров белән очрашырга? Әйе, ни хакы бар иде? Әйтик шул ук мәсьәләләрне нигә Гыйззатуллин белән сөйләшмәскә, яки Әркәш белән? Ничек моны уйламагансың? Менә бит баш. Моның өчен мин сине укучылар өчен кагыйдәләрнең пунктына туры китереп Зарифуллинга тир бәрде. Ул күзләрен йомды, күз алдына Нина килеп басты. Сөйкемле итеп елмайды. Аның артында Хәлил Фәтхиевич күренде. Колакка аның ягымлы тавышы ишетелгән сыман булды. Теләсә кайсы пунктына туры китерегез. Әмма Зарифуллин үкенми хәзер. Әнә ул залга карады. Залда бер генә укытучы да юк иде. Хәйләкәр бу директор. Студентлар башларын түбән игәннәр, күңелсезләр. Менә берәү торып басты. Әлтәфи. Бу батыра инде. Әйдә, батырыгыз. Нәгыйм Кашипович. Әлтәфи ачулы иде. Нәрсә әйтмәкче була бу? Моңарчы директор Нәгыйм Кашиповичка бер кемнең бер нәрсә дә әйтә алганы юк иде. Әлтәфи тотлыкты. Ни? Зарифуллин белән без бер фатирда тордык. Көндәлек эшен 150%-ка үтәп барды. Рус группасындагы Комиссаров белән ул ялгыз кайтмады. Без гел өчәү йөрдек. Зал җиңеләеп китте. Әлтәфи ялганламый иде. Ул һәр кичне күңеле белән урамда, Комиссаров белән Зарифуллин арасында була иде.
Сәнгатьнең тамак туклыгы яки ачлыгы белән бернинди уртаклыгы юк. Сәнгать мустақил. Ул аш казаны корсак фәлсәфәсеннән югары. Сәнгать ягылмаган бүлмәләрне, шишенмичә яклауларны исәпкә алып вакланмый. Салкын клубларның зәңгәр яшькелт боз каткан тәрәзәләрен, йолдызланып торган стеналарны ул санга сукмый. Аның законнары мустақил. Ул теләсә суыкны да, ачлыкны да буйсындыра. Чөнки ул йөрәк эше. Педучилищеның төрле курс студентларынан җыелып оештырылган үзешчән сәнгать түгәрәге үз репертуарына бик күп нәрсә алган иде. Монда спектакльдә, концертта, фокусларда, гимнастик күнегүләрдә, инсценировкаларда бар иде. Әлтәфи сәнгать түгәрәгенең художество җитәкчесе, старостасы, спектакльнең режиссеры, билетлар ясаучы, билет сатылудан җыелган акчаны профсоюз оешмасына тапшыручы, күрше-тирә колхоз клублары белән сөйләшүләр алып баручы һәм афиш язучы. Хәер, аның вазифалары әле сәхнәдә дә бар. Спектакльдә ул баш рольләрне уйнаучы. Хорда җырчы, фокуслар күрсәтүче һәм башкалар. Күрше авыл Мәтәскә клубында концерт бара. Клуб тәрәзәләренең күбесе бөтенләй томаланган. Пышкы чүбе тутырганнар да такта сукканнар. Әдәм авызыннан пар чыга, әмма халык олысы, кешесе клубта. Чөнки сугыш вакыты. Халыкның бөтен рухи тормышы клубта. Халык киләчәк җиңү турында шунда иштә, кайгысын, хәсрәтен шунда онытып тора. Педучилищедан килгәннәр дигән зур хәбәр исә халыкны тагы да ныграк дәртләндергән. Йортларның капкаларны бикләп, бөтен авыл клубка тулган иде. Концертның иң шәп номеры Әлтәфи уйлавынча, хор башкара торган борынгы халык җыры «Дүдәк» булачак иде. Репетиция вакытында Әлтәфи моңа яңалык кертте. Җыр менә булай башкарыла. Биек тауның башларында үсеп утыра карт усак. Эй, дүдәк, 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 басмастында дүрт үрдәк, шул басмастында дүрт үрдәк. Кызлар кыйгак, кыйгак, малайлар бак, бак, бак. Әлтәфинең яңалыгы нәкъ шул урында гамәлгә кертелә. Кызлар кычкырамы? Кычкыра. Үрдәкләр бакылдыймы? Анысы да бар. Әмма табигать бөтенлекне ярата. Тарих укытучысы әйтте бит, тереклек, яшәеш бер бөтен система диде. Әйтик, казның атасы да, анасы да бер үк төсле гаңгылдый. Ә үрдәкләр? Менә фантазиягә урын кайда? Яшел башлы үрдәк ата үрдәк буламы? Ул ничек кычкыра? Тарих укытучысы бәлки аны белми дә торгандыр, әмма Әлтәфи яхшы белә. Бакылдый алмый ул ата үрдәк. Аның тавышы беткән. Килгән фәлән күзләгәндә яшел башын кыйгайтып сыңар күз белән генә күккә карый да пышылдый ул. Һәм хорда Әлтәфи ата үрдәк булып кычкырасы итте. Репетиция шулай барды, хәтта сәхнәдә дә шулай барды. Ата үрдәккә хәтле. Әмма үз чираты җиткәч, Әлтәфи бераз гына каушадымы? Әллә алдан ук шулай уйланган идеме? Хордан аерылып алга чыкты да, клуб матчасындагы керосин лампасына таба башын кыйгайтып, сыңар күзен кысты һәм шүгәләп ата үрдәк булды да бетте. Хордагы кызлар икенче тапкырын бак-бакны әйтергә дип тигез ритм белән күкрәкләрен күтәреп сулыш алганнар гына иде. Әлтәфи сәхнә алдында шүгәләгән килеш пак-пак-пак дип рәхәт чикте. Һәм хор шуның белән таралды да бетте. Чөнки Әлтәфинең рәвешен күргән кызлар үзләре дә сизмәстән нәкъ ул булып шүгәләгәннәр һәм эшләрен тотып тыйлыга алмыйча көләләр иде. Секунд үтмәгәндер, бу көлүгә бөтен зал кушылды. Көлү алдагы рәтләрдән башлап артка таба тәгәрәде һәм аның саен көчәйде. Тагын бер секундтан сәхнә зал мондый хәлдә иде. Әлтәфи бераз югалыбрак калган, әмма шат. Кызлар көлүдән йырылган авызларын яба алмыйча, әлеге хәлнең бөтен авыр нәтиҗәләрен күз алдына китергәннәр. Концерт өзелде. Билет бәясе олылардан 15 сум, балалардан 8 сум иде.
Малайлар исә, ашудан йодрыкларын йомарлап, ябык яңакларына хәл кадәренчә мускулык булмаса да, ниндидер кабарынкы эзләр чыгарганнар. Зал хихылдый, аяк тибә, шикылдый, сызгыра, кыскасы бөтен кеше шат, бәхетле иде. Ничек кирәк алай, хор тәртипкә керде. Әлтәфи дә үз урынына басты. Бу җырны җырлап бетерергә, икенче җырны башлаганчы пәрдәне ябып, кайбер иптәшләр белән конкрет сөйләшеп алырга кирәк иде. Зарифуллин инде пәрдә ябылуга нишләсен ачык белә иде. Ике дә уйламыйча, Әлтәфинең эшенә берне бирергә һәм падла дип берне ияк астына өстәргә. Ниһаять, Баязитова йөзенә җитди кыяфәт чыгарды. Анысына педагогика психология укытучысы өйрәткән иде. Ул булай дигән иде. Тиешсез урында көләсең килсә, баш бармагыңның тырнагына кара. Ул сиңа берәр кайгыңны исеңә төшерер. Ник дип сораган иде Баязитова. Мин шулай әйткәнгә дип җавап биргән иде зәңгәр күзле укытучы. Баязитова баш бармагының тырнагына карады һәм кинәт аның исенә төште. Әле күптән түгел генә Сталинград янында аның әтисе үлде бит. Һәм ул җырның икенче яртысын тыйнак кына башлады. Шул усакка асылыныр Муссолини капкырсак. Булай шомагына барды кебек. Дүдәк-дүдәк тә әйтелде, бак-бакны да кычкырдылар. Һәм әлеге хәтәр мизгелдә ни өчендер барысы да Әлтәфи тагын алга чыгар, тагын башын кыйшайтып кычкырыр дип уйлап алдылар. Әмма Әлтәфи чыкмады. Чөнки хор уртасына кирип баскач, агай-эне аңа инде үзенең мөнәсәбәтен һәм ул мөнәсәбәтнең перспективаларын сиздереп алган иде. Кызлар уйлап алдылар һәм малайлар чын күңелдән бак-бак-бак дип кычкырганда, бөтенесе дә шүгәләп, эшләрен тотып, тагын көлеп җибәрделәр. Зарифуллин йөгереп чыгып чаршауны тартты. Шакмаклы зәңгәр чаршау нәрсәгәдер эләгеп маташты. Ябылмый калган урынына кемдер килеп тотынды, яптылар. Йодрыклар юмарланды, ләкин Әлтәфинең энә эше кадәр дә гаебе юк иде. Астан кычкырдылар. Япмагыз, җырлагыз, молодцы! Давай! Бөтен зал рәхәтләнеп көлә иде. Ачтылар. Хор өчпочмак булып тезелгән, өчпочмакның иң очында Баязитова басып тора иде. Ул куркынып кына ара-тирә Әлтәфигә күз төшергәләп, икенче җырны башлады. Берлин дигән башкаланы барып күрербез әле. Бу юлы хор айруча зур дәрт белән күтәреп алды. Дүдәк-дүдәкне дә әйтә башлаганчы, хәтта кемдер бөтен эшен тартып, «Их!» дип кытыртып та җибәрде. Сәхнә бер сулыш белән сулап, кыйгак-кыйгакны ярып салды. Һәм бак-бакны әйтер алдыннан, хорда булган бөтен җырчылар үзләре дә сизмәстән Әлтәфигә таба борылдылар. Әлтәфи исә тораташ булып каткан, концерт өзелсә, бөтен гаип үзендә булачагын ул инде аңлаган иде. Һәм кая ул ата үрдәк булып кычкыру? Аның хәле гомумән җырларлык та түгел иде. Әлтәфигә борылдылар. Аның таш йөзен, җансыз карашын тойдылар. Һәм нәкъ баягы урында бөгелеп төшеп көлә башладылар. Бу көлү сәйрәк, куркудан көлү иде бугай. Зарифуллин тагын чаршауга барып ябышты. Әмма халык тавыш куптарды. Япма, Никәш, япма, молодцы! Давай, җырлагыз, исключительно шәпшәгә давайгыз! Бөтен зал гөш килә. Барысы да бәхетле көлү белән шаркылдыйлар, сызгыралар, хихылдыйлар, кул чабалар иде. Баязитова куркынган кыяфәт белән җырның соңгы яртысын башлады. Центральный урамында җырлап йөрербез әле. Залдан кемдер ачы тавыш белән ярып, «Эх!» дип сирән салды. Һәм хорны көтеп тә тормастан, дүдәк-дүдәкне залдагы халык башлады. Хорның инде элеккеге тәртибе югалган иде. Шуңа күрә бак-бакны малайлар, кызлар бер булып кычкырдылар. Һәм нормаль гына бетерәбез дип торганда, инде сәхнәдә көлеш юк иде. Залдан берничә кеше «Пак-пак!» дип ата үрдәк тавышын бирде. Һәм шул мизгелдә зал белән сәхнә арасында аерма бетте. Клубта булган бөтен халык, залдагысы, сәхнәдәгесе, сәхнә артындагысы,
Морҗа өстенә кадәр сырышкан малайлар, алгы рәттә тезләренә бала утырткан хатыннар, колакчын бүрекле ирләр шайкала була йөткерә көләләр иде. Концерт беткәндә чаршауның теге ягында гел мактау сүзләре генә ишетелеп торды. Молодцы! 15 тәңкә жәл түгел. Тагын килегез, 20 тәңкә булсын. Бу минутта бөтен кеше шат иде. Әлтәфи Самасуттан котылып калды. Әмма шул көннән соң аңа Яшелбаш дигән кушамат тагылды. Киләчәк буыннар, әгәр бу кушамат Әлтәфи Халимовның нәселенә күчсә, моның сәнгать тарихына бәйле икәнен башларына да кертмәячәк инде. Турма дигән бер дару. Нина Комиссарованың бик нык кыставы аркасында алдагы концертны алар авылында куймакчы булдылар. Рус авылында син дүдәгең белән бер ни эш майтара алмыйсың. Программа төзү тагын шул ук Әлтәфи өстендә иде. Концертка 3 көн кала инде белдерү язылып, андагы 7 орфографик хата рус теле укытучысы тарафыннан төзәтелгәч, бер төнне Әлтәфи үзенең эшлек союзын җыйды. Комиссарованы яздыңмы? Диде Гыйззәтуллин гадәттәгечә, аңа авызын әйтмичә генә. Концертны шуннан башлыйк. Надан син, диде Әлтәфи аңа карамыйча. Авыл малае булып тугансың инде син. Шул авыллыгың белән яшәп, авыллыгыңны кабергә алып китәчәксең. Үзен соң, дип Гыйззәтуллин каршы килеп маташкан иде. Әлтәфи аны сәнгать, сәхнә законнары белән төп башына утыртты. Иң шәп җырчыны иң беренче итеп чыгаргач, син наданны кая куям мин? Комиссаровадан соң сине ничек чыгарым мин сәхнәгә? Син шуны да белмисеңмени? Усман Әлмиев концерты дип афиша язалар. Сәгать ярым буе җин вак-төякне җырлаталар, биетәләр дә, Усман абыең иң ахырдан гына килеп чыга. Син шуның да хикмәтләрен белмисеңмени? Гыйззәтуллин әлбәттә моны белмиде. Моны Зарифуллин да белмиде. Һәм ул сүзгә катнашмыйча гына борын өчен тирләтеп программа язарга әзерләнде. Моны Әлтәфи үзе дә белмиде. Усман Әлмиевне аның күргәне дә юк иде. Ул бер вакыт шәһәрдәге туганнарының бу турда сөйләшкәнен үзенең сизгер, җитез колагына эләктереп кенә калган иде. Программа күп телле, күп милләтле, аңлаешлы булырга тиеш, диде Әлтәфи, йөзенә идеология хезмәткәре чырае чыгарып. Әйе, аңлаешлы. Булай әйтәбез. Зарифуллин программа язылып беткәч, борын очындагы тир бөртеген җиң якасы белән сөртеп алды. Программада мондый пунктлар бар иде. Беренче. Төрле милләт киемнәреннән киенеп чыгып җырлау. 6 кеше. Патша заманында вак милләтләргә мөнәсәбәт. Икенче. Татар җыры. Руслар аңларлык булсын. Бу ремаркаларны Әлтәфи үз кулы белән өстәде. Өченче, Марый җыры. Дүртенче, частушкалар. Бишенче, яшелчәләр җыры. Моны Зарифуллин кертте. Элекке заманда татар халкы яшелчә үстермәгән. Шул мәсьәләгә аңлатма ясыйбыз, диде. Алтынчы, инсценировка. Мужичок с ноготок әсәрен сәхнәдә уйнау. Сәхнәгә куючы Халимов. Җиденче, Нина Комиссарова җырлый. Программа иртәгесен Нинага күрсәтелде. Нина кызлар белән сөйләште. Кием юнәтү, грим эзләү кебек рәхәт, күңелле мәшәкатьләр башланды. Клуб шыгрым иде. Рус авылында программалы концерт биреп каралы син. Кытышкы җаваплы эш бу. Бәрәңге алганда ничек тә ярый иде. Ә бит монысы акчалы концерт.
Нина әйтә, безнең авылда татарча белмәгән кеше юк, гомер буе татарлар белән шәбәләнеп, кунакка ирешеп яшәделәр ди. Катерина дигән бер карчык хәтта татарча яулык бәйләп, татар авылларына ашка да бара һәм хатирә булып бит сыпырып, татар карчыклары белән бергә дуга да кыла ди. Гыйзатуллин юаш кына сорап куйды. Ул карчык килерме соң? Диде. Әлтәфи мәсьәләне вакларга яратмый иде. Шуңа күрә Гыйзатуллинга нәфрәт белән карап алды. Дәшмәде. Концерт 6-нчы пунктына кадәр әйбәт, төзек барды. Төрле милләт җырларын халык бик ошатты. Әлтәфи кызыл күлмәк, картуз, күнитек киеп, телен катыландырып, рус булып җырлады. Орыс, орыс, орыс диеп безне мыскыл иттеләр, балалары җыласа да урыс килә диделәр. Ну, әттә инде собака. Ничек шин күңелдән җырлый, рәхәтләнә бит. Патша заманындагы тормыштан һәр милләт вәкиле шулай берәр нәрсә җырлады. Номер шәп барды. Руслар шин күңелдән кул чаптылар. Икенче номер әзерләгәндә артистлар тәмам рольгә киреп беткәннәр иде инде. Ми каушаучан Зарифуллин да сәхнәгә кыю гына чыгып басты. Әлтәфи төзегән программа буенча ул руслар аңларлык татар җырларын җырлады. Акылы ситса күлмәгемнең яқалары шул кавай. Эй, ярың булса бистал кавай, талкавайлар гатавай. Зарифуллин аска халыкка күз ташлады. Һәр кемнең йөзендә эшкерсез елмаю, кызыксыну күрде ул. Булар мәтәскәләргә караганда да ихлас белән тыңлыйлар дип уйлады Зарифуллин һәм кыюрак җырлап китте. Сары, сары, сап сарыла, желтый цветок саплары. Hey! Мин жултаймый, кем жултайсын, килми поклон хотлары. Молодец, Зарифуллин! Бишле сиңа, билләһи бишле! Зарифуллин сәхнә артында кемнәрнеңдер ябык сөякчел кочакларына кирип чумды. Аңа хәзер ике дөнья бер, уртасы камыр иде. Чөнки башкача ялгыз номеры юк иде аның. Марый җыры Гыйзатуллинда иде. Бишара, бәхетеңне бер сыер сөссә, Марый җыр дип җырлаганы тегенең удмурт җыры булып чыккан. Җыр бетүгә залдан берәү күтәрелеп сәхнә артына менде. Шушы авыл мәктәбендә математика укыта икән. Сугыш инвалиды һәм ул чип-чиста удмурт икән. Ул Нинаны бер читкә чакырып, кызу-кызу пышылдады. Үзе бераз калтырана иде. Шаршауга сипкеле яңагын терәп, Зарифуллин аларны тыңлап торды. Нишлисез сез? Нәрсә эшләдегез? Диде удмурт математик. Шулай ярыймыни? Хулиганнар җыры бит ул. Кем өйрәткән аны? Гыйзатуллинга бу турыда әйтеп тормадылар. Һәм ул үз бурычын намус белән үтәдем дип ышанып, эшеннән тыйнак кына рәхәт чигә иде. Частушкалар әйбәт чыкты. Нина авылдашлары арасыннан сары чәчле, ак кирфекле, зәп-зәңгәр күзле бер гармунчы егетне концерт башланганчы ук сәхнә артына двухрядкасы белән алып менгән һәм Әлтәфи белән Байзитовга репетиция ясаткан иде. Әлтәфи ак кирфек белән тиз дуслашты. Исемен сорамаган кыюк, Ванька дип җилкәсеннән кагып сөйләшә башлады. Зәңгәр күзле егет чыннан да Ваня исемле булып чыкты. Һәм менә Әлтәфи белән Баязитова үз гомерләрендә беренче тапкыр двухрядкага җырлыйлар. Тальянга мәнди анасы да җырлый аны.
Әлтәфи бу юлы кызыл күлмәк өстеннән киң каешта булган. Картузын Нина әтисенеке. Купшыландырып кырын кигән һәм төссез тынык чәчләрен хәл кадәренчә читкә чыгарып, кызыл һәм яшел мунчаладан ясалган бер чәчәк тә кыстырган иде. Ул икедә уйламыйча частушкаларны бик кыю рәвештә бәрде. Маша печку натопила, а плита холодная, накормила лейтенанта, а сама голодная. Ул җырлаганда кулы белән Баязитовага төртеп күрсәтеп җырлады. Кыз Маша икән. Әлтәфинең эш җиңел аның. Русчасы чиста чыга. Ничә әйтсәң дә, элек-электән шәһәрдә туганнары бар. Әлтәфинең аларга инде 2 тапкыр барганы да бар. Шәһәр юлында Әлтәфи характеры белән русча күпме сүз, күпме сөйләшү булмагандыр. Әмма Баязитованың рус грамматикасы белән эш шәптән түгел. Ул шуны сизепме, сүзләрне гадәттәгедән бигрәк ватты. Чай пию, чай пию, чай пию из чайника. Дип ярды ул үзенең чиста, саф тавышы белән. Һәм секундның меңнән бер өлеше тизлегендә нәрсәдер дөрес түгеллеген сизеп, йөрәге кискәләнеп алды. Аннан ул юаш, кызганыч тавыш белән тамамлады. Моя характер такая, я люблю начальника. Әлтәфиянең грамматикасына бик нык ачуы килеп, тезләрен калтыратып басып тора иде. Җырның икенче яртысы ярыйсы гына чыккач, бераз тынычланды. Концерт ярыйсы гына җиңеләеп бетүгә таба бара иде. Бер нинди мәшәкатьсез яшелчәләр җырын башкарып чыктылар. Нина брыш, кызыл юбка, кызыл косынка. Баязитова суган, сары юбка, сары яулык. Гыйзатуллин торма. Әлтәфи әйтте. Синең каны качкан, көл сипкән битеңне бер нишләтәсе дә түгел. Куйган да куйган торма инде син диде. Әлтәфи кишер. Кызыл күлмәк биргән эффектка риза булмыйча, ул бөтен битен дә кып-кызыл итеп буяды. Зарифуллин кыяр партиясын башкарды. Зарифуллиннан кыяр ясавы кыен булмады. Баязитов алып килгән яшел әбиләр күлмәге бар иде. Зарифуллинны шул күлмәк белән төрделәр, ә башаның былай да кыярга охшаган иде. Җыр Әлтәфидән башланды. Ул күзләрен ярым йомып, башын арткарак ташлап, үзенә үзе шиксез зур ышанганлык белән җырлады. Яшелчәләр арасында әһәмиятле кишер, кишер утырткан агайлар зур уңышка ирешер. Әлтәфи җырлаганда р авазларын айыруча яратып, ырылдатып әйтә иде. Бу җыр текстында аның бәхете басты. Ул туйганчы ырылдады. Нина елмаеп, залны яратып җырлады. Яшелчәләр арасында әһәмиятле бурыч, мине яратып үстерсәң, акча алырсың беруч. Шират тормада иде. Торма бераз гына каушап китте һәм ялгышып милләтләр җырындагы Нина куплетларын башлады. Чуваш, чуваш, чуваш дип, безне мыскыл иттеләр. Зал башта аңламый торды. Ул арада Торманың уң кабыргасына дык итеп берәү төртте. Сыны каткан Торма борылып караса, кишер икән. Кишер тешен кысып аңа пышылдады. Патлы изәм мин сине диде. Тормага аң тиз килде, һәм ул текстын алып китте. Яшелчәләр арасында Торма дигән бер дару. Зал хатаны белми калды һәм бу номерга да рәхәтләнеп кул чапты. Ниһаять, инсценировкага да чират җитте. Әлтәфи тәки этләнде, әмма номерны әйтеп торучы Нинадан үзе теләгән шәшләтте. Әсәрне сәхнәләштерүче Әлтәфи Халимов дигәнне әйттерде. Сәхнәләшкән әсәр өчен авылга махсус бер малай алып бардылар. Бу биолог Исмәгыйль Идрисовичның шәһәрдән кунакка кайткан 6 яшьлек оныгы, 3 кат бумази ыштан, 2-3 кат блуза кигән, күбенгән битле, таза, авыр, Әлтәфи күтәреп карап, эш бутка бетмәс диде, Илдар исемле малай иде. Илдар сәхнә артында утырганда бер үзлексез ашады. Әби саңа төп-төгәл 1 кило прәнник биреп җибәргән һәм 750 грамм сыешлы яшел пиялалы шешәгә тутырып, сөт тоттырган иде. Ә сөт хәтәр.
Моны Әлтәфи дә, Зарифуллин да, Гыйззатуллин да белә иде. Һәм ул хәтәрлек үзен тиз сиздерде. Әлтәфи сәхнәдән «Гляжу, поднимается медленно в гору лошадка, везущая хворосту воз» дип әйтеп кенә бетерде дә, зур канәгатьлек белән сәхнә куйнына карады. Нәкъ шул секундта, минутта түгел, калын тун, тире бияләйләр, яхшы мех бүрек кигән Илдар, аның әтисе яңа бистәдә мехкомбинатта эшли икән, сәхнәгә чыгарга тиеш иде. Һәм аны Гыйззатуллин белән Зарифуллин артыннан төртеп, парталардан ясалган сәхнәгә менгереп тә маташалар иде инде. Әмма Әлтәфи әйткән 3 пытка тагын 1 кило прәннек һәм 750 грамм сөт өстәлгән Илдарны парта сәхнә өстенә төртеп менгерү шактый авыр эш булып чыкты. Һәм бу эш бераз гына сузылды. Әлтәфи сәхнәдә инде «Здорово, парнище» дип әйтергә җыенып үзенең зур авызын ачкан һәм соры битенә артистларча елмаю чыгарып, сәхнә куенына карап тора иде. Зарифуллин белән Гыйззатуллин парнищеның артыннан этеп, парт өстенә менгерергә соңгы омтылыш ясап яткан мәл иде. Парнище әллә кием калынлыктан, әллә башка сәбәптән тиз генә менеп баса алмыйча матавыкланды һәм һич тә көтмәгәндә, һич тә уйламаганда, бик кинәт кенә кирәксез бер урында сәхнәдә бөтенләй артык булган бер тавыш чыгарды. Бу секундта дөньяда иң бәхетсез кеше Әлтәфи иде. Ул тешләрен шыгырдатты, мыгырдап сүгенде һәм кешеләрне сүкте. Номер өзелү алдында иде. Әмма ул Илдарны түгел. Көтелмәгән хәлдән югалып калган мокытларны, Зарифуллин белән Гыйззатуллинны сүкте. Бу ситуациядә югалып калмаган бердән-бер шәхес Илдар иде. Һәм ул үзенә тиешле сүзләрне бер дә каушамыйча, тавышын җиренә җиткереп әйтте. «Ступай себе мимо!» Аннан инсценировка рәтлегенә барды. Нина Комиссарова үз чираты җиткәч, зур кызга әйләнде дә калды. Ул «Не брони меня, родная», «И кто его знает», «Огонек» дигән 3 җыр җырлады. Ак керфекле егет двухрядканың сөяк төймәләрендә бармакларын шудырта-шудырта яратып аңа карап ала иде. Әлтәфи сәхнә артында үзенә урын тапмады. «Больше монда килдем юк!» диде ул режиссер һәм администратор тавышы белән. «Нигә алай дисен? Мәтәскәләргә караганда да халык яратып тынлый бит», диде Гыйззатуллин бер катлылыгы белән. «Надан син! Надан! Авыллык көчле синдә!» Әлтәфи чын йөрәктән дулы иде. Тормышның мәгънәсе егетлектә. Җәй башында имтиханнар бетүгә, хәрби лагерьга китәргә әзерлек башланды. Кызлар авылларына таралып беттеләр, училищеда малайлар гына калды. Гыйззатуллин белән Әркәш лагерь тормышынан бераз шүрлиләр иде. Дисциплина бик каты диләр. Чыдап булырмы? Йөгерү, йөзү, шушу, сикрү буенча нормативлар бик авыр диләр. Хур булмабызмы? Бары тик Әлтәфи генә шат йөрде. Ул әллә каян гына солдат фуражкасы табып киде, ремень буды. Чын солдат булу өчен аңа буй белән тәненә бераз ит кенә кирәк иде. Лагерь Казан тирәсендә булганлыктан, барышлый Казанны да күрергә дип 2 көн запас калдырып чыгып китәргә булдылар. Шәһәргә китәр алдыннан Әлтәфи 2 көн, 2 төн үзенә урын тапмады. Чөнки бөтен училищега бер Әлтәфинең генә шәһәр, трамвай, 4 катлы йорт һәм шәһәр урамында теләсә кем кирип чыгарга рөхсәт ителгән туалет күргәне бар икән. Бер вакыт
Берәү, икенче вакыт икенче. Әлтәфи шул 2 көн эчендә геройга әйләнде дә куйды. Шәһәр урамында безне ташламассыңмы? Трамвайга кергәч билет алышырсыңмы? Вокзалга ияртеп алып барырсыңмы? Әлтәфи ул көннәрдә бик горур йөрде. Әркәшедә, Зарифуллинда, Гыйзатуллинда Әлтәфинең данына кызыгып, эштән яндылар. Аның вак-төяк йомышларын үтәделәр. Поездан төшүгә Казан педучилищесының тулай торагына барып урнаштылар да, сөрлегә театрга киттеләр. Беренче тапкыр шәһәр күрү, беренче тапкыр театрда булу. Курчак театры Академия театрының сәхнәсендә бер спектакль куя икән. Сәхнә уртасына кара чаршау корып, сарай сыман бер нәрсә салганнар. Шуртан кушуы буенча дигән әсәр куела. Я ул чыгып әйтүче артистның матурлыгы, андагы шәш, андагы каш, андагы мөлаем тавыш, Вәли Гаффаров диде. Шундый хикмәтле кешедә шундый гади исем белән гади фамилия булса да булыр икән. Курчакларның музыкага биюләре, җырлаулары, кулларын күтәреп күз яшьләрен сөртүләре малайларны тамам саташтырды. Әркәше, Зарифуллин, Гыйзатуллин моны күреп тораташ булып каттылар. Тик Әлтәфи генә дөрләгән күңелләргә салкын су сипте. Артистлар астан кулларын тыгып уйнаталар аларны, диде ул бер дә исе китмичә генә. Бу сүзгә Зарифуллин бик рәнҗиде. Үзе теш арасыннан шыртлатып төкергән сыман бер хәрәкәт ясады. Ни чыкмаса, синнән чыга инде. Әнә бит үзе җылый, үзе көлә. Артистның бер катнашы да юк монда, дип каршы төште. Гыйзатуллин да бәхәскә керде. Монда бер хикмәт бар, но түлке артист уйнатмый аны, диде. Шәһәрдә йокы тәмле була. Уянып китәсең, рәхимсез асфальтта йөреп кыргаксыган аяк сеңерләре мыж-мыж итеп сыкра балалар. Аның сайын йоклыйсы, ыңгыраша, хөкүмәт мендәрендә авызыңнан селәгәйләр агызып йоклыйсы килә. Әлтәфи әйтә, хөкүмәт мендәрләре карга йоннан эшләнгән була ди. Иртәгә көн буш. Әлтәфи булганда кайгырасы юк. Шаткыда Потёмкин броненосецы дигән фильм буласы. Көн эссе. Асфальт эрерлек эссе иде. Урамга чыгуга барсы да шәһәрнең хөрриятеннән файдаланырга керештеләр. Бу хөррият түбәндәгеләрдән гыйбарәт иде. Моны педпрактикада дәрес план номерлап төзеп устарган, дөнья күргән Әлтәфи түбәндәгечә сурәтләп бирде. Беренче. Теләгән кеше теләгән кинотеатрга китә, керә, карый ала. Бу сиңа авыл җире түгел. Монда көндез дә әллә ничә җирдә тәрәзә каплап кино күрсәтәләр. Икенче. Монда хәтта зоопаркка да барырга мөмкин. Анда дөньяның бөтен зонасыннан хайваннар бар. Ишәк, кыр тавыгы, кара томшыклы акказ, 4 мөгезле сарык һәм Америкада гына яши торган кәҗә. Өченче. Монда теләгәнчә мороженое ашарга мөмкин. Һәм башкалар. Гыйзатуллин, Зарифуллин һәм Әркәше бу планның беренче һәм өченче пунктларын кабул иттеләр. Башка малайлар зоопаркка киткәндә, алар Әлтәфине уртага алып, шаткыга килделәр. Ярым караңгы залга кереп, асты әйләнмәле урындыкларга урнашып, терсәкләрне терәп куюга, һәркем рәхәткә чумды. Җир шары ник әйләнүдән туктап тормый шунда? Менә бит әле планетаның СССР дигән мәхәббәт бер илендә Ташлытау педучилищесының 4 студенты бар. Һәм менә шул 4 студентның үз гомерләрендә инде икенче тапкыр законлы, номерлы урыннары бар. Моннан аларны беркем дә куып чыгара алмас. Беркем дә. Завхоз Исмәгыйль агай да, педагогика укытучысы да, хәтта директор да. Рәхәт бу шәһәр тормышы. Менә кайда үзеңне шәхес итеп сизәргә була. Экранга яктылык көлтәсе төште, тавышлар тынды. Рәхәт булып китте. Мәсәлән, Гыйзатуллинга. Әллә бу сугыш елларында муен нечкәргән, әллә еллар буе белем тигечләп баш авырайган. Ни хикмәттер? Аска төшә дә китә баш, төшә дә китә. Ләкин рәхәт. Дөньяда яшәве гомумән рәхәт.
Ничек әле туылган? Әйе. Ничек әле ту... Һәр кемнең үз мәшәкате бу дөньяда. Зарифуллин сеанс башланыр алдыннан 12 порция арзанлы мороженое ашаган иде. Зрәгә генә кино барганда эше бора башлады. Түзде Зарифуллин, түзмәдә түгел. Нишләргә? Торып чыгып китәр идең. Караңгыда ишекне каян табасың? Ишек табып чыксаң да, аннары нишләмәк кирәк? Бу эшне. Зарифуллинның шундый бер вакытта хәтта дәрес үзгәне булды. Урындыкның астына ике кулы белән чытырдатып ябышкан Зарифуллин күзләрен йомып, язмышын каргап утырды. Бер бәхетең булмаса булмый инде. Нәкъ шушындый хәл педучилищеда зачет дәресе биргәндә булган иде. Анда Зарифуллин эшнең нәрсәдә икәнен аңлап, тиз генә фәлән күнегүне эшләргә бирде дә, методистның гаҗәпләнүенә каршы дәресне ташлап чыгып та китте. Күнегү узын иде. Мәктәп ишек алдыннан ис китмәгәнгә салышып, тынычлап кына кире кергәндә, бу тынычлануның вакытлы гына икәнлеге мәгълүм булды. Зарифуллин кире борылды. Шулай класска керә алмыйча, ул ишек алдында мәктәп белән ике арада килеп сарып шактый йөрде. Укытучысыз калган класс нишләр, методист нәрсә әйтер, педпрактиканың зачетын нишләтәсе, бу сораулар аның башына кереп тә карамады. Чөнки авырту бик яман иде. Дөнья кайгысын кайгыртырлык шама юк иде. Зарифуллин ул чакта дәрескә кереп тормады. Авыл ындыр артына чыгып, көлтә шүмәләләре арасыннан гына училищега тайды. Менә хәзер нәкъ тагын шул хәл. Моның нәрсә белән бетәсен ул үзе генә белә. Ул төш күргәндәге кебек, экрандагы хәлләрне баш мие аркылы уздыра. Янында гына әркәше тавышы. Әркәше кайчаннан бирле инде экранда барган хәлләрнең артистлар уйный икәнлегенә төшенә алмыйча утыра. Әлтәфияны сүгә. Күрмәдеңме? 30-нчы елларда ук чыккан фильм дип язганнар иде. Юк инде, ничек алай булсын? Теге вакытта төшергәннәр моны. Дим, төшергән вакытта ничек безнекеләрне үтереп бетермәделәр икән? Юк дим, надан артистлар уйный моны. Әркәшенең гадәт буенча дулкынланудан бурны тыгыла. Булмаганны шын булса да сөйләмә. Бу тавышлар Зарифуллинның бер колагына керә, икенчесеннән чыга. Аның үз хәле хәл. Аның хәле шундый дәрәҗәдә ки. Моны әйтмәгән көе Әлтәфи сизде. Бәлки күршеләр дә сизгәннәрдер, чөнки бер вакыт урындыклар шыгырдады. Ыгы-зыгы килеп алдылар. Әлтәфи обстановканы тиз бәяләде. Моннан сеанс бетмичә чыга алмыйсың син, диде ул. Бер генә юл кала. Сеанс бетүгә үк туп-туры кабанга йөгерербез. Син сходу шумарсың. Сеанс биткәндә урындык тавышына сискәнеп Гыйзатуллин уянды. Бишара, ул үзен фронтта дип төш күргән. Һәм урындык тавышын автоматтан ату дип аңлаган да яман кычкырып сикереп торды. Экранда конец дигән сүз тора иде. Аны Әлтәфи өстерәп якты дөньяга алып чыкты. Ялт иткән эссе бер көн икән. Асфальт йомшаган. Әлтәфи артыннан 3 малай снаряд тизлеге белән Софиян урамыннан кабанга ыргылдылар. Шәһәр халкы аны моны сизми калды. Тик сукрыендагы кап-кара күзле, шуен китегедәй кара тәнле, шандыр, уч төбе хәтлегенә ыштан киеп куйган шәһәр малайлары гына буларга бераз сәерсенеп карап тордылар. Чөнки Зарифуллин суга шалбарын салмыйча гына кирип китте. Әлтәфи исә балакларын бау белән буып куйган озын солдат ыштаныннан кирде. Бик нык кыстагач, әркәшедә яр буендагы өй урыны кадәр урынның тирәнлеген Әлтәфидән үлчәтеп, җайлап кына суга кирде. Үлчәгән вакытта Әлтәфи бераз гына хыянәт иткән иде. Ягъни кайбер урыннарда аягы тимәсә дә, менә басып торам дип күз буган иде. Әле дә булса, татлы йокы тәэсиреннән арынып бетмәгән Гыйзатуллин шуның корбаны була язды. Ул яр буеннан йөгереп килеп, баш белән суга ыргылды. Һәм бишара үтек урынына төпкә китте.
Нибары 10-15 секунд үткәндер. Гыйззәтуллин әле үз аңында иде, аңлый батты. Аска өстерәүче төп авырлык корсакта иде. Ничә еллардан бирле җае килгәндә 7-8 тарелкага хәтле шөмерелгән умаш ашы, сыек кәбестә шулпасыннан киңәйгән, салынган әрсез корсак аны рәхимсез рәвештә кабан төбенә дию пәриенең сарайлары тирәсенә алып китте. Моның шулай булачагын шәһәр малайлары алдан ук интуиция белән сизенгәннәр иде. Шуңа күрә дию сараена җитәргә аз гына калды дигәндә, Гыйззәтуллин артыннан гел кабыргадан гына ясалган эшсез 2 шәһәр малае тимер ук булып атылдылар. Шандыр бармаклар белән тиресен, шәшен учлап эләктергәндә, Гыйззәтуллин инфузориялар, амебалар, хламида монадалар белән мыжгыган кабан суын мул гына йоткан һәм бер үзлексез су кереп торырлык итеп авызын ачып куйган иде. Аны өстерәшергә Әлтәфи дә ярдәмгә килде. Ширемгә чыгарып салгач, Гыйззәтуллинның иң беренче эше сеанс алдыннан алып ашаган 12 порция фруктовый мороженыйдан һәм әлеге инфузориялардан арыну булды. Эш кешерәеп калды. Зәп-зәңгәр иреннәрен кыймылдатып, Гыйззәтуллин күзен ачты һәм күк йөзендәге кояшка карады. Аннан үзенең нинди хәвефтән исән-имин калуын аңлап булса кирәк, бер тозлы сүз әйтте. Хәер, киләчәктә укытучы буласы кешегә бу сүзне әйтмәгәндә дә ярыйсы буласы икән дә ярар инде. Теге кара чутыр малайлар барыбер буларның кем икәнен белмиләр бит. Алар өчен буларның барсына да бер исем — сала гыйбатлары. Шулай да юньле малайлар туры килде. Зарифуллинның исә булай язып калган бу трагедияга бөтенләй исе китмәде. Бик тә рәхәт иде су эчендә. Шаткыда утырган момент белән чагыштырып караганда, бу дөньяда шушы минутта иң бәхетле кеше Зарифуллин иде. Мондый бәхет Уинстон Черчилльдә дә, генерал МакАртурда да була алмый. Бу шәһәр тормышының һәр минуты мәшәкатьле була икән. Яр буенда озак пыштыртаган Әркәшенең уңышсыз юлга чыкканлыгы билгеле булды. Әркәше суга кергәндә үк көлке иде. Ябык тәнендә чак-чак кына эленеп торган 1 метрлы олылар турсиге аркасында ул яр буендагыларның игътибар үзәгендә булды. Элек тә бик тыгыз булмаган резинасы суга кергәч бушады да калды. Яр буендарак кына йөргәнлектән Әркәше суны шактый булганчыкландырды. Һәм бер аягы белән төпне капшый йөзгән кыяфәт белән алга таба барганда, Әркәше кинәт кенә үзенең тәнендә җиңеллек сизде. Әллә йөзәргә өйрәнүем шушы микән дип уйлап бетә алмады, теге дәү трусикның тәненнән шуып төшеп калганлыгы мәгълүм булды. Шуңа күрә Гыйззәтуллинны коткару мәшәкатьләренә ул катнаша алмады. Аның үз кайгысы кайгы иде. Судан ничек чыгарга? Якында гына кызлар чыршу килеп су керә, яр буенда кызынып ятучылар да бар. Нишләргә? Әркәше кабан ләмен изде. Трусик табылмады. Ниһаять, Әркәшенең башына искиткеч бер кыю фикер килде. Укыган кешенең укыган шул. Ул аяк астындагы ләмнән ташландык бер дәүләгән табып алды. Озак уйлап тормыйча, шуның белән капланды да, кыю гына атлап ярга чыкты. Киемнәр су читеннән нибары 4-5 метр җирдә иде. Шул араны тиз генә узарга кирәк. Ни әйтсәң дә, балачага түгел бит инде син. 1 метр, 2 метр, 3. Тукта, бу халык нәрсәдән көлә? Әркәшедәнме? Кызлар тавышы. Малай, ләгәнеңне кара! Монысы балалар тавышы. Карагыз теге клоунны! Монысы яшь үсмер кызлар тавышы. Әркәше соңгы метрны узды да һәм ашыгып кына киенде. Киенеп беткәч, йөрәк тә керде. Егетләр чәген әйтеп тегеләгәнне тибеп җибәрде. Җибәрсә, күзе шакмак булды. Ләгәннең төбе юк икән. Вәт баш. Төбе булса, әйбернең кадерле заманында аны кабан төбенә ташлыйлармысың? Ярга чыгып киенгәч кенә Әлтәфиянең колак тишекләренә, чәч араларына
бик күп су ефәгә уралганлыгын күрде. Шыннан да әркәшенең иягендә генә дә шактый планктон бар иде. Балыкны сызганып, суга кире кереп чистарынып чыкканда, бәхетсез әркәше су төбендәге консерва банкасына басты. Әлтәфинең солдат ыштанының бер балагын балтыр тирәсеннән үзәргә туры килде. Шулай да шәһәрдә тормыш җанлы, кызыклы. Менә рәхим ит, бөтен җирдә ял паркы сезне чакыра дип язып куйганнар. Әлтәфи әйтә, монда ди хәтта Иделдә без кузгалгач та трамвайларга язып эләләр ди. На Волге ледоход. Аннан бер-ике көннән соң на Волге полный ледоход. Вәт кешеләр ничек яшиләр. Егетләр 3нче трамвайга утырып, ял паркына киттеләр. Билетлар, сдачаларны санап алу кебек гаять катлаулы эшләрне Әлтәфи бер үзе башкарды. Малайлар тәрәздән карап әсәренеп бардылар. Әмма Әлтәфинең игътибарын вагон эчендәге бер инструкция җәлеп итте. Шул инструкциядә язылган булмаса, аны ничек уйлап табасың? Мәсәлән, анда трамвай ишегенең тоткасын борып алып киткән, тәрәзә рамындагы шөрөпләрне борып алган өчен күпме штраф түләсе әйтелгән иде. Бу тоткаларны, бу шөрөпләрне борып алып була булай булгач. Шын? Ягъни, менә бу тотка алына. Аны алырга ярамый. Ләкин кесәңдә 25 сум акчаң булсын дигән сүз инде бу. Бер шөрөп, 1 сум тора икән. Кирәге чыкса нишләрсең? Инструкция кисәтеп куймаса, моны урласы икән каян белер идең? Рәхәтләнеп кино караган, су кергән, йөзгән Гыйзатуллинның кәефе яхшы иде. Трамвайдан ул туктаганчы ук сикереп төште. Шәһәр инде ул. Монда һәр адымда егетлек күрсәтергә була. Тик ял паркына килеп кергәч кенә егетләрнең бераз кәефе китте. Спорт мәйданчыгы янында. Монда хәрби диңгез училищесы курсантлары волейбол уйныйлар иде. Алар парк карарга килгән җирдән генә узышлый гына шелтәр аркылы туп бәргәләп яталар. Баш киемнәрен генә салганнар. Хода, булардагы шибәрлек. Ул гәүдә, ул битләр, ул яссы каеш белән буп куйган билләр, ул буйлар. Тупны әллә каян гына бармак очына гына кабул итеп алалар. Туп җиргә төшүнең нәрсә икәнен дә белми. Бу егетләрдәге тазалык, куәт, сәләт, булар гел мускулдан һәм матурлыктан гына ясалганнар бит. Егетләр моны ерактан торып сизделәр һәм башларын түбән иделәр. Кәеф кырылды. Бу вакытта аларның барсына да үз гәүдәләре ят булып тоелды. Аска салынган буш корсаклар, еллар буе методика психология өйрәнеп, су тутыргандай куәттән бушап калган беләкләр, арасыннан пароход узып йөрерлек камыт аяклар, шул минутта эш пешергыч бер артык нәрсә булып тоелдылар. Менә бит дөньяда ничек китеп яшәсәң булмый. Барсының да кәефләре кырылды. Әлтәфидән башкаларныкы. Әлтәфи мәңгелек оптимист. Курсантларның тубы авытка чыгып еракка тәгәрәп китүе булды. Менә абзагызны карагыз дигәндәй, горур кыяфәт белән Әлтәфи туб артыннан йөгерде. Бер тибәсе килде аның. Волейбол тубы булса да. Һәм 2-3 метр чигенеп, күзләрен тәвәккәллек дәрте белән тутырып, Әлтәфи йымылып килде дә, шнурсыз солдат ботинкасы белән җан көченә тупка типте. Курсантлар гүр килеп бер көлеп алдылар. Чөнки туп урынында калды. Волейбол мәйданчыгына Әлтәфинең 43-нче размерлы ботинкасы гына килеп төште. Юк, училище спорт ягын бер дә карамаган. Кыш көне 2 бармак калынлыгындагы имән чаңгыда йөртүдән башка бер дә тән тәрбиясе кайгыртылмаган. Анда да юнле таяк юк. Ярыш вакытларында, мәсәлән, юл буендагы маякларны сындырып, таянгалап киткән вакыт аз булмады. Беркетү кайшлары начар, хөкүмәт чаңгысы чабата башына кирткәнне бөтенләй яратмый. Узган кыш кына, мәсәлән, Әркәшнең кросс вакытында финишка сыңар чаңгысы үзе килде. Финиш Сөзәк тау астында иде. Әркәшнең үзен әле тагын ярты сәгать көттеләр.
Салкын җилгә каршы 5 чакрым ара узган әркәше, финишка килгәч, кулларын аяк арасына кысып, бөкрәйп озак елады. Ләкин әркәше бик тешләк малай. Кай теше өшегәнен тәк әйтмәде. Сугыш вакыты булганлыктан, юнлы физрук күрелмәде, ак чыршы баганаларга беркетелгән бердән-бер какшау турникның да тимере күгәреп бөгелеп төшкән иде. Паркның бер башында чылбырлар белән тарттырылган шыма тимерле турник күргәч, егетләр көч сынап карарга булдылар. Тирә-юньдә кеше кара булмаудан файдаланып, турник астына кереп бастылар. Әлтәфи солнце ясыйм дип мактанып караса да булдыра алмады. Әйтерсең, анабыз җир, киң галифе, авыр солдат ботинкалары белән аны үзенә тартып тора. Ерак җибәрәсе килми иде. Җинагарак буйлы әркәшне дә өчәүләп күтәреп турникка асып карадылар. Җилдә бераз чайкалап торгач, әркәше гөрселдәп җиргә коелды. Гыйзатуллин турникның баганасыннан үрмәләп менеп, тимер уртасына күчте. 8 тапкыр ияген тимергә тиерәм дип бәхәсләшеп менсә дә, аңа әлеге дә баягы үзенең төп байлыгы комачаулады. Аның кыстырып куйган күлмәк итәкләре суырылып чыккан, шалбар кайшы шактый түбән төшкән иде. Буш капчыкка үсеп чыкканда ике аягы белән һаваны шактый җилләтеп торгач, ул да әркәш юлыннан китте. Зарифуллин гына сары төк баскан ияген 2-3 тапкыр аркылы тимергә хәтле күтәрә алды. Егетлек сыйфатлары җитми каһәр. Барысын да беләбез, күп беләбез. Аорта белән плеврны да, сангвиник белән меланхоликны да, ахтунг белән дифтонгны да беләбез. Әнә, Гыйзатуллин белмәгән ни бар бу дөньяда. Училищеда уку чорында күпме алымнарны үзләштерде малайың. Кешеләр татарча килешләрнең урынын белми азаплана. Ягъни төшем килешеннән соң кайсы килеш? Юнәлеш килеше кайсы урында? Гыйзатуллинга моны белү өчен күз йомып ярты секунд ирен кыймылдату җитә. Чөнки безнең Иван юрганга төрнеп чанага утырды. Шуларның баш хәрефен җыйсаң, татар грамматикасы дәресендә пан булып утырырга була. Ә рус телендә монысы да нәкъ шулай. Тик күз йомарга гына комачау итмәсеннәр. Әлеге дә баягы Иван коткара. Иван родил девчонку, велел тащить пеленку. Мондый метод Гыйзатуллинны физикадан да коткарды. Спектрның ак нурларын өйрәнгәндә югыйсә беткән иде Гыйзатуллин. Стипендиялар очкан иде. Салават күперендәге нурларның рәтен белү шул кадәр әһәмияткә ия дип кем уйлаган? Булсасын, кызыл артыннан яшел булса, барбер түгелмени? Юк, баксаң алай түгел икән. Стипендия алу белән алмау бер булмаган кебек үк аерма бар икән. Шул аерманы төшенгәч, Гыйзатуллин төн йокламыйча җыр иҗат итте. Үз гомерендә беренче тапкыр җыр чыгарды. Ул аны Гайшә Баязитовага багышлады. Һәм шул җыр физика дәресендә Сират күперен кишәр өчен корбан ителгән тәвә ролен үтәде. Кызыл кола, сары яшел, зәңгәр күктә Миләүшә, спектрның ак нурларын өйрәндеңме син, Гайшә? Нурлар шулай үз урыннарына урнаштылар. Моннан шактый укучы файдаланды. Бу җырга бары тик Әлтәфинең генә исе китмәде. Чөнки ул шәһәрдәге туганнарына баргалап йөргәндә, әллә кайчан ук инде нурларның рус телендә ничек урнашуларын ятлап алып кайткан икән. Каждый охотник желает знать, где сидит фазан. Ягъни красный, оранжевый, желтый, зеленый, голубой, синий, фиолетовый. Менә белем алуда нинди хикмәтләр бар. Бу шпаргалка түгел. Гыйзатуллин шпаргалканы гомеренә яратмады. Дөресрәге ул аны файдалана белмәде. Бер тапкыр имтихан билеты алгач, ул үзенә эләккән сорауларны язып, кәгазен самолет итеп ясады да, укытучы читкә борылган арада артка очырды. Аэродинамиканың нинди законнарына нигезләнептер, теге самолет Гыйзатуллинның 3 соравын тиегән көе кыйыклап очып барды да, кирегә борылып педагогика укытучысының зәңгәр күзлегенә килеп бәрелде. Шул көннән башлап Гыйзатуллинның йөрәге әллә нишләде. Кыңгыр эшкә тотынса,
Йөрәге тибә дә, тамак төбе кибә. Ул момент исенә төшсә, Гыйззәтуллин гомумән фани дөньяны оныта. Кызара, күзен дым баса, колагы ишетмәс була, чөнки бик күп җафа күрде ул самолет аркасында. Училище белән саубуллаша язды. Бик кыен булды. Парктан кайтканда шуларны уйлап кайткан иде Гыйззәтуллин. Ләкин кайсыр тукталышта әлтәфиләр төшкән икән. Гыйззәтуллин бер мәлгә каушап калды. Ләкин берәүдән дә сорарга кыюлыгы җитмәде. Вак акча күп иде, вокзал булгач барыбер дип, ул бер-ике мәртәбә Вахитов станциясенә әйләнде. Ләкин теге кичәге мәһабәт бина, бик эскәмияле заллар, чылбырлы тимер капкалар бер дә күренмәгәч, кайгыга төште. Трамвай килә торды, китә торды. Гыйззәтуллин трамвайдан автобуска күчә-күчә кондукторларның тавышына игътибар сала-сала йөри торгач, аэровокзал дигән җирне дә елга вокзалында күрде. Көн шактый кичкә авышкач кына, ул очраклы рәвештә 4нче трамвайга утырып, бөтен кеше дә төшеп беткәнче барды. Төште һәм тукталышта Әлтәфине күреп, елап җибәрә язды. Әлтәфи егетләрчә папирос кабзып тротуарда тора иде. Безобразие, диде ул тәмәкесен кызу-кызу суырып. Син нәрсә, Казан урамында да йөри белмисеңме әллә? Юдина ягына бара торган поездга кереп бер читкә кысылып утыргач, Гыйззәтуллинның күңеле шулай да канәгатьләнүдән рәхәт чикте. Поезд кузгалгач, ул хәтта борын эченнән генә бер җыр да җырлады. Борын эченнән генә җырлауның сәбәбе бар. Менә училищега килгәннән бирле аны Әлтәфи мыскыл итә. Синең көеңә татар җырының сүзе җитми ди. Гыйззәтуллин моны үзе дә сизә. Чыннан да, аңа күп җырларга өстәмә рәвештә клиннар кертергә туры килә. Ләкин ул моны көй белмәвеннән дип түгел, артык моңлы бала булуыннан дип белә. Әлтәфи әйтә, көй белү кешегә табигать тарафыннан я бирелгән, я бирелмәгән була ди. Бер вакыт Гыйззәтуллин белән училищеның атына кырдан бәрәңге алып кайтканда, Әлтәфи аның җырын тыңлаган һәм язып алган. Бишара көй озынлыгы шул дәрәҗәдә икән ки, сүз өсти-өсти Гыйззәтуллин җафачыга ыңгыраша башлый икән. Әлтәфи ишеткән җыр бик гади генә җырланасы икән. Зөлхәбирә көлтә бирә арбадан кибәннәргә, башың имә, серең бирмә үзеңнән түбәннәргә. Әмма дә инде шушы җыйнак җыр Гыйззәтуллинның авызыннан чыкканда, ни кибәннең, ни Зөлхәбирәнең әлә танагы калмый икән имеш. Зөлхәбирә көлтәләрне бирә, бирә, арбалардан кибәннәрнең башларына гынна. Син башларыңда имә, әй, син серләреңне дә бер дә генә дәй, бирмә үзеңнән түбән җыеп юк барларга гынай. Әлтәфи арттырырга ярата яратуын, ләкин бу очракта дөрес булырга да мөмкин. Ә бу юлы Гыйззәтуллин бер нинди өстәмәсез дөрес җырлады. Казан каласы таш кала, күп калага баш кала, атадин бала яшь кала, бик күп эшләр башкара. Хәрби лагерь малайлардан бөтенләй икенче кеше ясады. 2 ай эчендә элеккеге итне ташладылар, яңа солдат мускул үсеп чыкты. Йөзәргә, шушырга, сикергә өйрәттеләр. Элек колхоз басуында алган физик көч яңадан әйләнеп тәнгә кайтты. Ләкин бу инде алама тәртипсез көч түгел. Бәлки системага салынган, хәрби спорт законнары белән дисциплинага кертелгән яшьлек куәте иде. Ах, училищега килгән чук, башта хәрби лагерьда 1-2 ай тотып алган булсалар, күпме гомер үзеңне егет булып сизмәгән көе әрәм узган бит. Фадеев кына шулай язала.
Сугыш бетте. Сугыш бетте. Без инде сугыштан соңгы тыныч елда укыйбыз. Инде коммерческий бәя белән әллә ничә тапкыр ипи сатып алдык. Рус теле укытучысы инде өр-яңа яшькелт материалдан китель тектерде. Җилкәләре киң кешегә никадәр килешә икән ул китель. Нәкъ маршал инде. Аның тавышы тагы да көрәйде. Без инде Гогольны, Пушкинны, Лермонтовны, Толстойны, Некрасовны өйрәндек. Безнең миләрдә хәзер сырларның исәбе-хисабы юк. Хәзер төнлә йоклар алдыннан Зарифуллин белән Әлтәфи Лермонтовның романтизмы турында бәхәс алып баралар. Гыйззәтуллин инде йоклаганда Некрасов белән саташа, ул «Кому на Руси жить хорошо» әсәре буенча 5 алды. Әлтәфи хәзер рус теле укытучысы белән коридорда авыл хәлләре турында сөйләшеп тора һәм саф рус телендә сөйләргә тырыша. Мәскәү татары елмая, дәресләрдә безгә хәзер катлаулы сораулар бирә. Без инде училищеның Ташлытаудагы элеккеге йортын карап кайттык. Яз көне иде. Училищеның мәһәббәт бинасы янында кояшка чыгып баскан ак чырайлы, күзлекле озын торыклы кешеләр барысы да газет укыйлар. Буларны Сталинград сугышында әсирлеккә төшкән фашистлар диләр иде. Барысы да бер төсле озын ботлылар, безгә күтәрелеп карамадылар, укыйлар да укыйлар. Тере фашистларны күрү безгә бик нык тәэсир итте. Йөрәкләр кызу-кызу типте, тамаклар чатнады, беребез дә бер авыз сүз сөйләшмәдек. Ә тегеләр берни булмагандай укыйлар да укыйлар. Без үзебезне 4 ел буенча ачлыкта, салкында тилмертүчеләрне күрдек. Ул көнне кич гомуми торакта сүз шулар турында гына булды. Алар нәрсә уйлап яшиләр икән? Безнең җиргә корал күтәреп килгәннәрне үкенәләрме икән? Бәлки аларның барысы да гаепле дә түгелдер. Нигә алар безгә күтәрелеп карамадылар икән? Ә берничә атнадан без үзебезнең төп йортка әйләнеп кайттык. Ташлытау станциясеннән әсирләрне тиягән соңгы эшелон чыгып китте. Аларны Германиягә, өйләренә озаттылар дип сөйләделәр. Әсирләр яшәгән киң якты бүлмәләрдә бер атнадан соң дәресләр башланды. Ул көннәрдә без Фадеев иҗатын өйрәнә идек. Рус теле укытучысы акрынлап безне Левинсон, Бакланов, Метелицага гашыйк итте. Ничек иреште ул моңа, беребез дә сизми калдык. Безнең өчен ул көннәрдә дөньяда Левинсон отряды гына бар иде. Левинсон отрядының тармар китерелүе безнең йөрәкләрне тетрәтте. Хәзер инде укытучы да теге урынын укыгыз, моны укыгыз дип әйтми, ул безнең хисләргә юнәлеш кенә биреп тора. Ул безнең кебек күп инструментлы оркестр белән оста дирижердай җитәкчелек итә. Безгә сөйләтә, сораулар бирә. Күп вакыт түзә алмыйча, туктагыз, ребятки, бу урынын үзем укымыйча булдыра алмыйм ди. Менә тыңлап торыгыз. Рус теле никадәр бай, никадәр сыгылмалы ул. Һәм ул безне ерак көнчыгыш урманнарында йөртеп, әллә нинди уйсулыкларга алып чыга. Дулкынланудан аның тавышы калтырый. Калын тавыш яңгырап-яңгырап өзелгәләп ала. Лес распахнулся перед ними совсем неожиданно. Простором высокого голубого неба, ярко-рыжего поля, облитого солнцем и скошенного, стлавшегося на 2 стороны, куда хватал глаз. На той стороне у вербника, сквозь который синела полноводная речица, красуясь золотистыми шапками жирных стогов и скирт, виднелся ток. Там шла своя веселая, звучная, хлопотливая жизнь. Как маленькие пестрые букашки копошились люди. Летали снопы, сухо и четко стучала машина. Из куржавого облака блеской половой пыли вырывались возбужденные голоса. Сыпался мелкий бисер тонкого девичьего хохота. Укытучы бу җөмләне чигреп тагын бер кат укый. Игътибар итегез. Фадеев кына шулай яза ала ди. Ул үзе кулына китап тоткан, ләкин без инде сизеп торабыз, ул бу үзекне күңелдән укый. Аның безнең алда артист буласы килми, ә китап тотуы бары тик үзенең хисләрен, тавышын йөгәнләп тору өчен генә кирәк.
Без сизеп торабыз, ул безгә инде бик күп әсәрләрне соклана-соклана, моны Пушкин гына яза ала, моны Толстой гына шулай әйтә ала дип укыды. Бу үзекне дә ул һич шиксез безгә ятларга бирәчәк. Икенче дәрестә күзлеген кулында әйләндерә-әйләндерә безне тыңлаячак. Яхшы сөйләүчеләр булса, рәхәтләнүеннән во дип торачак. Әгәр берәрсе бер сүзнең басымын гына күчереп куйса да, битен җыерып, аны туктатачак һәм тәмен бетердең диячәк. Ә хәзергә ул Фадеевка соклана-соклана үзе укый. За рекой, подпирая небо, врастая отрогами в желтокудрые забоки, синели хребты. И через их острые гребни лилась в долину прозрачная пена белорозовых облаков, соленых от моря, пузырчатых и кипучих, как парное молоко. Күрәсезме ничек? Моны Фадеев кына яза ала. Тәрәзәдән түбәнгә күз ташласаң, Ташлытау болыны җәелеп ята. Ак төтеннәр бөркеп, Казан ягыннан поезд килә. Бу дәрес бетүгә, Әлтәфи әнә шунда станциягә йөгерәчәк. Төшке ашка биргән треска кисәген ул Мәскәү-Свердловск поезды пассажирларына 10 сумга сатачак. Шуңа күрә сирәк-мирәк кенә ул станция ягына карап ала. Яз килә. 1946 елның язы килә. Җир үзенең ярлылыгына оялгандай, ач тамакларга өмет биреп яшелгә төренә. Күңелләргә җылылык өсти. Тукта. Кемгә авыррак булды икән? Ливинсонгамы? Безгәме? Ливинсонның идеаллары бүйек булган. Менә аның отряды тармар килгән. Ул шушы яшел уҗымлы җирдә гаделлек булсын өчен көрәшкән. Шул юлда аның иң ышанычлы көрәштәшләре һәлак булган. Нинди фаҗигале үлем белән Метелица, безнең бөтен классыбыз белән гашыйк булган Метелица үлгән. Ә бездә ни бары тамак кайгысы. Оят түгелме? Укытучы кинәт кенә туктап калды. Бу сирәк була торган хәл. Әйтерсең, көйле инструментның бер кылы өзелде. Шулай да бер секундтан мәхәббәт гәүдәсен турайтып, күзлек пиалларын ялтырата-ялтырата ул укуын дәвам итте. Левинсон обвел молчаливым влажным еще взглядом это просторное небо и землю, сулившую хлеб и отдых. Этих далеких людей на таку, которых он должен будет сделать вскоре такими же своими, близкими людьми, какими были те 18, что молча ехали следом. И перестал плакать. Нужно было жить и исполнять свои обязанности. Укытучы шап итеп китабын япты да тәрәзә буена барып басты. Безгә ул яны белән тора иде. Класста кабер тынлыгы урнашты. Нәрсә булды? Без бер-беребезгә карамадык, шулай 2-3 минут дәшмичә утырдык. Укытучы кузгалды, шалбар кесәсеннән 4-кә бүкләнгән кулъяулыгын чыгарды, күзләрен сөртте. Моны ул яны белән торып эшләде. Аннан безгә борылды да, күзлеген кулында әйләндергәләп, «Картаям, ребятки. Күңел нечкәрә бара», дип кыңгырау шылтыраганчы ук чыгып китте. Тармар әсәрен без атна буе үзлегебездән укый шаштык. Левинсон елаудан туктаган урында безнең күңелләр елады. Күңелләр ташыды да ташыды. Ә Хәлил Фәтхиевич бераздан шул әсәр буенча сочинение яздырды. Ташлытау урамнарында өйрәмә болыты.
Урамнарда инде балчык ярыла, тузан чыга. Җәй килде. Корылык, кыйммәтчелек белән җәй килде. Әлтәфи балык сатып, барлыгы 680 сум акча җыйды. Аның агач сандыгында хәзер 1000 дәнәсен бергә төргән волна дигән папирос ята. Әлтәфи хәзер географларның иң якын дусты булып китте. Базарларда аракы күренә башлады, йомырка, пешкән бәрәңге сатучы шибәр егетләр астан гына алып стакан белән аракыда салдыралар. Магазинда орден, медаль, колодкалар өчен ленталар сатыла. Илләт ягыннан килгән марый хатыннары орден ленталарын 3-4 метр алалар. Әлтәфи әйтүенә караганда, аны күлмәк итәгенә тегәләр икән. Безгә дә әллә нинди исәпләр керә башлады. 17 яшь тулды бит, шайтан алгыры. Стипендия алган көннәрнең берсендә Зарифуллин белән без дә магазин янындагы бер ларёкка тукталдык. Нәрсәдер эшлисе килә. Сугыш беткәнгә инде күпме вакыт үтте. Укый башлаганга ничә ел? 18гә чыгып барабыз. Нәрсәдер эшләргә хакыбыз юкмы әллә безнең? Безме колхозда эшләмәгән? Безме фронтны ипи белән тәэмин итмәгән? Безме иң авыр елларда ачлыктан сыкранмыйча фәннәр өйрәнеп ятмаган? Буфетта эшли торган яһүд хатыны безгә кырлы кичкенә стаканнарга салып кызыл аракы бирде. Эчтек. 100 граммы 8 сум 90 тиен диде. Бер унлык, тагын 2 сумлык, тагын 1 сум 80 тиен акча бирдек. Күңелне күтәрәсебез килде, ләкин бер ни дә тәэсир итмәде. Тукта, нинди 100 грамм? Каты әйберләр үлчәве бит ул. Сыйк әйберне алай гер белән үлчиләрме? Безнең авылда майны гына шулай гөрәнкәләп үлчиләр иде. 100 грамм. Бу сугыш әллә нәрсәләр китереп чыгарды. Сыйк әйберне кайсы җүләре шулай гер белән үлчи инде? Кайттык, Әлтәфидән парын 1 сумга волна алып тартып карадык. Иртәгесен рус әдәбияты дәресендә безне гомердә булмаган хәл көтә иде. Бу инде безнең кичәге азыныбызга күрәдер. Хәлил Фәтхиевичнең башы аска иелгән, чәчләре таралмаган, кәефсез генә өстәл янына узды. Безгә карамыйча гына урындыкка утырды, журнал ачты. Без тын калдык. Ул ручкасын алды, журнал битенә нәрсәдер язды. Үзе тынык кына тавыш белән: «Так, ребятки», дип дәрес буена сөйләнеп утырды. Безгә күтәрелеп карамаган көенчә бер сүз әйтмичә чыгып китте. Икенче көнне шул ук хәл кабатланды. Без укытучыбызга нәрсә булганын белә алмыйча гаҗизләндек. Географларга волна сатарга кергән Әлтәфи куркыныч хәбәр ишетеп чыккач, без тынсыз калдык. Исмәгыйль абзый аның өстеннән каядыр ниндидер эләк язып җибәргән икән. Менә 2-3 көн инде Хәлил Фәтхиевичне бер кеше директор бүлмәсенә алып керә дә нәрсәдер сораша икән. Имеш ул бөтенләй дә Мәскәү татары түгел, ә Бәләбәй башкорты икән. Тагын әллә ниләр бар икән. Әнә шуларның барысы турында завхоз Исмәгыйль шартлатып җавап биреп тора ди. Рус теле укытучысының укучылар алдындагы авторитетыннан ул күптән көнләшеп йөргән икән. Ул төнне тулайтрак шөпшә оястай гыш килде. Малайлар бүлмәсендә төне буена беркем керфек какмады. Гыйзатуллин таң атканда Әлтәфидән 50 тиенгә бер волна сатып алып тартты. Чыгарылыш имтиханнары җитеп килә иде. Иртәгесен беркем бернәрсә укымаган көе училищега җыелдык. Кыңгырау шылтырады. Беренче дәрес рус әдәбияты булырга тиеш иде. Берәү дә класска кермәде. Барыбыз да ишек төбенә җыелып укытучылар бүлмәсен күзәтә башладык. Безгә элеккеге хәлебезгә кайту өчен тик бер генә нәрсә кирәк иде. Менә хәзер укытучылар бүлмәсенең ишегеннән Хәлил Фәтхиевич күренсен, аның күзлек пыялалары ялтырап алсын иде. Аннан без дәррәү класска керер идек. Ул класска күз ташлап, үзенең зур тарагы белән озын чәчләрен сибелдереп, янга тарап куйсын иде. Аннан без күңелдән ятлаган өзекне сөйли башласак иде.
Чуден Днепр при тихой погоде, когда вольно и плавно мчит сквозь леса и горы воды свои. Безгә рус әдәбияты урынына география керде. Рус телен шәһәрдән килгән бер ят кеше укыта башлады. Хәлил Фәтхиевич кая китте? Безнең күңелләрне шул борчый иде. Училищедан күңел сүрелде, җитмәсә элеккеге директорны эшеннән алып, яңаны китерделәр. Монысы беренче көннән үк яңа тәртип кертте. Малайларга галстуксыз училищеда күренмәскә. Военторгка чиратка тезелдек. Нинди бөрчекле, нинди шәшәкле галстук булса, берсе дә калмады. Аякка чабата киеп, галстук тагып училищега килдек. Беренче дәрес алдына линейкага тезделәр. Иң шәп галстук Әлтәфидә иде. Аның галстугына зәңгәрле кызыллы чәчәкләр төшерелгән. Әлтәфинең аягында 43-нче размерлы эш ботинкалары, солдат чалбарының төбе тез астына салынган. Ул горур кыяфәт белән линейкада басып тора. Ничә әйтсәң дә, 2 чатнадан ул башлангыч мәктәп укытучысы дигән исем алачак. Яңа директорның бүгенге көн өчен яңа фәрманын тыңладык. Бүген укулар булмый, бөтен кеше комиссия узарга тиеш. Ыгыз-зыгы килдек. Докторлар 2 көн буе безнең арык күкрәкләребезне тыңлады. Каткан тез башларыбызга сугып карады. Ничә елдан бирле тиешенчә файдаланмаган тешләребезне тикшерде. Ярославналар, Онегиннар, Левинсоннар онытылды. Шуның өстенә 3 көннән соң җан тетрәткеч приказ укылды. Классташыбыз Гадиләне комиссия вакытында ачылган бер гөнаһысы өчен училищедан чыгардылар. Гыйзатуллинның үпкәсе авыру дип табылган, һәм аңа тулай торактан чыгарга әмер бирелде. Коры кырыс җәй башланды. Аяк астында үләннәр көйде. Ташлытау урамнарында йөрмә болыты йөрде. Җир ярылды. Бу 46-нчы елның эссе июле иде. Кайтты. Дошман тылын, каты бәрелешләр, контузиялар, госпитальләрне башыннан кичереп, Зарифуллинның абыйсы кайтты. Ул әле сугыш беткәч тә Германиядә бераз хезмәт итте. Укытучылык дипломын алып кайткан Зарифуллин ялгыз башына аш пешерергә дип чирәм баскан ишек алдында коры ботаклар чабып ята иде. Бер күгәне төшкән җил капканы шыгырдатып шудырып, чемодан тоткан солдат килеп керде. Зарифуллинның йөрәге аска таба төшеп китте. Күзен элпә каплады. Капкадан кергән мәһабәт солдат аның абыйсы иде. Ләкин Зарифуллин үзен тиз кулга алды. Балтаны егетләрчә генә бүкән башына селтәп җибәрде. Кулдан ычкынган балта очып борыны белән бүкәнгә кадалды. Бу осталык, егетлекнең бер билгесе. Моны бары тик балта осталары гына булдыра ала. Аннан кепкасын баш артына шудырды да, көрәк кадәр сирәк алгы тешләре арасыннан шырт итеп бер читкә төкерде. Егетләрчә генә әйтеп абыйсына кул бирмәкче иде, булдыра алмады. Башы әйләнеп китте дә, үзе дә сизмәстән солдатның кочагына атылды. Солдатның яссы каеш булган биленнән, катынлык кабыргалар белән кыршауланган таза аркасыннан кулларын шудыра-шудыра кочаклап елап җибәрде. Үзе елады, үзе эчтән генә гарьләнде. Менә җибегәнлек, менә малайлык, дип үзен үзе сүкте. Берничә секундтан абыйсының каты кочагыннан арынып, ул кесәсеннән кирләнгән кулъяулык чыгарды. Нина бүләге. Күтәрелеп караса,
абыйсының да күзләре яшьле иде. Шулай да сөйләшү егетләрчә барды. Я, ничек инекәш? Укулар беттеме? Бетте, абый. Диплом кесәдә. Молодец, инем. Бәрәңгене ничек утырттың? Күршеләрнең өй астына салдым кышка, бүлгәләп. Аннан училищедан иптәш малайлар белән җыелышып кайттык та китмәнләдек. Җыелышып кайтып утыртып та киттек. Өй бик беткәндер. Солдат фуражкасын салып, өйнең кыйшаган тәрәзәләренә авышкан чоланына күз ташлады. Берәр ел торырлык әле. Аннан сипләмичә булмас. Әтине итеп куйдым дигән. Солдат авыл читендәге зиратка таба борылып карады, авыр сулады. Илттем, абый. Соңгы төннәрдә гел сине күреп саташты. Синең белән бергә стройда марш атлап җырлап йөрде, саташып. Солдат та кул яулыгын чыгарды. Кабере билгелеме? Иңмәгәнме? Әни белән бергә. Кабер казучылар килгәнче, башта карны казып, әни каберен ачтым. Бик суык көн иде. Кешеләрнең битләре, колаклары ишеде. Менә чардуган куярга кирәк инде. Ашарыңа бармысың? 15 августка кадәр ипи карточкасы, 2 айлык стипендия бирделәр. Бәрәңге күп бит, яшәргә була. Абыйсы елмайды. Күпме түлиләрсең стипендия? Аена 224 сум. 448 тәңкә акчам бар. Кибеттә ниләр барсың? Бар инде. Гөл чүлмәкләре, янавыш, балта сабы, сыйык сабын, күсе тәбеләре, бочкалы аракы, су кушып саталар. Ага. Кибеттәгез бай икән. Өйгә керәбездер бит. Зарифуллин абыйсының чемоданын алды. Солдат идәннәрне шыгырдатып, өйне ишекле-түрле әйләнеп чыкты. Зарифуллин казан астына ут җибәрде, самавыр куйды. Солдат тәмәкесен кабызды да түрсәкегә утырды. Дәшмичә озак кына утырды. Авыр сулады. Янем, тормышның кай җиреннән башлыйбыз? Син чемоданны ач әле. Анда кайбер нәрсәләр бар. Син өйләнәсеңме, минме? Зарифуллин көлеп куйды. Ничектер хәтеренә Нина килеп төште. Дәшмичә генә уздырып чемоданны тартты. Зур чемоданнан кәгазьгә төргән әйберләр чыкты. Абыйсы ишекле-түрле йөренеп торды. Размеры ярармы? Мин сиңа бер костюм алып кайттым. Син болай үскәндер дип шорт туйлаганмы? Ничә инде сиңа? 17ме? Хәер, 17дә мин ут эчендә идем. Аннан бер пар полуботинка, английский, 2 мөшме күлмәк. Тик аларны кигәнче мунчага кереп, колак тишекләрен юып чык. Әнә колак тишегеңә шалкан чәчәрлек булган. Мунча эшкә яраклымы? Сүтеп якмадыңмы әле? Яраклысын яраклы да, диде каушаган Зарифуллин чын кара бастон костюмы тоткан килеш. Аның мие саташты. Хуш исле өр-яңа костюм. Төшеңә дә кермәслек һәм ниндидер иске кара мунча. Тукта, абыйсы нәрсә диде? Мунча керергә дидеме? Яраклы. Тик абый, утын ягы бик авыр бездә. Ничек авыр? Урман элеккеге урындадыр бит. Абый, авылда ирләр беткәч, урманның законы үзгәрде аның. Агачлар үзгәрмәгәндер бит. Юкта, өстерлекләр бик азындылар. Алары ерунда. Уртала ярып пешергән бәрәңгене солдат ипие белән сугып куйдылар. Солдат чемоданыннан такта чәй дә чыкты. Целлофан пакетына немецчә язылган.
1933 ел, Штутгарт диелгән. Ике туган чәй янында озак сөйләштеләр. Зарифуллин үз авылларына эшкә билгеләнгәнен, август уртасында мәктәптә эшли башлаячагын сөйләде. Абыйсы военкоматка учетка кереп кайткач кына кайда урнашу мәсьәләсен хәл итәргә тиешлеген әйтте. Хәзергә конкрет планы юк иде. Зарифуллин актык утын белән мунча ягып җибәрде. Абыйсы зиратка китте. Утын. Соңгы вакытта ашаудан бигрәк шунысы каһәрли башлады. Дөрес, әтисе үлгәннән соң Зарифуллинга җәй өчен генә кирәк була иде ул. Ләкин кирәк. Кешеләр тегелә әйтә, болай әйтә, әмәлен таба, бер дә булмаса урлыйлар. Уфаллы арбасы Зарифуллинда да бар барын, әмма соңгы елларда утын урлый алмый ул. Чөнки әтисе үлгән елны Зарифуллин комсомолга керде. Күкрәгендә значок, ул кергәндә ким иде, хәзер ВЛКСМ. Дәүләт урманыннан утын урлый алмый ул. Яшәргә кирәк. Авылның бөтен тормышы урман белән. Утын пешән шуннан, җиләк карлыган шуннан. Җыясың, станциягә алып барып стаканлап сатасың, акча була. Чабата ясарга юкә шуннан, вак-төяк малга юкә миллеге урманнан. Үзеңә мунча миллеген июньдә үк җыеп куясың, анысы да урманнан. Көз көне имән чикләвегә миләш, коелган яфрак, барсы да хайваннарга. Дәүләткә тапшырып акча эшлим дисәң дә, урманнан җыясы. Чыршы кайрысы, тал кабыгы, зирек кабыгы, нарат күркәсе. Госпитальләр өчен кипкән җиләк, кипкән шомыр. Промышленность өчен кара зелпе тамыры, имеш каучук ясыйлар. А каучуктан резина. Бер танкка имеш 1000 кило резина кирәк. Урманда тагын әллә ниләр бар. Промкомбинатлар өчен кайын себеркесе. Әнә шуларның барысына да бер кеше хуҗа. Зарифуллиннар авылданы өстерилек дип йөртәләр. Бу урманчы дигән сүз. Күрәсең, мылтык белән йөргәнгәдер. Ләкин сугыш вакытында өстерилек булып кемнәр генә эшләмәде. Бер карт бар иде. Урманчы итеп шуны куйдылар. Әдәм рәтле ирне сугыш вакытында каян табасың? Карт надан, утын күләмен кушып алып исәпли алмый. Картның иң каныккан кешеләре үз авылы халкы булды. Хатын-кызның, бала-чагының балтасын, чалгысын алып калды. Кырган ботак төяп кайтучы очраса да, балта төйтәсе белән сугып, Уфалланың тәгәрмәчен ватты. Халык урманнан коры ботак алып кайтарга курка башлады. Ләкин дәүләт урманының коры сарысында халыктан саклаган карт үзе һәм башка чыккан улының ишегалларында бер ел эчендә 2 йорт бурасы утыртты. Булар гәрәбә кебек нарат бүрәнәләр иде. Бала-чаганың кул арбасы белән тартып алып кайткан ботакларын карт үз ишегалдына бушаттыра ук башлады. Нишлисең, авылда юньле рәтле ирләр юк, бушаттыра, ә үзе кичен яшел чирәмле ишегалдында шау итеп намаз укый. Күрәсең, оҗмахка керү турында хыяллана. Зарифуллин да изге картның ишегалдына бер-ике йөкне шулай аударды. Ләкин 43 елның җәендә кемнәрдер моңа чик куйды. Июнь айы иде. Озын борынның бик котырган вакыты, карт урманнан бер көн кайтмады, 2 көн эзли башладылар. 3нче көнне кич картны озын арба җигелгән атка салып кайттылар. Урманның бик куе җиренә алып кергәннәр дә, 2 кулын артка кайрып, озын киштә бәйләгәннәр. Карт күпме генә кыймылдап карамасын, озын киштәне өстерәп куйлыктан чыга алмаган. Пешән җыючылар гына бер урында ширкинең болот шикелле кайнап торуыннан шикләнеп куйлыкка кергәннәр. Карасалар, явыз өстерелек икән. Битен башын ширки талаган, шешенеп бер атна өендә ятты. Шул арада халык урманны коры сарыдан, ботак-сатактан чистартты. Йортында таза кешеләр булганнары кышлык утын әзерләде. Ләкин аякка баскач, карт тагы да явызланды. Бер нинди рөхсәтсез кешеләрнең өенә тентү белән керә башлады. Күрше авылларны да шулай каһәрләде. Монысының да чиге чыкты. Карт юк булды. Озак эзләделәр, табылмады.
Урманда давыл кубарып аударган зур агачлар була. Алар тамырларын өскә таба күтәреп яталар. Ләкин агач ауган якның тамырлары әле сынмаган, үз куәтләрендә була. Әнә шул агачның кәүсәсен кисеп алсаң, агач авыр шыгырдап, кайрылган тамырларны үз урынына кайтарып утырта. Картны үз урынына кире утырган әнә шундый төп астыннан таптылар. Гәүдәсен алып кайтканда Зарифуллин авылда иде. Картны нәсел-нәсебе карап җирләде. Урманчылыкта кеше таба алмыйча җафа чиккәч, картның сугышка бармый калган улын куйдылар. Сугыш башланганнан бирле анысы кесәсенә содалы шешә тыгып, ашказаннан зарланып йөри иде. Урманга кереп эшли башлагач, тик томалга эчүгә сабышты. Содасын да онытты. Солдат семьяларына рәхим шәфкать күрсәтмәде. Чөнки карт әтисен агач астына тыгучылар солдаткалар булган дигән бер хәбәр йөри иде. Әлеге урманчы шул иде. Мунча ләүкәсендә Зарифуллин бу хәлләрне абыйсына бик тәфсилләп сөйләде. Җәйге көн озын булды. Мунча чәйеннән соң абыйсы яңа гимнастеркасын киде. Орден медальләрен тула кисәге белән ялтыратты, өр-яңа сержант погоннарын такты. Савыт-саба юып яткан җирдән Зарифуллин абыйсына дәште. Син нәрсә, авылны бер әйләнеп кайтмакчымы? Юк, брат, анысына өлгерербез әле. Актык утынны яктым дисең бит. Әйдә, Уфаллан кайда? Зарифуллин борынын тартты. Я, син бигрәк инде. Германиядән кайткан башың белән Уфалла тартырсыңмыни? Ничего, Никәш, мин барысын да сагындым. Әйдә, балтаң, бауларың бармы? Мин барысын да булдыра алам, аңладыңмы шуны? Сәгать кичке 6-ларда гына урман авызына килеп керделәр. Зарифуллин арба тәртәсен тоткан килеш, юл буе сүзсез барды. Алар ике егет хәзер. Шалиш Зарифуллиннар белән. Абыйсының медальләре аяк атлаган җайга шылтыр-шылтыр килә. Яшибез булай булса. Тик менә бу әдәм баласын изә торган Уфалладан гына кытыласы иде. Нәләт төшкән арба. Зарифуллиннар буынының бөтен яшьлеген изде ул. Ватарга иде моны. Абыйсы гимнастеркасын чиште, кайышын ычкындырды, фуражкасын тәгәрәтте дә чәчәкле үлән арасына сузылып ятты. Урман авызыннан аларның авылы күренеп тора иде. Морҗалардан сыйык кына төтен күтәрелә, халык кичке ашауга әзерләнә. Авыр. Бик авыр иде халыкка. Ипи юк, шикәр юк, чәй юк. Зарифуллин тезләрен кочаклап уйга чумып утырды. Абыйсы бик тәмле исле тәмәке төреп тартты. Тын урманда үләннәр өстеннән ярты метр гына биеклектә тәмле төтен пәрдәсе ясалды. Урман тып-тын иде. Яңадан хәтергә Нина килде. Бүген кич әйбәтләп хат язасы булыр. Кышкы каникулда язган хат белән генә эшне боза язды Зарифуллин. Нич уртымадыр авылны сагынып, салкын өенә кайткан иде. Крәп керде, ягып җылытты. 2 көн тоташ якты. Бәрәңгеләр пешереп кунарга күрше малаен чакырды да, ул изелеп йоклагач кына Нинага хат язды. Бу беренче тапкыр кызларга хат язу иде. Шайтан алгыры. Нинага әлбәттә хат барып җиткән. Конверттан ук танып, ул хатны кулына алган һәм шатланып ачкан. Ачса, конверт эченнән кызу-кызу гына аш кандала килеп чыккан. Нина әлбәттә хурланган, илап талган. Кандала халкын ашамыйча суыкта 7 ел яши ала дип сөйлиләр иде. Рас икән. Бу юлы инде карабрак конвертларга кирәк булыр. Бераздан алар кырыган карт кына бер тал янына туктадылар. Тал юан иде. Пышкаласы булган, диде Зарифуллин. Нигә балтаң үтмәсмени? Үтә дә, соң тавышы чыга. Чыксасын. Гайфи абый килеп чыгу бар. Бу бит стройматериал түгел. Хей, абый. Син белмисең әле монда гайфи законнарын. Ну, ерунда, диде солдат, балтаны кулына алып. Яле,
саперның агач йыкканын карап тор әле. Раз, два. Йомычкалар еракка очты. Балта тавышын урман 100 тапкырлап еракка яңгыратты. Зарифуллин куркынгалап арбаны рәтли торды. Гөрселдәп карт талауды. Җиргә килеп төшүгә 2-3 урыннан шартлап сынды, чәчәкләрне коры агач тузаны каплады. Йөк тияргә иң оста кеше Зарифуллин. Берәүләр алга бастырып тый, юл буе беләкләреңне суыра, үзәгеңә үтә. Икенче берәүләр артка бастыра, терсәкләреңне кайрып, арба җаныңны каһәрли. Йөкне бәйли белү үзе бер гыйлем. Юлга чыккач, буш бәйләгән йөк 40-ка төрләнә. Зарифуллинда алай булмый. Юан яркаларны аска бер рәт саласың, аннан өскәрәк агачның 3 буен турап саласың, араларына вак-төяк сынык ботаклар тутыра барасың. Иң өскә озын ботаклар. Алар белән күмеп куйгач, яркалар арттан да, алдан да күренми. Син ботак алып кайтучы гына. Әлбәттә, Гайфи чыкмаганда. Гайфи килеп чыкса, балтасы белән йөк башына төртеп карый. Кай вакытта ярканы кыскарак турыйсың, баш-башларына ботак-сатакны күбрәк тутырасың. Артык кызган вакыты булса, Гайфинең балтасы барып та җитми. Бу хәйләләрнең барсына да 41-нче ел өйрәтте. Яшәргә кирәк иде. Менә хәзер дә Зарифуллин юан тал яркаларын шулай ботаклары белән төреп тияде. Быргычлап бәйләде. Абыйсы якын тирәдән каен җиләкләре чүпләштергәләп иркенләп йөрде. Малай вакытта иң тәмле ризык нәрсә? Ак күмәшме? Прәннекме? Юк. 1000 тапкыр юк. Иң тәмле ризык кәрәзләнеп пешкән арыш ипие телеме өстенә бер кат кына итеп каен җиләге тезеп ашасаң. Ул ипине бер генә телем итеп җиләккә барганда әниең синең савытыңа сала. Ул ипинең исе җиләк җыйганда гел генә борыныңны кытыклап йөри. Дөньяда кискән ипи телеме кадәр исерткеч исле тагын нәрсә бар? Берәүләр урманга килеп кереп беренче җиләкләрне өзүгә ипи өстенә тезә башлыйлар. Зарифуллиннар алай итми иде. Башта савытыңны тутырасың, аннан ипи белән ашарга. Җиләк белән ипи сусата, ләкин урманда су күп. Сузылып ятасың да, тәгәрмәч эзендәге суны күлмәк итәге аркылы сөзеп эчәсең. Ә урманнан чыкканда җиләкнең сабаклысын һәм иң эреләрен әнигә. Башка авылларда ул гадәт бардырмы, әмма Зарифуллиннар авылында сүзсез, үгет-насихәтсез эшләнә торган бер йола бу. Иң эресе сабакта килеш әнигә. Әнисе булган кешеләрдә бу шулай. Зарифуллиннар исә кичкенәдән әнисез калдылар. Аларга сабаклы җиләк үзәргә туры килмәде. Хәзер ипи юк, ләкин балалар әмәлен тапканнар. Каен җиләген юкә яфрагына төреп ашасаң, нәкъ ипи белән ашаган кебек ди. Әмма өлкән Зарифуллин әле моны белми. Хәер, ул әле күп нәрсәне белми. Югыйсә йөк төяле бетүгә тәртә арасына керер дә авылга таба атлый башлар иде ул. Юк бит, алай эшләмәде. Йөк төяле беткәч, солдат чәчәкләр арасына сузылып ятты да тәмәке кабызды. Энекәше дә ятты. Аяз зәңгәр күкнең түбәсеннән каурый сыман вак-төяк болытлар акрын гына кояш батышына таба шуалар. Кая барасыз? Сез беләсезме, Зарифуллинның солдаттагы абыйсы кайтты бүген. Сез беләсезме, Зарифуллинның иске өендә иске шкаф тартмасында зәңгәр тышлы диплом ятканын. Сез беләсезме, менә шушы ике тәгәрмәчле арбаның шәхесне никадәр изгәнен. Сез беләсезме, Зарифуллиннар дигән ике егеткә иртәгә учак ягарлык утын кирәген, җир йөзендә туплар тавышы тынганын, беләсезме, крематорийларда учаклар сүнгәнен. Сез кая таба агасыз? Шушы бер егутын казан астына яккаларга, бер-ике тапкыр мунча ягарга җитсә, димәк арба тартып йөрү шушының белән тамам. Бу алга алып бара торган эш түгел. Шабата ясап сатып көн итү белән бер бу. Моның файдалы эш коэффициенты 0,1 кынадыр ачуым килмәгәй. Алай! Дип борын эченнән генә сузылган ниндидер үзәк өзгеч таныш тавышка Зарифуллин сискәнеп китте. Күтәрелеп караса,
күн сумка таккан, бил кайшына кечкенә балта кыстырган Гайфи арба тирәле әйләнеп йөри иде. Зарифуллинның йөрәге урыныннан купты. Комсомолга кергәннән бирле аның өстерлек алдында мондый утын белән тотылганы юк иде. Ул гел вак-төяк ботак кына ташый иде. Алай. Шуннан бүтән бер сүз дә әйтмәде. Солдат та яткан урыннан күтәрелде. Утырган көе әкрен генә тәмәке чорнады. Зарифуллин булай булыр дип өметләнгән иде. Менә аның абыйсы сикереп тора, кайшын буа, фуражкасын кия дә, Гайфи янына килә һәм елмаеп: "Ни хәл, Гайфетдин абый? Әйбәт кенә яшисеңме?" дип кулын бирә. Тегесе бераз эреләнә, ләкин кулын суза. "Яхшы, Бигыффанным, исән-сау кайттыңмы?" ди. Аннан утырып тарталар. Аннан бер кат дөнья хәлләрен сорашкач, Гайфи урыннан тора да: "Син ди, солдат кеше булай йөрү ярамас. Колхоздан ат алып кил иртәгә, тазарак утын төяп кайтырсың" ди. Зарифуллин ике ирнең шулай сөйләшүен тыңлап рәхәт чигә. Рәхәт чигәсе иде. Алай. Шуннан бүтән бер сүз дә юк. Ник дәшми бу абыйсы да? Булай булмый бит инде. Ниһаять абыйсы урыннан торды. Гайфи һаман йөк тирәсендә бөтерелә иде. Ул әле балтасы белән йөкнең алдына, артына төрткәләп карый. Әле киселгән агачның төбен бер әйләнеп чыга. Аңа балта белән бәреп карый. Аягы белән төпкә тибеп карый. Ник алай итә инде? Зарифуллин узган елдан калган чергән яфраклар белән каплап, урман балчыгы белән буяп куйган иде ул төпне. Солдат чыннан да гимнастеркасын рәтләде, фуражкасын киде. Кыймылдаган сайын аның күкрәгендәге орден-медальләр шыңгыр-шыңгыр килә иде. Ләкин кул сузып Гайфигә таба бармады ул. Сүзсезлек тагын берничә секунд дәвам итте. Бу бил алышыр алдыннан ике көрәшченең мәйдан уртасында кинәт кенә тынып калу кебек иде. Зарифуллинның йөрәге дөп-дөп килде. Училищеда кайбер кышкы кичләрдә ут бирү өчен дизель кабзалар иде. Ул да шулай төнге 11-гә кадәр дөпелдәп утыра иде. Нәрсә, шамыйм әллә? Солдат моны чак-чак кешәнеп әйтте. Гайфи шуны гына көткән икән, нечкә елак тавышы белән ул көйләп сүгенә башлады. "Хей, фәлән итим. Шулай дигән буласың тагын." Ул ачудан булып бер тын ала. "Шамыймы дигән була бит, фәлән итим канымны катырып." Тагын бер тапкыр тын алгач, ул кукрайып кычкыра ук башлады. "Синең үзеңә дә шамый ул, беләсең килсә, аңладыңмы? Синең үзеңә дә шамый ул. Шамыйм әллә дигән була бит канымны катырып." Солдат иелеп арба тәртәсен күтәрде. Бу аның үз гомерендә беренче тапкыр уфалла тәртәсен тотуы иде. "Ярар, шамаса, безгә пока ошый әле ул. Әйдә, Никәш." Зарифуллин бераз шикләнеп арба тәртәсенә килеп тотынды. Гайфине ул яхшы белә иде. Алай гына ычкындырмас ул. Гайфи арба каршына килеп басты. "Менә бик әйбәтләп кенә йөгеңне кордонга чыгарып бушатасың әле." Солдатның кашлары җимерелеп китте. "Син Гайфи агай шаярып сөйләшергә өйрәнгәнсең икән, без тегендә вакытта." "Юк, энем, бер дә шаярмыйм. Бик әйбәтләп кенә тәртәңне әнә тегеләй бор әле." Ул балта сабы белән урман эченә таба күрсәтте. "Син ахрысы кем белән сөйләшкәнеңне онытасың. Син бәлки менә бу малай белән сөйләшәм дип саташасыңдыр." Солдат энесенә төртеп күрсәтте. Малай дигәнгә бераз гарләнеп, Зарифуллин башын читкә борды. Борнын тартып куйды. "Юк, энем, бер дә саташмыйм. Медаль тагып кайттым дигәч тә, син уйлама, дәүләт урманын урларга рөхсәт итәрләр дип." Гайфинең тавышы ныгый башлады. "Бармы синең рөхсәт язуың? Ни хакым бар синең дәүләт фондына балта тотып килеп керергә? Лесхоздан алган билетың бармы синең? Что менә бу фарталдан 30 сантиметрлы агачны кисәргә дигән, бармы дим синең билетың, а?" Солдатның яңа китләренә ямсыз сеңерләр чыкты.
Тукталы Гайфи агай, син бултыйсың бит. Без кырып калтырап утырган бер тал кистек. Әнә күрәсең ише тулы кызыл тузан. Гел сыерчы кыясы гына ясарлык. Дәүләткә нәрсәгә ул? Урманны чистарту түгелмесең бу? Корт үрчетеп ята торган бер оя бит бу. Балта белән дәүләт фондына керергә синең ни хакың бар? Син беләсеңме, менә шушы кулларым белән мин күпме таза агач кистем. Днепр аркылы күпер салган кеше мин. 4 ел буена мин күтәргән нарат бүрәнәләрне, мин салган күперләрне беләсеңме син? Монда ниндидер бер черек тал турында сүз куертасың. Маршал Рокоссовскийга бүрәнәдән блиндаж салдык без. Балта тотып хөкүмәт байлаган таларга сиңа кем хокук бирде? Солдат арба тәртәсен ташлады, чәчрәп Гайфинең каршына басты. Кит дим юл өстеннән. Кит, ашуымны чыгарма, кит яхшы чагында. Ул кызу-кызу атлап йөк янына килде. Синең кебек подоноклар белән авыз чайкап торыр өчен кан койдымы мин, ә? Шуның өчен фашистларны җиңдемме мин? Зарифуллин калтыранып абыйсына барып ябышты. Абый, кирәкми, булмый инде. Нәрсә булмый? Зарифуллин җавап бирә алмады. Аның тамагына нәрсәдер бүялде. Иреннәренә кайнар тузлы тамчылар тәгәрәде. Ләкин Гайфи үзен тыныч тотты. Мин энем синең погоннарыңнан курыкмыйм. Мин дәүләт милкен саклыйм. Синең йөгеңне кордонга чыгарып бушаттырам. Әгәр каршы килсәң, хәзер үк акты язам да эшне прокуратурага тапшырам. Прокуратурага килеп кергәч, бу малайны да карарлар анда. Дәүләт урманын урлаган кеше балалар укыта алырмы, юкмы? Зарифуллин чәчрәп китте. Менә нинди мәкерле икән бу Гайфи. Гайфи алга табарак узды да, юл кырыена аяк бөкләп утырды. Тәмәке кабызды. Солдат белән инесе йөк янында икәүдән икәү калдылар. Зарифуллин авылга күз салды. Батып бара торган кояшның алтын нурлары астында, авылда ямшәйгән, тузган, салам түбәле карылтылар арасында ап-пак түбәле ике йорт ялтырап тора иде. Булар Гайфи һәм агач астында жан биргән атасы картның йортлары иде. Барыбер утынны алып кайтабыз. Тик кулны пычратасы килми, диде абыйсы тыныч тавыш белән. Зарифуллин борынын тартты. Абый, ни, маташмыйк. Син нәрсәле шүрләдеңме? Юк, шүрләмәдем, абый. Ни, ул хаклы бит. Ничек хаклы? Бу исәпкә кергән строй материал түгел бит. Утынлыкта түгел бит әле ул. Шунна буйласаң. Анысы шулай аның, ну бит ул нәрсә ди? Рөхсәтсез дәүләт урманына балта тотып кергән ни хакыгыз бар ди бит ул. Ул бит үзенә калганда хаклы. Солдат сүгенеп алды. Әтеге син сөйләгәннәр ничек? Анда да ул хаклымы? Өр-яңадан 2 йорт салып куярга. Син курыкма, аның алары да документ белән эшләнгәндер. Әничә солдат семьясы документ белән өй салдысың? Салмады анысы берәү дә. Ну, ул хаклы. Инде мин 1-нче Украин фронтының сержанты, 3-нче дәрәҗә дан орден алган, батырлык өчен медале белән, тагын 4 медаль белән бүләкләнгән сержант Зарифуллин арба тартып кордонга утын чыгарыйммы? Зарифуллин авыр сулады. Чыгарыйк, абый. Нигә? Бу бик кабахәт кеше. Аннан формально ул хаклы. Соң мин дөньяның иң кабахәтләрен автомат белән турап кайткан кеше. Андыйларны турап була ул, абый. Ә буларын автомат белән турап булмый. Булар актык көннәре җиткәнне сизеп шулай кыланалар. Хәзер ирләр кайта башлады. Буларның кыйма кымга терәлә. Әнә шуңа күрә бер үзлексез дәүләт фонды дип сөйли ул. Ну, кытканнар икән үзеңне дә. Синең кордонга чыгарабызмы? Чыгыйк, абый. Кичке караңгыда буш арбаны тартып, алар, абыйлы әнеле Зарифуллиннар, урман юлыннан авылга кайттылар. Арба тәртәсен икесе дә сыңар кул белән тоттылар да,
иңгә-иңне бәргәли, кырыйларында чикерткәләр сайрап утырган ширамлы юлдан атладылар. Ай калыккан, чык төшкән гүзәл бер төн иде. Бу минутта Зарифуллиннардан да бәхетле кеше дөньяда юк сыман иде. Юк, без ике егет бирешмәбез, яшәрбез. Чөнки без 41-нче ел балалары. Без сугыш чоры мәктәбен узган, шуннан чиста күңел белән чыккан егетләр. Без бу дөньяда пак күңелле, гадел хезмәт белән яшәрбез. Ни бәхет! Сугыштан исән-сау абый кайтты. Телеграф шыбыклары сызгыралар. Гомер дигәнең иң бәрәкәтсез нәрсә. Менә аннан соң инде 20 ел вакыт үткән. Гыйззәтуллин белән Зарифуллин ничә елдан бирле урта мәктәптә рус теле укыталар. Һәр кеше дә инде Аркадий Павловичка әйләнгән. Район үзәгендә мәктәп директоры икән. Әлтәфи генә ничектер укытучылык эшен ташлаган. Ул хәзер райпотребсоюз председателе. Машинаның ишеген ачам да, моннан күп еллар элек китап күтәреп атлаган сукмакка аяк басам. Элек училище торган урында машиналар паркы корганнар. Көзнең кыска көне моңсу гына кичкә ауша. Сыек пычрак белән капланган таш юл тасмадай сузылып түбәнгә төшеп китә. Түбәндәге рус авылында тынлык, юл буендагы телеграф баганалары карасу боз белән капланганнар. Җир өстенә тын гына кич килә. Таш юл буендагы әби патша утырткан дип, без ышанып сөйләгән каеннарның корыган төпләре карачкыдай бозланып торалар. Кар катыш ала тиле җир җәйрәп ята. Элек кибәннәр утырган горизонтта яшь наратлар тезелеп киткән. Тынлык. Тынлык. Кырлар инде буш калган. Аппак шифер түбәле фермалар өстеннән җылы пар күтәрелә. Төз лапас асларында тип-тигез итеп өелгән утын әрдәнәләре, лапас эченнән коры пешәннең хуш исе аңкып тора. Кырыс кына төньяк җил исеп китә, түбәндәге рус авылында дыңк-дыңк итеп нәрсәдер кагалар. Мин баш киемемне салам һәм урманга таба барам. Шул секундта урман буеннан искән җилгә: "О ветер ветрила, зачем ты так сильно веешь?" дип дәшәсем килә. Бызланып каткан карачкыл баганаларга, әби патша каеннарына дәшеп сорыйсым килә: "Безнең балачакны сез хәтерлисезме? Безнең эзләрне саклаган берәр истәлек бармы? Шал тарих, синең битләреңдә безнең эзләр бармы?" Менә шушы каеннарга, шушы баганаларга карый-карый без монда белем алдык. Безнең туң миләребез менә шушы урында кыймылдый башлады. Менә шушы урында без үзебез җиккән үгезләрдән тыш дөньяда Татьянаның мәхәббәте булганлыгын белдек. Беллага гашыйк булдык. Левинсон белән Метелицага сокландык. Мин караңгы урман сукмагыннан таш юлга килеп чыгам. Лес распахнулся перед ними совсем неожиданно. Минем колагымда әнә шул тавыш яңгырый. Ул тавыш каяндыр җир астыннан чыккан кебек. Караңгы төшә, телеграф баганалары сызгыралар. Буранмы, яңгырмы булыр, әллә аязгамы? Күңелдә буран да, яңгыр да. Мәрхәмәтле җир. Нигәдер мин синең шундый томанлы, буранлы, яңгырлы көннәреңне яратам. Син ул вакытта миңа ышанычлырак тоеласың.
Эссе коры көннәреңдә аяк асты ярылган өермәле коры җәй минем исемә төшә. Андый көннәрдә Ташлытауның аракы сатучы спекулянтлары, чебен җыелган сыра мичкәләре, галстук таккан чабатылы малайлары искә төшә. Телеграф чыбыклары сызгыра. Машина тасма булып җәелгән юш юлдан караңгылыкка таба чаба. Сау бул минем тормышка аяк баскан, күзем ачыла башлаган җирем. Машина фарылары бозлы баганаларны ялыйлар. Чабасы. Чабасы килә машинадан төшеп, күкрәкне ачып, дымлы салкын киштә караңгылыкны ярып, пычрак йөреп алга барасы килә. Барырга да, сызгырып утырган яфраксыз агачлар арасындагы җылы йортка кереп, өлкән яшьтәге озын чәчле укытучы каршына басарга һәм «Давай закурим» дип елмаерга иде. Авыр кырыс юллар үтелгән. Ничек үтә алганбыз, аңа каян көч килгән? Әйе, хәтерлим. Ливинсон ни өчен алга барган? Отряды тармар килгәч тә өметен җуймаган. Урман караңгылыгыннан чыккач, ул алдында якты дөнья күргән. Кешеләрне күргән. Илаудан туктаган. Нужно было жить и исполнять свои обязанности. Шулай. Безгә дә яшәргә һәм үз бурычыңны үтәргә кирәк иде. Әйе, яшәргә кирәк иде. Ах, син җил. Син һич тә агачларны селкетмисең. Син бары тик телеграф чыбыкларына гына кагыласың да шомлы итеп сызгырасың. Аязга булса да, яңгырга булса да сызгырасың. Син миңа яшьлегемне сөйлисең. Әлеге һәм башка аудиокитапларны tatkniga.ru сайтында бушлай тыңлый һәм йөкләп ала аласыз. Аудиокитапларны коммерция максатларында куллану тыела. Татарстан китап нәшрияты 2019 ел.